Нәби Дәүли. Яшәү белән үлем арасында. Укый Ирек Хафизов. Бүйік ватан сугышы елларында фашизм тоткынлыгында хәлак булган дусларым истәлегенә багышлыйм. Автор. Мин хәбәрсез югалган идем. 1941 елның җәе иде. Тыныч иртә иде. Балалар әле матур төшләр күреп йоклыйлар. Кинәт офык чигендә ниндидер алсу, кан төсле яктылык күренде. Аннан соң җирне калтыратып, гөрелдәгән тавыш яңгырап китте. Шушы тыныч иртәдә безнең җир өстендә фашист бомбасының беренче кат шартлавы иде бу. Сугыш башланды. Шик баганаларын аударып, дошман безнең туган җиребезгә аяк басты. Ил кузгалды, халык күтәрелде. Ватан үзенең улларын һәм кызларын көрәш сафларына чакырды. Сугышның икенче көнендә үк миңа да военкоматтан повестка килде. Инде кичке якта безнең эшелон юлга чыкты. Вокзалда меңләгән куллар яулык булгый-булгый безне озатып калды. Без фронтка киттек. Мин сугышта гади солдат идем. Алдан ук әйтеп куям, ул вакыттагы сугыш стратегиясын тикшерергә яки тәнкыйтьләргә җыенмыйм. Бу минем хәлдән килерлек эш түгел. Ләкин мин шунысын ачык белә идем. Бу сугыш безгә көчләп тагылды. Без үз җиребезне дошманнан сакларга, туган халкыбызның азатлыгын якларга гадел сугышка чыктык. Без теләмәсәк тә үтерергә тиешле булдык. Югыйсә безнең үзебезне үтерәчәкләр иде. Куллыкка төшкән илдә безгә нәрсә кала иде соң? Хурлыклы газап та сыкрау. Совет солдаты үзенең кечкенә генә окобында менә шулай зур уй йөртте. Үзенең соңгы минутына кадәр туган илгә тугрылыклы булып калды. Сугыш башланганда көчләр тигез түгел иде. Моннан бер генә ел элек Россия белән Германия арасында төзелгән килешү пактын Гитлер сугышка әзерләнү өчен генә файдаланган. Дөресрәге, Палач шул пакт пәрдәсе артына качып, балта кайраган. Сугышның шулай мәкерле юл белән башлануын беркем дә көтмәгән иде билгеле. Шул сәбәпле сугышның беренче елы Россия тарихында әле күрелмәгән авырлыклар аша барды. Шул көннәрдән мин меңләгән иптәшләрем белән Белоруссия кырларында дошман чолганышында калдым. Ләкин бу җиңелү түгел. Сугышның бер моменты яки вакытлы бер хәле генә иде. Сугышта йөргән кеше моны яхшы белә. Сугыш һәр көнне яңа эз белән бара. Бүген солдатка котылгысыз булып күренгән хәл иртәгә бөтенләй киресенчә булуы мөмкин. Безгә шунсы билгеле иде. Дошман безне чолгап алган, чигенү юлларын бикләгән. Тик бу әле бар да бетте дигән сүз түгел. Чөнки без үз җиребездә аяк басып торабыз. Тирә-ягыбызда үз авылларыбыз, үз халкыбыз яши иде. Билгеле, сугыш корбансыз булмый. Аны солдат сугышка китәргә повестка калган көнне үк исенә төшерә. Ләкин әсир булырмын дип мин уйлый да алмый идем. Киресенчә, дошман безнең җиребездә үзе әсир калган кебек тоела иде миңа. Чыннан да, әле сугышның беренче айлары гына. Безнең армия үзенең көчен җәеп җибәргә өлгермәгән. Безне чолганыштан коткарулары мөмкин кебек иде. Дошман армиясе әле үзе чолганышта калмагай дигән фикер безнең күңелләрдә озак яшәде. Сугыш тарихында шундый хәлләр дә булгалаган. Безнең өмет киселмәгән. Үзебезнең армияга кушылу ышанычы безне юата һәм безгә көч бирә иде. Без чолганышта күбәү идек. Минем кайбер окопташларым әле ул вакытта ук илгә кайта алганнардыр. Яңадан үзебезнең армия белән
сугыш юлынан Берлинга кадәр барып җиткәннәрдер. Ләкин мин башка язмыш белән очраштым. Мин дошман кулына эләктем һәм шул көннән алып бик озак вакытка хәбәрсез югалып калган идем. Бу сүзләрне язарга түгел, әйтергә дә авыр. Нишлисең? Бу турда сөйләмәскә мөмкинме соң? Шунсыз мин тыныч кына яши алмам. Тыныч кына үлә дә алмам. Яшь кеше. Син минем яшемә җиткәндә, мин инде җирдә булмам. Бу котылгысыз аерылу алдыннан мин сиңа кечкенә генә хат язып калдырам. Син әле мәктәптә укыган көннәрдә үк җирнең тарихы белән, халыкларның тормыш юллары белән танышырсың. Синең күз алдыңнан бик еракта калган гасырлар узып китәрләр. Нинди генә исемнәрне күрмәссең син ул тарих битләрендә. Нинди генә хәлләрне очратмассың син ул чорларда. Ниһаять, син шулай тарих битләрен берәмләп ача-ача безнең гасырга, без яшәгән чорга килеп җитәрсең. Һәм син анда фашист дигән сүзне күрерсең. Кем иде соң ул фашист? Мин сиңа шул турыда сөйләргә телим. Беренче кисәк. Ул көннәрдә. Хәтеремдә. Ул көн болытлы иде. Аз гына яңгыр сибәләп тора. Тирә-якта Белоруссия кыры. Урылмаган игеннәрнең башлары түбән иелгән. Алар шулай моңланып, җирнең кайгылы зарын тыңлап торалар кебек. Юл буенда һәм кырда янган машиналар, танклар аунап ята. Арыш кыры арасыннан зенитка күпшәләре күренеп кала. Күз күреме җитә алган һәр җирдә окоплар, базлар һәм балчык өемнәре зур-зур каберләргә охшап торалар. Урамнар өстендә төтен болытлар асылынган. Янып каралган агачлар күңелгә авыр моң салалар. Моннан ничә генә көн сугыш узган. Кая гына карасаң да, үлгән иптәшләрнең гәүдәләре ята. Алар күккә карап, гүя кемнедер көтәләр. Алар өстендә инде каргалар йөрү оча. Еракта туплар гөрселдәү ишетелә. Кургаш төсле авыр соры болытлар эчендә яшен ялтырап китә. Һавада самолетлар гөрләү яңгырый. Сугыш үзенең юлын дәвам итә. Сугыш җирдәге бар тереклекне ут белән кырып бара. Артыннан көл генә кала. Без ике яклап юл читеннән барабыз. Юлда немец танклары, солдатлар төялгән машиналар уза. Танкларның күбесенә немец солдатлары сырышкан. Алар шат. Безнең өстебезгә тәмәке төпчекләре атып китәләр. Кайберләре карбыз кабыклары ыргыта. Үзләре ниндидер хайван тавышы чыгарып көлешәләр. Русский, капут, капут дип акыралар. Менә бик түбәннән генә самолет очып үтә. Колоннаны буйдан буйга күзәтеп уза. Түбәннән аңа немец солдатлары нәрсәдер кычкыралар, кул булгыйлар. Минем янәшәдә баручы бер иптәш, безнең өстә очарга кыюлык кирәкми, син әнә тегендә фронтка бар, канатыңны өтеп җибәрерләр иде синең ди. Юк шул, этмиләр. Өтсәләр биредә кирлеп очып та йөрмәс иде ул. Күрәсең, алар көчле әле, ди икенче иптәш. Сүз шуннан артыкка сузылмый. Кем көчле дә, кем көчсез. Хәзер каян беләсең? Хәзер бу турыда сөйләшүнең нигә кирәге бар? Без инде сирләр. Безне каядыр алып баралар. Колоннаның як-ягыннан немец солдатлары безгә мылтыкларын төбәгәннәр. Күбебезнең аягыннан итекләре салдырылган, ременнәр алынган.
тик кайберәүләрдә генә противогаз сумкалары калган. Күбебез яланбаш. Барыбызны да сакал баскан. Читтән караганда без бик карт булып күренәбездер мөгаен. Ләкин безнең иң картыбыз да 30дан узмагандыр. Ә күбебезгә 22-25 яшь. Безне бик кызыкуалар. Әледән-әле шнель дигән тавышлар ишетелеп тора. Яралылар хәлләре бетеп һаман артка кала баралар. Ахырдан тәмам көчсезләнеп, юлда егылалар. Кинәт мылтык тавышы ишетелеп китә. Юл читендә безнең дус җирне кочаклап күзләрен йома. Колонна алга узган сайын юлда ятып калган солдат гәүдәләре күбәя бара. Кайберәүләр кинәт кенә сикереп арыш кырына ташланалар. Ләкин фашист пулесы аларны шунда ук куып җитә. Иреккә омтылган йөрәк тибүеннән туктый. Арыш арасында тагын бер гәүдә аунап кала. Ә колонна өстендә «Шнель, русский шнель» дигән сүз һаман яңгырап тора. Ул сүзләрне ишеткән сайын йөрәкнең кайсыдыр җиренә яра салына кебек. Менә алда кечкенә генә авыл күренде. Дөресрәге, кайчандыр авыл булганда, хәзер инде нигезе генә калган утырып. Янып күмергә әйләнгән өйләр урынында кабер ташлары кебек тырпаеп шәрәмичләр утыра. Авылда җан әсәре дә күренми. Колонна килеп җитәрәк, каяндыр шунда җимерекләр арасыннан бер әби белән бер кечкенә генә кыз килеп чыкты. Әбинең кулында чиләк, ә кыз кружка тоткан иде. Алар безгә су алып чыккан булганнар. Яннан атлаган немец солдаты йөгереп барды да әбинең чиләген тибеп аударды. Кызның кулыннан кружканы алып, аяк астына салып таптады. «Русский век!» дип кычкыра-кычкыра әбине дә, кызны да куарга тотынды. Әби тиз генә китмәде. Яулыгының чите белән күзләрен сөртә-сөртә, «Улларым, балакайларым, бер Ходай гына сезне коткарсын иде» диде. Бу карт ананың сүзләре әле дә минем исемдә. Бүген дә аның кайгылы йөзе күз алдымда тора. Рус анасы безгә үзенең иң соңгы ярдәмен күрсәтергә теләде. Бәлки икенче көнне ул үз өенең кисәүләре өстенә ятып үлгәндер. Аның туфрагы каршында мин бүген башымны ем. Кайда син, нәни кыз? Мин сине әгәр бүген очратсам, инде танымам. Шулай да мин сине оныта алмыйм. Әгәр исән булсаң, бәхетле яшә аппагым. Синең нәни кулларыңнан без су эчә алмадык. Ләкин без бу авыр минутларда сезне күргәч, күпме шатлык кичердек. Без туган илдә онытылмаган идек. Авылны узып киттек. Алда Днепр елгасы. Аның аргы ягында шәһәр күренә. Йортлар өстендә төтен болыты. Шәһәр читендә ниндидер баклар яна. Кинәт-кинәт шартлаулар ишетелә. Шәһәр ерак әле. Дары катыш көйгән ис тамак төбенә утыра. Шәһәргә керер алдыннан безне туктаттылар. Озак та үтмәде, кара брезент белән япкан зур-зур машиналар күренде. Алар безнең янга килеп туктадылар. «Җәяү алып барга куркалар», диде янымдагы бер иптәшем. Чыннан да шулай. Чөнки шәһәр эченә кергәч, һич шиксез безгә качарга мөмкинлек ачыла иде. «Немецның башына тай типмәгән, белә шайтан», диде кемдер. Белмәскә, шуңа күрә фашист ич ул. Безне машиналарга утырттылар. Машиналар кузгалды. Бираздан җимерелеп, актарылып беткән урамнар буйлап бара-бара кызгылт таштан салынган бина янына килеп туктадык. Бу Орша төрмәсе иде. Сугыш көннәрендә аның тәрәзәләре кыелган, стеналары ишелгән. Немецлар йорт тирәсен тимер чыбыклар белән уратып алганнар. Капка төбенә 2 башня куелган. Анда прожекторлар асылган. Капка ачык. Капкадан эчке якка таба 3 пулемет көпшәсе төбәлгән. Башларына тимер каска кигән немецлар шул пулеметлар тирәсендә кайнашалар. Ә капкадан әсирләр төялгән машиналар узып тора. Бу немецлар тарафыннан Россия җирендә ясалган беренче лагерьларның берсе иде. Безне шунда алып килделәр.
Гомеремдә дә уйламаган тоткынлы көннәрем менә шушы лагерьдә башланды. Йөзгә йөз очрашу. Без бер бүлмәдә 30лап солдат идек. Әле бер-беребезнең исемнәрен дә белмибез. Төрлебез төрле частьлардан. Биредә разведчиклар да, артиллеристлар да һәм пехотачлар да бар. Авыр язмыш безне бик тиз берләштерде. Без тиз арада бер-беребез белән танышып өлгердек. Бер-берем белән ачыктан-ачык сөйләшү мондый вакытта бик кирәк. Без дошман кулында. Һәм безне бәлки иртәгә әллә нинди язмыш көтәдер. Мондый көннәрдә яныңдагы иптәшеңнең кем булуын белергә теләвең аңлаешлы хәл. Барысы да әйтелде. Тик бер генә нәрсә турында сер ачылмый калды. Ул да булса, кемнең коммунист яки комсомолец булуы. Бу хакта беркем дә сорашмады. Һәркемнең бары тик үз йөрәгендә генә сакланырга тиешле сер иде бу. Әле алда газаплы сынаулар аша үтәсе бар. Ансы көн кебек ачык. Мондый чакта кешенең андый серләрен башкаларның белми торуы хәерлерәктер. Барыннан да элек милләтебез нинди булуга карамастан, немецлар каршында без рус солдатлары идек. Бу авыр көннәрдә шул уртак исем безнең дуслыгыбызны тагын да ныгытты. Минем белән янәшә сары чәчле яшь кенә солдат утыра. Бер кулын бинт белән бәйләп баскан. Кан гимнастерка җиңе аша саркып чыккан. Ярасыннан яман ис килә. Кәефе начар. Бөтенләй сөйләшми. Ара-тирә авырсызланып куя. Йөзен җыера. Янып кигән иреннәрен теле белән ялап ала. Хәлегез авыр ахры, дидем мин аңа. Җиңел түгел, диде ул, елмаерга тырышып. Ярагы зурмы? Кул башын осколка китеп алды. Нәләт төшкере, диде күршем йөзен җыерып. Без танышып киттек. Бу солдат минем якташым булып чыкты. Ул сугышка кадәр Юдин станциясында депода эшләгән. Мин дә аңа Казаннан икәнлегемне әйттем. Бу хәбәр аның йөзен ачып җибәрде. Мин дә сөендем. Чөнки мондый вакытта якташыңны очрату әйтеп бетермәслек бәхет ул. Иптәшемнең исеме Миша иде. Ә синең исемең ничек, дип сорады ул. Нәбиулла. Димәк, татар. Башта ук шулай уйлаган идем. Якташларны таныйм мин. Миша авыз эченнән генә минем исемемне әйтеп карады. Авыр исем. Тиз онытыла. Мин сине Николай дип йөртермен. Нигә Николай? Нигә Павел түгел? Юк, Павел ярамый. Чөнки синең исемең Н-га башлана. Димәк, Николай була. Шул көннән алып мин башка иптәшләрем эчендә Николай булып калдым. Тәмәке тартасыңмы, диде Миша. Бик тартасы иде дә. Юк, бетте. Ә мин тартмыйм. Шулай да тәмәкем бар. Мин бүтән вакытта үз портсиемне иптәшемә бирә торган идем. Ә ул үлде, дидем мин. Әйе, үлде. Үтерделәр. Шәп дус иде. Миша бераз тынып торды. Аннары, менә, уң кесәмнән ал, үзеңә дә тор. Миңа да төреп бирерсең, диде. Йөрәк яна. Бәлки бераз файдасы булыр. Без тәмәке төреп тартып җибәрдек. Тиз арада Мишаның тәмәкесе кулдан кулга йөреп китте. Тәмәке ничектер кешеләрне җанландырып җибәрде.
Кайсыдыр көләкле анекдот та сөйли башлады. Тәмәке төтөненә өйрәнмәгән Миша бер суыру белән була-була ютәлләргә тотынды. Маңгайындагы кан тамырлары бүртеп чыкты. Йөзе кызарды, күзләрендә яшь тамчылары күренде. Шуңа карамастан ул тәмәкене тагын берничә мәртәбә суырып, эченә алды да, башын противогаз сумкасына куеп, йөзен кулы белән каплады. Бираздан ютәле басылды. Һәм Миша сабый бала кебек эреп йокыга китте. Кич булып килә иде инде. Булай да караңгы төрмә бүлмәсе тагын да караңгылана төште. Тәрәзәләр ватылып беткән. Немец тараларны шәнечкеле тимер чыбык белән челтәрләп куйганнар. Тәрәзәләрдән ишек алды һәм лагерь капкасы күренеп тора. Лагерьга әледән-әле машиналар килә. Тоткыннарның саны һаман арта бара. Алар инде бүлмәләргә сыймыйлар. Тышта, ачык һавада төркем-төркем булып җыелышып торалар. Яралылар стена буена сыенып, ыңгырашып яталар. Кемнәрдер: "Кем Мәскәүдән? Кем Туладан? Кем Харьковтан?" дип кычкыра. Алар шулай үзләренең якташларын, дусларын эзлиләр. Һәм шунда ук: "Мин Мәскәүдән, мин Туладан" дигән тавышлар ишетелә. Бу тавышлар караңгы төндә адашкан кешеләрне хәтерләтә. Куркыныч та, кызганыч та булып китә. Капка башында прожектор утлары кабына. Аларның нурлары ак елан кебек ишек алдына, бина стеналарына кинәт кенә сузылалар да яңадан ояларына, тимер тартмаларына кереп югалалар. Яңа гына сугыш кырыннан тотып китерелгән кеше үзен ниндидер авыр төш күргән кебек хис итә. Аң бер нәрсәгә дә җавап бирми. Күзләр зур булып ачылган. Ләкин алар бер нәрсәне дә күрмиләр кебек. Вакыт уза. Һәм вакыт узган саен бу тоткынлыкның авыр кайгысы кешене баса бара. Әсир солдат әкренләп газаплы уйларга чума. Ул шитлеккә ябылган кош сыман башта бу хәлгә килешә алмыйча арлы-бирле сугыла. Кая барса да аны шәнечкеле тимер чыбык ураган. Йөзенә салкын тимер көпшәләр карап тора. Әсир солдат кая гына карамасын, башына мөгезле каска кигән сакчылар күрә һәм көче бетеп тынып кала. Тик шунда гына ул үзенең авыр хәлен аңлый һәм ирекне өзелеп сагына башлый. Миша һаман йоклый әле. Мин аның янында утырам. Башыннан нинди генә уйлар узмый. Инде нишләргә? Кинәт һавада самолет очкан тавыш ишетелә. Кемнеке? Барыбыз да тынып тыңлыйбыз. Безнеке ди берәү. Немецларга бүләк китергән. Кайдадыр бомба шартлаган тавыш ишетелә. Шушы бер шартлауда күңелдә ниндидер ышаныч уята. Фронт якын бит әле. Эх, ди берәү. Иртә белән безнекеләр Оршыга бәреп кирсәләр, булыр иде кызык. Бездә әллә самолетлар юкмы ди икенче иптәшебез. Тотты да төшерде десант, шуннан эше бетә фрисның капут. Безнекеләр белән ни шути? Күңелдә өмет чаткысы кабынып куя. Шул сүзләргә чын йөрәктән ышанасы килә. Бер генә минутка булса да уйлар яктырып китә. Төн һаман караңгылана бара. Ишек алдында кемнәрдер учак кабызырга маташалар. Шырпы яктысы күренү белән капка янындагы пулемет тырылдап куя. Шунда кемдер кычкырып егыла. Һәм тавыш тынып кала. Кемдер рус телен ватасындыра. Ут яндырырга ярамый дип җикеренә. Сакчылар мылтык затворларын шалтыратып куялар. Прожектор уты тагын сузылып ала һәм сүнә. Безнең бүлмәдә тынлык. Әсирләр икешәр, өчәр булып бер-берсенә йылышып ятканнар. Тик берәү дә йокламый. Һәр кемнең башында ни эшләргә дигән уй кайный. Мин Миша янында ятам. Минем дә Миша кебек йокыга таласым килә. Юк, булмый. Тагын торып утырам. Уйлыйм. Ни эшләргә? Качарга кирәк. Качарга. Ничек качарга соң? Уйлыйм, тагын уйлыйм. Мин үземә үзем җавап таба алмыйм. Чигә тамырларым авырта, тешләр кысыла. Шушы караңгы бүлмәдә мин үземне төпсез кыйга төшеп барган кебек сизәм.
Мин әле моннан берничә сәгать элек ирек турында үзем генә уйларга һәм үзем генә теләгәнчә юлын табарга хаклы идем. Ә хәзер минем иптәшем, якташым бар. Ул яралы. Качарга мөмкин булса да, яралы иптәшемне ташлап китәргә ярыймы соң? Кинәт тышта гөрелдәп машина килеп туктады. Немецлар сөйләшә-сөйләшә йортка керделәр. Безнең ишек төбенә таба адымнар якынлаша. Менә ишек ачылды. Бүлмәдә кесә фонарының яктысы йөри башлады. Яктылык кайбер солдатларның йөзләренә озак тукталып торды. Немецлар керү белән бүлмәгә ислама исе таралды. Соңрак без спирт исен дә сизә башладык. Димәк, алар салганнар иде. Караңгыда без аларның йөзләрен күрмәсәк тә, керүчеләрнең офицер булуларына шигебез калмады. Бу төн уртасында нишләп йөриләр алар? Бүлмәдә тынлык. Офицер кесә фонары яктысын бер солдаттан икенче солдат йөзенә йөртеп уза. Кемнедер эзлиләр. Кинәт бүлмәдә шул авыр тынлыкта офицерның тавышы ишетелде. Гадәттә, тавышның төсе юк диләр. Ләкин ни өчендер бу вакытта миңа немец офицерының тавышы зәңгәрле яшелле төстә булып тоелды. Офицер немец телендә нәрсәдер әйтте. Без бары коммунист дигән сүзне генә аңладык. Офицер белән янәшә торган русча. Биредә коммунистлар бармы дип сорады. Әлбәттә, мин үзем дә комсомолец булуым белән коммунист булган кешегә якын идем. Дошманның соравы миңа да кагыла. Юк, миңа гына түгел, бу безнең барыбызга да кагылышлы сорау. Чөнки без совет солдатлары, коммунизмны яклаучылар. Без барыбыз да аягүрә турып бастык. Бу коралсызланган солдатларның иңгә иң куеп, терсәкне терсәккә терәп, дошманга каршы чыгу иде. Офицер җавап көтте. Без эндәшмәдек. Я әйтегез, диде ул. Кем биредә коммунист? Кем комиссар? Бүлмә һаман тып-тын торды. Димәк, барыгыз да коммунистлар, диде немец ачулы тавыш белән. Ярый, бик яхшы. Ләкин белегез, барыбер әйтерсез. Бүген түгел икән иртәгә, иртәгә түгел икән аннан ары. Безнең вакыт бар. Без көтә алабыз, диде дә офицер, иптәшенә нәрсәдер сөйли-сөйли бүлмәдән чыкты. Ишек ябылды. Шалтыр-шолтыр иткән тавышлар ишетелеп калды. Менә булар инде чын фашистлар, диде кемдер бер почмактан. Бу сүз караңгы бүлмәдә коточкыч булып яңгырады. Ниндидер бер очлы нәрсә күзләрне чәнчеп киткәндәй булды. Ул сүз йөрәкләрне дерелдәтеп алды. Йоклап яткан, дөресрәге, аңын җуеп яткан Миша да урыныннан сикереп торды һәм ах дип яралы иңбашын тотып таш идәнгә ауды. Әйе, фашистлар. Без аларны сугышка кадәр үк белә идек. Фашистларның Испаниядә, Австриядә, Польшада бер гаепсез халыкны үтерүләре турында газеталардан, журналлардан укыганыбыз бар иде. Ә менә бүген без фашист белән йөзгә йөз килеп, күзгә күз карап очраштык. Булар инде чын фашистлар, дип кабатлады баягы тавыш. Мин аны күрергә теләдем. Бүлмә караңгы. Бер кемне дә танып булмый. Бәхеткә ул солдат тәмәке кабызды. Һәм шул арада мин аның йөзен күреп калдым. Ул урта яшьләрдәге кеше иде. Шактый киң маңгае, туры борыны һәм шырпы яктысында ниндидер бер эчке көч белән ялтыраган күзләре минем күңелемә кереп калды. Шырпы сүнгәч тә ул күзләр һаман янып торалар иде кебек. Башка вакытта бер-берең белән очрашкан чакта кешенең йөзенә игътибар да итмисең. Ә биредә, тоткынлыкта, кеше бер-берсенең йөзенә карап, аның эчке хәятын белергә тырыша. Кем ул? Менә мин дә хәзер шул солдат турында уйлыйм. Кешенең йөзенә генә карап белеп буламы соң? Минем шундый уйлар белән газапланып утыруымны сизгән кебек, теге солдат тагын сүз башлады. Нигә тынып калдыгыз? Шүрләдегезме әллә? Диде ул. Коммунистларны белсәгез әйтегез.
Немес аның үшін буш итмәс, һәр хәлдә түләүсез калдырмас. Син нигә алай үзеңне бик зурга куясың әле, диде берәү аңа каршы. Нәрсә, син безне әләкчеләр дип белдеңме әллә? Күп сөйләнсәң, телсез калуың бар. Кара син аны, ничек мыскыллый. Әйтегез имеш. Кем анда шуның янында ята? Бир үзенә берне. Ә мин барып өстәрмен. Моны Миша әйтте. Хәзер аның берне бирергә түгел, кулын селкетергә дә көче юк иде. Ачуланмагыз, шаярып кына әйттем, диде баягы солдат. Аның тавышында борчу катыш ниндидер бер күтәренкелек сизелә иде. Шулай диген, нигә юкны сөйләп торырга, диде Миша. Безнең арада бер генә коммунист та юк. Бусы бер. Икенчедән, булса да, без аны белмибез. Әйе, белмибез. Бу сүз безнең телебездә тоткынлыкның беренче көннәреннән үк канун булып калды. Юк, алай гына түгел. Бу сүз көрәш авазына әверелде. Кем коммунист? Белмибез. Кем комиссар? Белмибез. Сездә нинди кораллар бар? Белмибез. Һәм тагын меңләгән сорауларга белмибез дигән җавап Фрисның ачуын кабарта, аңа ул сүз булып кына түгел, мыскыллау да булып яңгырый иде. Дошман безнең авызларны ачтырыр өчен нинди генә җәзалар уйлап чыгармады. Ләкин барбер бер генә сүзне ишетә иде. Белмибез. Бу төнне безнең бүлмәдә фашистлар турында бик озак сүз барды. Инде август төне сыйыкланып килә. Бүлмә стеналары беленә башлады. Арып талган әсирләрнең күзләренә таң йокысы төште. Бүлмә тып-тын булып калды. Кылычка кылыч. Икенче көн килеп җитте. Мишаның хәле авырая бара. Ул кинәт-кинәт ыңгырашып куя. Түшәмдә ниндидер бер нокта табып, шуңа озак-озак карап ята. Аның яралангач каны күп акканлыктан булса кирәк, төсе агарып калган. Күз төпләре көйгән. Кирфекләре бик авыр күтәрелә. Миша әледән-әле саташып сөйләнә. Безнең арада тагын да яралылар бар. Мишаның хәле барсыныкыннан да авыррак. Ашыгыч ярдәм кирәк иде. Берәү, ярасын шишеп, яңадан бәйләп карарга иде, диде. Икенче берәү, шишәргә ярамый, инфекция киреү мөмкин, дип каршы сөйләнде. Мин Мишага карап, нишләргә дә белмичә аптырап торам. Кесәмдә кулъяулыгым да юк ичмаса. Шулай якташым алдында аптырап торганда, кичә мин шырпы яктысында танып калган солдат безнең янга килде. Ул Мишага иелеп, аның ярасын иснәп карады да башын селкеде. Да, диде. Аннары Мишаның күзләренә карады. Кулын тотып, йөрәк тибешен санады. Сез врачмы әллә, дип сорадым. Сезгә барбер түгелмени, диде ул. Мондый вакытта үземнең соравым үземә дә уңайсыз булып тоелды. Кемдә бинт бар, диде ул. Һәм үзе гимнастерка кесәсеннән индивидуаль пакет чыгарды. Иптәшләр тагын берничә пакет таптылар. Мишаның ярасы бик зур иде. Иң баш сөягенә кадәр ите умырылып алынган. Яраны төзәтер өчен һичшиксез хирург ярдәме кирәк. Теге солдат яраны әйбәтләп яңадан бәйләде. Мишага бераз уңайлырак булып китте ахыры. Тынычрак сулый башлады. Яралы иптәшебезнең тынычлануы безне дә ничектер җиңеләйткән кебек булды.
Теге солдат Миша янына утырды. Аның йөзе борчулы иде. Ул Мишаға нигәдер сәйер карый. Біраздан ул минең колагыма пышылдады. Заражение башланган диде. Башкалар моны ишетмәсәләр дә сүз ни турыда барганлыгын аңлап алдылар. Барысы да Миша тирәсенә җыелдылар. Сугышта без күп дусларыбызны югалттык. Без үлемгә карап торырга күнеккән. Ләкин һәр үлем үзенчә кызганыч, үзенчә авыр була. Менә хәзер дә Миша үлем түшәгендә ята. Бу үлем тагын да авыррак, тагын да кызганычрак. Чөнки бу тоткынлыктагы үлем. Мондый үлемне күргәнебез юк иде безнең. Ә ул менә хәзер безнең алдыбызда, иптәшебезнең йөзендә, аның күзләрендә, аның яшь гомерендә. Бер солдат противогаз сумкасыннан бер кисәк икмәк чыгарды. Миша, диде ул, мә, аша. Кемдер каяндыр бер шакмак шикер табып китерде. Һәркем ничек булса да иптәшкә ярдәм итәргә тели иде. Миша русларда гына була торган якты зәңгәр күзләрен яртылаш кына ачып алды. Ул яткан җиреннән күтәрелергә теләде. Ләкин аның көче юк иде инде. Шулай да Миша икмәкне алды. Тик авызына якын да китермәде. Ул икмәк кисәген инде суынып барган кулына тотып, шишенгән бармаклары белән кысып карады. Әйтерсең лә шул кечкенә генә икмәк кисәгендә ниндидер җылылык сизә иде. Бәлки ул шул икмәк кисәген дустының кулы итеп хис иткәндер. Бәлки дусты белән соңгы кабат саубуллашам дип уйлагандыр. Миша күзләрен ачып безгә карады. Күкрәген күтәреп, бик авыр сулады да рәхмәт диде. Менә нинди хәлләр була икән тормышта. Әле кичәгенә миңа очраган һәм бәлки гомергә сагынырлык иптәш буласы кеше бездән мәңгегә аерыла. Без шуны күреп торабыз. Һәр минут үткән саен ул сәгать якынлаша. Минут узган саен әсирлек үзен көчлерәк сиздерә бара. Минут узган саен без картая барабыз, буйга барабыз. Әле күп нәрсәләргә җавап бирә алмаган акыл инде тоткынлыкның хурлыгын ачыграк туя башлый. Без яшәүдән аерылганнар һәм безгә инде үлем карап тора. Шулай фашист тоткынлыгында икенче көн узып бара. Безнең әле берни ашаганыбыз да, эчкәнебез дә юк. Гадәттә, бик кайгырган кеше ашау ичүне оныта. Безнең дә ул турда уйлаганыбыз юк иде. Ә күңел бу әсирлек белән, бу түбәнлек белән килеш алмый. Килеш алмый гына түгел, моңа ачына, ярсый. Авызда ниндидер бер әче тәм сизелә. Нәрсәдән икән бу? Әллә арыгангамы? Әллә сугыштагы дары исе чыгып бетмәгәнме? Юк, берсе дә түгел. Бу вөҗдан газабының йөрәкне яндыруыннан туган бер сизем. Мондый чакта кеше чыннан да ашау ичүне оныта. Биредә бу төрмә бүлмәсендә бездә дә шундый хәл иде. Мин төрмә бүлмәсе дип әйттем. Әгәр тоткынны бизәкле сарайга япсалар, аның хәле үзгәрер иде микән? Ачлык үзен нык сиздерә башлады. Безнең инде кайберләребез 3 көн ашамаган, эчмәгән. Бу урында мин шуны әйтергә тиешмен. Арабызда бер генә солдатта немецтан ашарга сорау турында сүз чыгармады. Бу ничектер бер-берен каршында оят кебек сизелә иде. Юк, бу оялу гына түгел, бу дошман каршында түбәнлек иде. Без авыр ыңгырашып яткан Миша янында сүзсез генә җыелышып утырабыз. Дустыбыз белән соңгы минутта саубуллашкан чакта да безне фашистлар тынычлыкта калдырмаслар. Алар коммунистларны эзлиләр. Алар тагын бире килерләр. Әлбәттә, очраклы һәм көтелмәгән хәл түгел бу. Фашистлар иң элек әсирләр арасыннан коммунистларны тотып алып юк итәргә телиләр. Коммунист әсир булган хәлдә дә фашист өчен куркынычлы дошман. Фашистлар беләләр, Совет армиясында коммунистлар күп. Коммунистлар безнең арабызда да бар, әлбәттә. Ләкин
Кайсыбыз? Менә шул сорау котырындыра фашистларны. Тәрәзә челтәрләре аша ишек алды күренә. Анда әсирләрне өчәр бастырып стройга тезгәннәр. Офицерлар стройны бик горур килбәт белән карап йөриләр. Аларның итекләре ялтырап тора. Шпорлары шыңгылдап китә. Киң түбәле фуражкалары ничектер башларыннан аерылып күренә. Гүя фуражка эчендә баш түгел, нәрсәдәндер ясап куелган бер озынча әйбер сыман. Офицерларның гәүдәләре дә сыгылмый торган тоташ бер каты заттан ясалган кебек. Йөргәндә алар гәүдәләрен туры тоталар. Уклау ютканнар диярсең. Строй йорт буена 4 почмаклы итеп куелган. Артта немец солдатлары, ә уртада офицерлар. Коммунистлар, комиссарлар, еврейлар, 3 адам алга чыгыгыз, дип кычкыра офицер. Беркем дә чыкмый. Офицер кулындагы бизәкләп ясалган таягы белән әсирләрнең йөзенә төртеп күрсәтә. Солдатлар ул әсирләрне шундук стройдан сөйрәп чыгаралар да якында гына торган машинага утырталар. Озак та үтми машина пырылдап лагерь капкасыннан чыгып китә. Аларны кая алып китәләр, дип сорый бер иптәшебез. Кая булсын, допроска, ди икенче берәү. Эшләр яхшыга бармы, егетләр? Моны әйтүче кеше Мишага ярдәм күрсәткән солдат иде. Без аның исемен әле һаман белмибез. Ләкин сүзләре белән ул безне үзенә тартып өлгерде инде. Без аны бик күптәннән беләбез шикелле тоела. Ул тәрәзә аша карап тора. Йөзе караңгылана бара. Гүя кара машинада аның да берәр туганы киткән иде. Гестапо эшкә кереште. Коммунистларны эзлиләр. Коммунизм белән фашизм кылычка кылыч килде, диде ул. Һәм бераз уйланып торды. Аның күзләре безгә туры карыйлар. Әйтерсең, алар ниндидер бер тирән сер әйтергә телиләр иде. Миша саташып нәрсәдер сөйләде. Тавышы бик тонык чыга. Сүзләре бутала. Мин аңа карап утырам. Маңгаена кулымны куям. Ут кебек кызу. Нишләргә? Гангрена бөтен тәненә тарала булса кирәк. Безнең ишек артында немец солдаты нәрсәдер кычкырына башлады. Бираздан ишек ачылды. Бүлмәгә офицер һәм 3 солдат керде. Я, биредә кемнәр коммунист? Кемнәр комиссар? Әйтегез. Бу безгә таныш тавыш. Кара петлицаларында яшен уклары шикелле сызыклар бар. Бу нинди билге икән дип уйлап алдым мин. Һәм шундук буларның СС хәрефләре икәнен шәйләдем. Без эндәшмәдек. Офицер Миша янына килде дә, аңа шпорлы итеге белән төртте. Капут, диде ул йөзен җыерып. Миша ыңгырашып куйды. Аннан соң офицер безнең йөзләребезгә карап чыкты. Ул коммунистларның йөзендә берәр билге юкмы дигән кебек җентекләп күзәтә. Аның алга чыгып торган маңгае астындагы күзләре авызлары ачылган йылан башларына охшый иде. Тентү башланды. Кайберәүләрнең кесәләрендә әле карандаш, кәгазь кисәкләре, пәке һәм башка вак-төяк әйберләр бар иде. Аларның барысын да җыеп алдылар. Икебездән кесә сәгате табылды. Немец офицеры авызын ереп, «Русский, ургут» дип сәгатьләрне кесәсенә салып куйды. Офицер тәрҗемәчегә нәрсәдер әйтте. Тәрҗемәче рус телен вата сындыра, безгә офицерның сүзләрен аңлатырга кереште. Коммунистларны әйтмичә торып, сезгә судан башка бер нәрсә дә бирелмәячәк. Миша тагын аңга килгән кебек булды. Алар мине эзлиләр этләр, диде. Бу сүзләрне аңламаса да, немец офицеры Мишаның йөрәк өзгеч дәһшәтле тавышыннан сискәнеп киткән кебек булды. Ул пистолетын чыгарды. Миша янына юлбарыс кебек атылып килеп җитте. Ләкин атарга өлгермәде. Миша күзләрен зур ачып, фашистка туп-туры карап ята иде. Миша үлде. Ул вакыттан бирле күп еллар узды инде. Мин бигрәк тә җәй көннәрендә Юдин станциясе аша узгалыйм.
Узган сайын минем хәтеремә Миша төшә. Бәлки, аның туганнары әле дә аны сагынып көтәләрдер. Бәлки, аның балалары да булгандыр. Алар үзләренең сөекле әтиләрен инде бер кайчан да күрмәсләр. Коммунист Миша Белоруссия җирендә билгесез кабердә ята. Туфрагың җиңел булсын, якташым. Намус трагедиясы. Кичкә таба Мишаны алып чыктылар. Тоткынлыкның икенче көнендә үк бер дустыбызны югалттык. Бу әле безнең бүлмәдә генә. Башка бүлмәләрдә, башка лагерьларда үлүчеләрнең санын кем белсен. Алар бәлки бу көнне 1000-нән дә арткандыр. Иртәгә алар күпме булыр? Берсе көнгә. Бәлки безне дә менә шушы бүлмәдән берәм-берәм алып чыгып бетерерләр. Бу 2 көн эчендә киләчәктә безне нәрсә көткәнен ачык аңладык. Ничек кенә булса да бу газаптан, бу хурлыктан качарга кирәк. Һәр кемнең башында шундый уй. Мин моны үземнән беләм. Мин качарга карар иттем. Немецлар да безнең уебызны сизәләр иде. Алар лагерь тирәсенә икенче кат баганалар утыртып, тимер чыбык урый башладылар. Почмак сайын прожекторлар эләләр. Лагерь тирәсендә сакчылар саны арта бара. Читтән караганда безне биредә гомер буе тотарга уйлыйлар иде шикелле. Тагын төн җитте. Күзгә йокы керми. Үзара сөйләшүләр бөтенләй ишетелми. Минем дә бер кем белән дә сүзгә керәсем килми. Ич пыша. Ара-тирә очып узган самолетлар гына кайдадыр сугыш барганын искә төшерәләр. Сугыш күренешләре яңадан күз алдына килә. Туганнар, дуслар искә төшә. Алар турында уйлаган сайын күңелсез була бара. Кем белсен? Бәлки, алар белән инде очрашып та булмас. Алай гына да түгел, хәтта үлгәч тә синең кайда күмелгәнеңне белмәсләр. Бу уйлардан соң тәнгә бозлы су сипкән кебек булып китә. Куллар ирексездән гимнастерка якасына сырышалар. Әйтерсең, кемдер сине буа, һәм син шуннан котылырга телисең. Яңадан баягы таныш солдатның тавышын ишетәм. Егетләр, кем йокламый диде ул. Мин йокламыйм дидем мин аңа. Мин дә диде икенче берәү. Нигә ди өченчебез? Барыгыз да йокламыйсыз икән ди теге солдат. Һәм бераз тынып торгач, Минский шәһәренә моннан ничә километр булыр икән дип сорый. Ничек барасың бит ди кемдер аңа. Самолет белән 30 минутта җитәр идең. Поездда ярты көн, җәяү безнең шикелләргә 10 көндә аз булыр. Шулаймы? Карале, Василий Петрович, ди аңа тагын берәү. Бик кирәк булса, мин чын дөресен әйтә алам. Мин үзем буяк кешесе. Минский шәһәренә моннан 300 километр чамасы. Артык булмас. Мин бу сөйләшүдә теге солдатның Василий Петрович икәнен белеп калдым. Димәк, ул качарга җыена. Менә аның белән бергә чыкынсаң дип уйладым мин. Димәк, син бу якларны яхшы беләсең, диде Василий Петрович. Бераз беләм. Алай булса сөйләле. Монда юллар ничегрәк? Мәсәлән, җәяү баручыга. Урманнар бармы? Елгалар зурмы? Днепрны әйтмим, Днепрны беләбез. Бу төнне без караңгы бүлмәдә Орша тирәсендәге рельефны, дөресрәге картаны өйрәндек дияргә була. Һәр кем бу хакта үзенең белгәнен сөйләде. Василий Петрович әлбәттә качарга җай чыкса дип, тирә-якны яхшырак белергә тели иде. Миңа да, башкаларга да нәкъ шул гына кирәк тә.
Тизрәк төнне уздырасы килде. Һәм төн узып та бара иде инде. Иртә белән безне ишек алдына чыгарып тезделәр. Санап чыктылар. Кинәт «Ахтунг» дигән немец командасы ишетелде. Капкадан кечкенә генә җиңел машина килеп керде. Машинаның өсте ачык. Тирәсе яфраклы ботаклар белән уралган. Шул яфраклы ботаклар арасыннан бик зур, калай кебек җәйпәк түбәле фуражка күренде. Аннан соң кып-кызыл битле һәм киң җилкәле шактый юан немец калкып чыкты. Бу генерал иде. Аның янында тагын берничә офицер басып тора. Генерал күзләрен кыса-кыса, бик канәгать елмаеп, шактый озак безгә карап торды. Ул әле җиңүче, ә без җиңелүчеләр идек. Генерал бер офицерга нәрсәдер әйтте. Офицер тәрҗемәче булып чыкты. «Икмәк юк», диде ул. «Икмәк юк. Икмәкне сезнекеләр яндырып киттеләр. Без гаепле түгел». Ләкин генерал әфәнде әйтергә кушты. Офицер бераз туктап торды. Аннан соң генералга борылып нәрсәдер пышылдады. Генерал башын селкеп ризалык белдерде. «Бүген», диде офицер, «генерал әфәнденең кушуы буенча сезгә ашарга биреләчәк. Биек Германия гуманизмны ярата. Ул Европага яңа тәртип алып килә». Офицер сүзеннән туктап калды. Башын югарырак күтәреп безгә карады. Аның бу кыяфәте менә безне инде яхшы дигән кебек иде. Икенче офицер генералны фоторәсемгә төшереп алды. Аннан соң фотоаппаратын безгә төбәп берничә рәсем төшерде. Бәлки, берничә көннән соң берәр немец газетасында бу рәсемнәр бөтен Германияга таралыр. Ул рәсем астына генералны мактап язарлар. Кемнәрдер шатланыр, кемнәрдер кайгырыр да. Чөнки сугыш немец йортының бусагасында һаман солдат сорап тора. Бу нәрсә белән бетәр? Әлегә билгесез. Машина китте. Шулай итеп, без немец генералын да күрдек. Тик ул бездә зур тәэсир калдырмады. «Капиталист», диде аның турында берәү. «Әлбәттә эше түгел», дип икенче иптәш сүзгә кушылды. Күрәсең, кәйфе кырылган. «Икмәкне яндыргансыз», ди. Булса, Германия газетасы икән. Тот капчыгыңны, син әзерләп куйганнар. Кинәт бер яктан ниндидер тавыш купты. Кемдер: «Менә син нәрсә эзләп килгәнсең икән, сволочь», дип кемнедер сүгә. Мин шунда таба юнәлдем һәм озак та үтми талашучылар арасына килеп кердем. Бер кеше уртада басып тора, кулында ниндидер язулы кәгазь. Ул шул язуны тотып кычкыра: «Ишеттегезме? Генерал нәрсә әйтте? Ашарга бирәбез», диде. Димәк, немецлар алдашмыйлар. Менә монда язган, дип ул кызарына бүртенә язуны укый башлады. Бу кәгазь совет солдатын сугышсыз бирелергә чакырып, немец самолетыннан фронт сызыгына ташланган прокламация иде. Әсир кулындагы язуны укып та бетерә алмады. Аның алдына бик ачулы йөзле, озын буйлы һәм шандыр куллы берәү килеп басты да, прокламация укучының борнына төртеп, аны укуыннан туктатырга мәҗбүр итте. «Исәнме, рядовой Поляков? Без бит сине үлгән дип кайгырган идек. Ә син немецларга кала шашырга килгәнсең икән. Шәп патриот. Хәзер сине анан күрсә, күзләреңне тишеп агызыр иде, сволочь». Теге әсир телен тешләгән кебек кинәт тынып калды. Аның йөзе агарынды. Ул нәрсәдер әйтергә теләде. Ләкин аның авызыннан бик еракта, күкрәк эчендә ишетелгән кебек ниндидер аңлашылмаган тавышлар гына чыкты. Аннары ул артка чигенде. Шул вакыт аңа кемдер бар көченә сугып җибәрде. Поляков кинәт борыны белән җиргә төртелде. Дүрт аякланып, куркынган төс белән бик кызганыч итеп безгә карап тора башлады. Күзләре пыяла эченә тутырылган төтен төсле нурсыз иде. Поляков эндәшми. Ул үз хәленең нинди түбән икәнен аңлый. Ләкин гафу үтенергә соң иде инде. Ә каршылык күрсәтсә, аны шундук үз иптәшләре, хәтта якташлары да аяк астына салып тагытаячаклар. Поляков бу хәлне сизә.
аңа безнең каршыда бары дүрт аякланып кына торырга калган иде. Поляковка бүтән бер кем бер сүз әйтмәде. Йогышлы авырудан куркып читкә тайпылган кешеләр кебек, без аның яныннан таралыштык. Ул, кемнәндер ярдәм көткән кебек, тирә-якка каранды. Тик аны бер кем дә кызганмады. Кич кырын безне яңадан стройга тезделәр. Лагерга брезент белән капланган йөк машинасы килеп керде. Аңа бәрәңге төялгән иде. Ике немец солдаты, 1, 2, 3 дип безгә шиле-пешле өчәр бәрәңге өләшергә тотындылар. Поляков инде безнең барыбызга да таныш иде. Менә ул машина янына килде. Башыннан пилоткасын салып, немецка сузды. Пилоткага 3 бәрәңге төште. Язуыңны күрсәт, язуыңны, диде аңа берәү. Сиңа бит калач, колбаса бирергә тиешләр. Аракы күбрәк сора, безгә дә уз иттерсең, диде икенче әсир. Поляков эндәшми. Ул бераз кызара. Ул бер кызара, бер агара. Аңа аяк астындагы җирдә хәзер уйлап төшәр сыман. Ул беребезгә дә карамый. Без генерал кушуы буенча бирелгән сыйны ашарга керештек. Тик бәрәңгене ашар өчен тагын бер мәртәбә юарга, тагын бер мәртәбә пешерергә кирәк иде. Поляков исә никтер ашамый утыра. Пилоткасыннан бәрәңгеләрне бер ала, бер куя. Кинәт ул урыннан сикереп торды. Бәрәңгеләрен пилоткасыннан алып, җиргә атып бәрде. Бәрде дә аяклары белән изәргә кереште. Бәрәңгеләрне таптый. Үзе төкеренә, үзе бер нәрсәдә эндәшми. Без аңа гаҗәпләнеп карап торабыз. Поляков яңадан җиргә утырды. Гимнастеркасын йөзү турысыннан айырып төшерде. Күкрәген шәп-шәрә калды. Шул чак мин аның күкрәгенең сул ягында татуировка белән ясалган бер рәсем күрдем. Анда бер ялангач кыз төшерелгән. Рәсем астына П.Г. дип язылган иде. Поляковның куллары хәрәкәтләнгән саен ул рәсем дә җанлы кебек селкенеп куя. Поляков күкрәгенә йодрыклары белән суга-суга елый башлады. Аннары йөзен куллары белән каплап җиргә сузылып ятты да тынып калды. Тик гәүдәсе генә әледән-әле дерелдәп китә иде. Ул көнне бөтен лагерь Поляков турында сөйләде. Иртән без Поляковның инде каралып, суынып беткән гәүдәсен күрдек. Ул асылынып үлгән иде. Кемдер аның йөзен пилоткасы белән каплап та өлгергән. Пилотка читеннән кичәге язу, немец прокламациясе күренеп тора. Җил искәндә ул язу кисәге кинәт-кинәт селкенеп куя. Гүя Поляковның әле чыгып бетмәгән җаны шулай дерелде иде. Поляковның асылынып үлүе тора-бара ниндидер батырлыкка әйләнде сыман. Аны хәзер беркем дә начар исем белән телгә алмый. Ул намусындагы кара табын үзенең үлеме белән юып алды. Лагерда безнең язмышлар тигез. Поляков кичә үзен үзе үтергән икән, без иртәгә яки берсе көнгә барыбер ачтан үләргә тиеш идек. Кабердә яткан кешенең кабер ташына аның дусмы, әллә дошманмы икәне язылмый. Безнең каберләребездә хәтта исемебез язылган таш та булмаячак. Син кемдә, мин кем? Үлем өчен барбыр. Шуны әйтергә кирәк. Поляковның үлеме безнең күз алдыбызда дошманны тагын да ачыграк фаш итте. Моннан соң фашистлардан нинди дә булса шәфкать көтәргә һичбер ышаныч калмады. Әгәр безнең арабызда тагын кайберәүләр Поляков шикелле уй йөрткән булсалар, алар бүген моның тирән алдану икәнен ачык белделәр. Поляковның үлеме фашизмга каршы вөҗдан протесты иде. Яшәү белән үлем арасында.
Җиде көн узды. Безнең арабызда инде ачлыктан шешенә башлаган кешеләр дә күренгәли. Яткан урыннарыннан тора алмаучылар да бар. Әле бу көннәрдә без ниндидер бер өмет белән, безне дошман кулыннан коткарырлар дигән ышаныч белән яши идек. Лагерда әсирләр арасында бу атнада безнекеләр һөҗүм башларлар һәм немец үзе чолганышта калыр дигән сүзләр йөри иде. Хәтта безнекеләр немецны юри шулай тылга кертеп, аны капчыкка ябырга уйлыйлар дип, сугыш стратегиясының кайбер ысуллары дип телгә алучылар булды. Көннәр узган сайын бу сүзләр азая бара. Өметләр сүнә. Котылуга ышаныч бетеп бара иде. Чөнки инде туплар аткан тавышлар ишетелми. Орш өстендә бомбалар да шартламый. Фронт ерак тылга киткән. Ә фронт ил эченәрәк кергән сайын, без дә туган илдән ераклашабыз кебек. Лагерь капкасыннан яңа әсирләр һаман кереп тора. Аларны безнең белән очраштырмыйлар. Ишек алдының тимер чыбык белән бүлеп алынган икенче ягына куып кертәләр. Шулай да тимер чыбык аша булса да дуслар дусларны табалар. Эй, Петр, ни хәл? Безнекеләр әле һаман чигенәләрме? Ди бу яктан берәү. Бу сүзләрне ишеткән Петр тиз генә тимер чыбыклы койма буена килә. Ул үзенең дустын күреп шатланырга да, гаҗәпләнергә дә белми. Васька, син дә бирдәмени? Күрәсең, алар тынып торалар. Бер батальонның ике сугышчысы бер-берсе алдында бу әсирлек өчен уңайсызланып калалар. Эшләр начар, егет. Немец Минский юлына чыгып алганда, туры Мәскәүгә чаптыра, ди Петр. Ә үзе дустының ачлыктан зурайып калган күзләренә карый. Бу авыр хәбәрне бәлки әйтергә дә кирәкмәс иде. Нишлисең? Бу дөрес иш. Дуслар батальонда бергә хезмәт иткән иптәшләре турында сөйләшәләр. Кемне генә искә алсалар да, кайсы үлгән, кайсы хәбәрсез югалган. Күңелне аз гына да куандырырлык хәбәр юк. Да, ди Вася. Батальон беткән. Алар тагын тынып калалар. Тагын ни сөйлисең? Петр теге яктан әсирләргә карый. Ә сезнең хәлләр ничегрәк соң, ди. Вася эндәшми. Сүзсез дә аңлашыла ич. Шул чак теге яктан да, бу яктан да ике немец солдатының ашыгып килгәне күренә. Бек, дип кычкыралар алар. Иске әсирләр белән яңа килгәннәрне сөйләштермиләр. Ике дусның икесе дә артка чигенә. Өстәвенә немец Васяны куып җитеп җилгәсенә мылтык көпшәсе белән төртә. Вася алга сөрлегә һәм төркем арасына кереп югала. Моңа беркем дә гаҗәпләнми. Дошманнан нәрсә көтәргә мөмкин соң? Мин инде берничә көн Василий Петровичны очрата алмыйм. Кайда ул? Әллә качып киткәнме? Шул вакыт мин аның тавышын тагын ишеттем. Егетләр, берәр газета алып килмәдегезме? Диде ул теге яктагыларга. Җавап булмады. Тик төн җиткәч, безнең якка вак кына ташлар төшә башлады. Әсирләрнең кыр почтасы эшкә кереште. Бу ташларга бәйләнгән язу кисәкләре аша без сугыш турында бик күп хәбәрләр белдек. Һәм безнең кулда Правда газетасы да бар иде инде. Василий Петрович бүген ни өчендер бик шат күренә. Ул пилоткасын артка ук төшереп кигән, гимнастерка өстеннән билен бау белән буган. Ул сакал баскан битен сыпырып карады да, кырынып җибәрәсе иде, диде. Әпәке, каян алырга? Туктагыз әле, диде берәү. Мин бит парикмахер. Бөтенләй онытып җибәргәнмен. Мин бит Харьков салоннарында эшләгән беренче класслы мастер. Ул урыннан торды. Җимерек стена буеннан берничә кирпич китереп, берсе өстенә берсен өеп куйды. Без аңа гаҗәпләнеп карап тора башладык. Бу ни эшләргә уйлый икән? Шуннан соң пыяла ватыклар алып килде. Аларны бер-берсенә чыңгылдатып ышкып алды да, һәм барып парикмахерларда гына була торган җитдилек белән шул пыялаларның йөзенә бармагын тидереп уздырды. Шәп, диде ул. Хәзер лагерда беренче номерлы парикмахерский ачып җибәрәбез.
Мин элек тә пияла белән кырынып була дигән сүзләрне ишеткән идем. Аның дөрестлегенә бик үк ышанып җитми идем. Бу юлы чынлап та ышанырга туры килде. Күпләребезгә әле таныш булмаган мастер үзенең классын күрсәтте. Парикмахерскийны ачарга әзерлек эшләре әле бетеп җитмәгән иде. Тарак һәм кайчы кирәк иде. Мастер монсына да аптырап калмады. Ул унлап шырпыны бер агачка тезеп бәйләде дә, моннан бик уңайлы ике яклы тарак килеп чыкты. Ул арада аңа кирпечләрдән иеп өстәл дә ясап өлгерделәр. Инде көзгө генә кирәк иде. Көзгесез дә ярар, диючеләргә мастер. Көзгесез эшләмим. Көзгесез ул нинди парикмахерский булсын инде, дип кулларын як-якка җәеп җибәрде. Әйтерсең лә, чыннан да ул салон ачырга җыена иде. Бер солдат каяндыр ватык машина фарсы табып китерде. Мастер аны алып карады. Ярый торган нәрсә бу? Биредә 100 аслысы күренә икән күренүен. Зыян юк, дип, ул көзгене бер әсиргә тотып торырга кушты. Аннан соң гимнастеркасын салып, аны алъяпкыч кебек итеп биленә бәйләде дә, бик рыкланган булып: "Я, Василий Петрович, утыр. Сез минем беренче клиентым. Шулай булгач, сезне түләүсез генә кырам", диде. Василий Петрович утырды. Көзгедә ул башы белән түбән асылынып торган кеше кебек күренә иде. Аңа бу кызык булып тоелды. Ирексездән көлеп җибәрде. Читтән түгәрәк фарага карап торучылар да көлештеләр. "Прошу внимания", диде мастер һәм пыяла китеген алып, Василий Петровичның битенә куеп, әкрен генә түбәнгә таба кырып төшерә башлады. 10-15 минуттан соң Василий Петрович инде яшәреп калган иде. Мин шунда гына аның әле яшь кеше икәнен күрдем. Сакал-мыекларын кыргач, ул тагын да ябыграк булып калды. "Рәхмәт", диде ул мастерга. Мастер исә үз эшеннән бик канәгать булып, "Следующий", дип кычкырды. Бу бер карасаң уен көлке кебек иде. Ләкин чынлап уйласаң, бу яшәргә омтылу, җанга сүнәргә ирек бирмәү, кыскасы тормышның бер саламына тотыну иде. Озакламый безнең лагерда шундый парикмахерскийлар берничә урында оешып китте. Хәтта кырынган өчен түләү дә кертелде. Мәсәлән, сакал-мыек кырган өчен бер төрлек тәмәке, тәмәкең булмаса, башка берәр нәрсә, хәтта гимнастерка төймәсе дә ярый иде. Лагерда башка һөнәрчеләр дә табылды. Безнең арабызда тимер чыбыктан энә ясаучылар да, ут чыгарыр өчен чакма таш ясаучылар да, хәтта анда-монда аунап яткан түбә калайларыннан котелок һәм кружка ясаучылар да эшкә керештеләр. Билгеле, булар яшерен, лагерда немецлар йөрмәгән вакытта эшләнә иде. Шулай итеп, шәнечкеле тимер чыбык белән уралып алынган йортта яшәү өчен көрәш үзенең беренче адымын атлады. Хәтергә язылган көндәлектән. Мин лагерда көндәлек яза алмадым. Язган булсам да, ул көндәлек дәфтәрен мин үзем белән алып кайта алмаган булыр идем. Әледән әле булып торган тентүләрнең берсендә алар утка төшеп көлгә әйләнерләр иде. Ләкин немец шагыйре Гейне әйткәнчә, кеше күңеленә тентү ясап булмый, һәм мин бары шул күңел дәфтәренә күргәннәремне, белгәннәремне яза бардым. Ул көннәрдәге авыр язмыш кайчанда булса онытылырмы соң? Әгәр мин тоткынлыкта 1000 көн яшәгән булсам, шул 1000 көннең барысында сәгатьләп сөйли алам. Тик сүзем бик озакка китәр дип кенә уңайсызланам. Менә шул хәтергә язылган көндәлектән берничә өзек. 25 август 1941 ел. Бүген безгә икешәр шалкан бирделәр. Аны әсирләр Гитлер паёгы дип атадылар. Мин шалканны бу хәтле тәмледер дип уйламаган идем. Эх, күбрәк булса икән. Туктале. Бу шалкан турында ишәк фәлсәфәсе түгелме соң? Әйе, ишәк уйлануы. Уят. Ләкин нишләргә? Әгәр немецлар чыннан да Поляков теләгәнчә безгә ак калач ашатсалар, йомшак урыннарда йоклатсалар,
Шуның өстенә тагын шәрап та эчерсәләр, оятыңнан кая качар идең? Син яшәр идең, ләкин шул көннән алып үзеңне туган илең өчен үлгән дип санарга тиешсең. Әйе, үлгән дип. Ярый әле дошман безне дус итми. Дошман ашын ашап симерү бу ишәк булудан да түбәнрәк хурлык иш. Егерме 26 август 1941 ел. Бүген безгә тие дигән нәрсә бирергә булдылар. Нәрсә соң ул тие? Берәүләр әйтә, ул дөгедән әүвәләп пешерелгән икмәк, имеш. Берәүләр әйтә, юк, икмәк түгел, ботка, имеш. Ә берәүләр ул тие дигән нәрсә камырдан пешерелә торган салма имеш. Ләкин берсе дә дөрес булмады. Немецларның ул тие дигәне ниндидер үлән салып кайнаткан су икән. Тие ул безнеңчә шәй дигән сүз булып чыкты. 27 август 1941 ел. Безнең лагерга бүген тагын теге яшелле зәңгәрле тавышлы офицер килде. Аның артыннан бер көтү солдат ияреп керде. Тагын нәрсә була? Һич кем дә белми әле. Безне яңадан стройга тезделәр. Теге офицер кулындагы бизәкле таягын әйләндереп уйный. Аннан соң ул «Ахтунг» дип кычкырды. Лагерь тынды. Офицер строй буйлап йөри башлады. Бераз гына селкенгән әсирләргә ул таяк белән суга. «Кайна дисциплина!» ди. «Русский некс хорош!» Аннан соң офицер стройдан бір-ике адым читкәрәк китеп басты. Янына тәрҗемәчене чакырды. Тәрҗемәче сүзләрен без тыңларга ярата торган идек. Чөнки ул рус телен шул кадәр җимереп сөйләшә, ул хәтле итеп һичбер артист та уйлап чыгара алмас иде. Тәрҗемәче сөйләгәндә безнең көләсебез килә иде. Шул ук вакытта рус сүзен шулай тырышып сөйләргә теләүче бу немецта кешелек хисләре дә бардыр кебек тоела. Чөнки дошман булса да рус телен аның авызыннан ишеткәч, без әллә бу яхшы немец микән дип та уйлап куйгалый торган идек. Офицер сүзгә кереште. «Биредә», диде ул, «лейтенантлар, полковниклар һәм башка чиннар бармы? Германия хәрби командованиесе аларны айрым һәм яхшырак шартларда тотырга буйрык бирде». Офицер тынып калды. Тик арабызда беркем дә үзен белгертмәде. «Димәк, барыгыз да солдатлар гына», диде ул. Немец башын селекте. Аңа бу хәл һич аңлашылмый иде. Меңләгән әсирләр арасында бер генә командир да булмасын имеш. Әлбәттә, моңа кеше ышанырлык түгел иде. Безнең командирларыбыз үз солдатларыннан аерылырга теләмәделәр. Лагерда, тоткынлыкта без инде бер ил кешеләре, бары чын дустар гына идек. Немец командованиесенең бу чарасы астында нәрсә ята иде соң? Инде бер атна буена әсирләр арасыннан коммунистларны эзләп тә уңышсызлыкка очраган гестапочылар командирларны айырып алырга уйлыйлар. Бу коммунистларны табуны җиңеләйтә. Чөнки 10 командирның кайсы булса да берсе коммунист булырга тиеш. Гомеремдә бик күп мәкерле эшләр турында укыганым бар. Ишеткәнем бар иде. Чын мәкерне әле генә белдем. Мәкер ул алдан якты йөз күрсәтеп, арттан аркага пычак кадау икән. Мин стройда басып торган килеш үз халкымның мәкален исемә төшердем. Айырылганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашар дип юкка гына әйтмиләр ич. Без айырылмадык та, бүленмәдек тә. Иртәгә нәрсә булыр? Күз күрер. 28 август 1941 ел. Баланда дигән сүзне минем ишеткәнем юк иде. Ә бүген безнең лагерда иртәдән алып баланда турында сөйлиләр. Лекке төрмә кухнясында казан астылар. Беренче класслы поварлар су кайната башладылар. Кухня тәрәзәләреннән булып пар чыга. Бүген әсирләргә баланда бирәчәкләр диләр. Нәрсә соң ул баланда дип мин күршемнән сорап куйдым. Минем күршем баланданы яхшы белә икән. Баланды суга аз гына ярма,
ozgina moy, ozgina tuz ham ozgina un bulg'atgan osh bo'ladi edi ol. Nemislarning bizga bergan balandisi butunlay mening ko'rshi aytgancha bo'lib chiqmadi. Qo'ynab ta chiqmagan suvga yordirilmagan qora buday solganlar. Mening ko'rshi aytgancha bu balandida ozgina tuzda, ozgina unda, ozgina moyda yo'q edi. Balanda olgan vaqtda men ko'rshim bilan tag'in uchrashdim. Bu sen aytgan balandiga o'xshamagan. Alla endi pishira bilmaylarmi dedim men anga. Balandi 3 sortli bo'la. Men aytgan balandi ol birinchi sort. Bu nemislar balandisi. 3-sort qana deydi ko'rshim. 29 avgust 1941 yil. Bugun tag'in tintuv bo'ldi. Tek bu yo'li boshqa chora qo'zdirildi. Bizni borimizni lagerning bir yog'ina qisiriqlab jiydilar. O'rtaga ustal ham o'rindiqlar qo'ydilar. Shundan so'ng qop qo'shildi. Lagerga bir turkum ofitserlar kelib kirdi. Yashilli zangirli tovushli ofitser da'lar orasida. Biz indani yiroqdan o'qtonaymiz. Aning qo'shamati da bor. Bizning bir iptashimiz bir vaqtnani qustirg'ich parashok degan edi. Aning parashogini aytmay boshladilar. Shundan so'ng u qustirg'ichgina bo'lib qoldi. Shul kundan olib biz barliq nemis ofitserlarin qustirg'ich debgina yuriy boshladik. Ofitserlar ustal tirasina o'tirishdilar. Ular yonina biram-biram asirlarni chaqiralar. Bu yo'li ism familiyalarini yozirga kirishdilar. G'umrimda birinchi topqir bizning ismlar nemis qog'ozina tushdi. Bu teritrafiga aylanu, dushmanning jingu turindagi xabarni son bilangina tugul, ism bilan da yozildi. Tintuv big jiddiy ham uzoq bordi. Nemis soldatlari kiyimlarini soldirib, borisida o'zlari qarab chiqdilar. Qo'llarini ko'tarib, qo'ltiq ostlarına qadar tekshirdilar. Qog'oz, qarandash kabi narsalarni borisida bir uyumga uyib yondira boshladilar. Mening oldagi soldatning ko'krak kissasidan bir bola rasmi kelib chiqdi. Ofitserlar uni qo'ldan qo'lga yurtib qaradilar. Soldat oppoq bo'lib og'arindi. Bu uning birdan bir qiz bolasining so'g'ish boshlanir oldindan tushirilgan rasmi edi. Ota kishi bolasin o'lim to'shagida ko'rgan kabi qoltirana. Aytirsin, mana nanining so'nggi so'lishi tinar, ham ul ko'zlarini yumar kabi tuyulaydi. Ota kishi balki bu minutda shul bola rasmi uchungina o'tqa tashlanirga rizo bo'lar edi. Onun uchun bu birdan bir eng qadrli esdalik. Ular shul rasmni kissasina solib, nindidir umidlar bilan yashay. Rasmni yondirsalar, ota uchun borisida bitdi. Hatto uning shul kichkinagina umidida yo'g'olaydi shekilli. Ofitser rasmni o'tqa tashladi. Lekin baxtga kinatgina isib qo'ygan jil uni ushaq yonidan uchira olib ketdi. Rasm bir qortqina nemis soldatining oyog'i yonina kelib tushdi. Nemis uni iyilib olib, kissasini solib qo'ydi. Asiranga to'ba bormoqchi edi, ikkinchi nemis uning yo'lina qarshi chiqdi. Vek deb asirni endi tintuvdan uzgan iptashlar yonina qo'ydi. Asir boshini tuban yeb do'stlari yonina otladi. Yo'q, nemislar bizning sagatlarni ham boshqa iberlarni oldilar. Rasm olarga nega kerak? Tintuv tamam bo'lgach, lager yangadan o'zining kundalik turmushina qaytdi. Men tintuv vaqtida rasmni kissasini olib solgan qort nemis soldatini ko'rdim. U lager bo'yicha kimnidir izlab yuriydi. Gavrilov, bu Frisinesli bo'g'ay deydi kimdir. Gavrilov degani boya rasmini oldirgan asir edi. Ulda nemisni tanib oldi. Ham anga qarshi ketdi. Ular uchrashdilar. Nemis soldati Gavrilovni boshdan oyoq qarab chiqdi. Ondan so'ng negadir yudruqlari bilan kizana qishqirinirga tutindi. O'zi hamon tira-yog'ina qaray. Gavrilov birni yanglamagan kelish bosib tura. Nemis ko'pmigina qishqirinsa-da, uning yuzida oshu ko'rinmay. Shul orada u kissasidan bola rasmini olib, Gavrilovga tizgina berdi ham o'z ko'kragini turtib, 3 barmog'ini ko'rsatdi. Akrin tovush bilangina narsadir aytdi-da, ketib bordi. Gavrilov rasmni olib, qizining yuzini uzoq qarab turdi. Uni bir necha martaba o'pdi. Biz de uni yonina yig'ilishib, rasmni qaray boshladik. Bir nanigina qiz bola.
Бишек читенә тотынып, түгәрәк, тулы аяклары белән мендәргә басып тора. Йомшак мендәр аның көчсез һәм җиңел аяклары астында әз генә яньчелеп тора. Ул күзләрен зур ачып, нәрсәгәдер гаҗәпләнгән кебек туп-туры караган. Әтисенең күкрәк кесәсендә сугыш юлы аша узган шушы кыз бала рәсеме безнең күңелләребезне йомшартты. Безнең бит барыбызның да диярлек өйләребездә балаларыбыз бар иде. Сагыну хисләре кабат йөрәкләрдә дөрләп кабынды. Безне чәнечкеле тимерчыбык дөньядан айырса да, балаларыбыз өчен без бар, без яшибез. Алар безне көтәләр. Мин дә үз баламны күз алдыма китердем. Аның дөньяга туганына 5нче ай гына. Мин аны киткән чакта вагонга алып соңгы мәртәбә үпкән идем. Ә ул аерылышуны белгән кебек минем күзләремә карады. Муйныма сырышты. Шул килеш ул минем күңелемдә мәңгелек рәсем булып калды. Кая барсам да, ни эшләсәм дә, күзләремә тик шул рәсем генә күренә иде. Бу көнне без балаларыбыз турында озак сөйләштек. Шунсы кызык. Башка вакытта әгәр берәүгә балаң турында сөйлә әле дип әйтсәк, ул «Ни сөйлисең? Бала инде ул» дип кенә сүзен бетерер иде. Ә биредә ата кешеләр үз балалары турында шундый матур итеп сөйлиләр, тыңлаган саен күңел рәхәтләнеп тора. Һәркемнең баласы үзенчә яхшы, үзенчә матур һәм дөньяда иң акыллы иде. Үзеңнең балаң да шундый булгач, башкаларга ничек ышанмыйсың инде? Гаврилов исә шатлыгыннан авызын җыя алмый. Ул үзенең нәни кызын чынлап та күргән диярсең. Ул башкаларның сүзен тыңлап ләззәтләнә. Менә ул тагын рәсемне алып карый башлады. Карт немец нәрсә әйтте соң? Нигә ул 3 бармагын күрсәтте диде. Моны немец телен аңламасаң да, моны немец телен белмәсәң дә аңларга була, диде безнең арабыздан берәү. Немец әйтте. Мин солдат, син солдат, синең дә балаң бар, минем дә 3 балам бар, диде. Гаврилов аз гына уйланып торды да, этләр арасында да кешеләр бар икән, диде. Һәм лагерь капкасы ягына карап алды. Анда немец солдатлары постларын алышалар иде. 30 август 1941 ел. Көннәр узып тора. Шулай тагын күп еллар үтәр. Күп сулар агар. Дөньяда әллә нәрсәләр булып бетәр. Ә җир үз юлы белән кояш тирәсендә һаман әйләнеп торыр. Көннәр, айлар, еллар кабатланыр. Һәм бер вакыт 2041 ел җитәр. Календар битенә 30 август көне килеп чыгар. Димәк, нәкъ 100 ел узган булыр. Әле ул вакытта да менә бу көннәр турында сөйләрләр. Тарихчылар ул елларның архив киштәләрен актарырлар. Инде саргаеп беткән һәм хәрефләре тоныклана барган газеталарны, журналларны укырлар. Үз замандашларына безнең язмышлар турында яңадан газеталарга, журналларга язарлар. Калын китаплар чыгарлар. Юк, фашизмга каршы көрәштә кыелган кан ул авыр көннәр 100 елдан соң да онытылмас. Шул уңай белән мин сезгә, тарихчыларга, үз көндәлегемдә бер фоторәсем турында язып калдырырга тиешмен. Сез шулай архив киштәләрен актарган вакытта немецның бер газетасында ул рәсемне күреп аптырап калмагыз. Сез иң элек минем сүзләремә игътибар итегез. Ул рәсемгә 10-15 кеше төшерелгән булыр. Алар бик зур өстәл тирәсендә тезелешеп утырганнар. Кайберләре бик тәмле итеп сөяк кимрә, кайберләре бик зур телем икмәк тотып тәлинкәдән шулпа ашый. Һәр кеше каршында аракы шешәсе һәм стаканнар. Янәсе, кунаклар аш алдыннан төшереп тә алганнар. Ә арткы фонда ак калпак кигән һәм көләч кыяфәтле берничә повар күренә. Бу рәсем астына рус әсирләре безнең лагерьларда менә ничек яшиләр дип язылган булыр. Янәсе, сый-хөрмәт, рәхим ит. Бәлки, шушы рәсемгә карап кайберәүләр чыннан да гаҗәпләнерләр. Ничек була инде бу? Нәби Дәүли дигән бер кеше үзенең көндәлегендә нинди авыр газап һәм ачлык турында язган.
Немецлар әсирләрне әнә ничек ашатканнар ич? Кемгә ышанырга диярсез бәлки сез? Ләкин ялгышмагыз, тарихчылар. Мин ул рәсемнең ничек эшләнгәнен менә бу дәфтәремә язып калдырдым. Көннәрдән бер көнне безнең лагерьга ап-ак калпак кигән бик юан һәм кып-кызыл йөзле берничә немец керде. Алар артыннан лагерьга кечкенә генә машинада килеп җитте. Машинада муйнына берничә фотоаппарат таккан бер яшь кенә лейтенант килеп чыкты. Ул теге ак калпак кигән немецларга нәрсәдер әйтте. Тегеләр машинадан ящик чыгардылар. Аннан соң лейтенант лагерь вахтманнарына өстәл китергә кушты. Бер вакыт кызыл йөзле поварлар шул өстәл өстенә теге ящиклардан буш шешәләр чыгарып тезделәр. Аннан соң ак икмәк, кәстрүл, тәлинкәләр, кашыклар да өстәлгә куелды. Шуннан ерак түгел генә без исебез китеп күзәтеп тора идек. Фотоаппаратларын таккан лейтенант һәм берничә вахтман безнең янга килделәр дә, иң тулы йөзле әсирләрне сайлап алып, шул өстәл тирәсенә тезеп утырттылар. Бер повар кәстрүлне ачып, аннан итләре сыдырылып беткән сөяк кисәкләрен әсирләргә өләшеп чыкты. Икенчесе тәлинкәләргә әчегән сөт салды. Ә берсе ак икмәк кисеп өләште. Ач әсирләр ашый башладылар. Кайберәүләр сөяк кимергә кереште. Шул вакыт лейтенант аларны берничә мәртәбә рәсемгә төшереп алды. Аннан соң ул «Фертит» дип кычкырды. Поварлар шул сүзне ишетүләре булды, өстәлдән барлык ашамлыкларны тиз генә сыпырып җыеп алдылар да кире ящикларга тутырдылар. Көлешә-көлешә машинага утырышып китеп тә бардылар. Лейтенант та алар белән сыздыртты. Бер әсир эшнең нәрсәдә икәнен сизеп алып, башын селкеп торды да: «Каптык фриз кармагына», диде сузып кына. Мәсьәлә ачыкланды. Немец лейтенанты үзләренең газеталары өчен рәсем төшереп алды. Бәлки ул рәсемне листовкаларга басарлар. Ә листовкага Германиядә рус әсирләре ач тора дип дошман котку тарата, менә карагыз бу рәсемгә. Комментарий кирәкме? Дип язып куярлар. Һәм листовканы самолетлардан фронт сызыгына илтеп ташларлар. Рәсемгә төшкән әсирләр әлбәттә хурландылар. Ләкин соң иде инде. «Хаталандык», диде тагын бер әсир. «Хаталандык, ачык авызлар. Әйе, бу безнең хата иде. Ләкин бу хата киләчәктә тагын мондый 1000 хатаны булдырмаска сабак булды. Тарихчылар, шуны белегез, бу рәсем фальш». Доктор Василий Петрович. Инде август ахыры булуга карамастан, көннәр бик эссе. Лагерь әсирләр белән шыгрым тула. Аурулар көннән-көн күбәя бара. Бигрәк тә эч авыруы әсирләрне җәфалый башлады. Немецлар ауруларга ярдәм күрсәтү турында хәтта уйлап та карамыйлар. Үзләренә бездән берәр төрле ауру югар дип куркалар. Алар лагерьга бик сирәк керәләр. Анда да әсирләр янына якын килмиләр. Читтән генә күзәтеп торалар да тизрәк чыгып китәргә ашагалар. Хәер, без дә аларны сагынып көтеп тормыйбыз. Василий Петрович чыннан да доктор булып чыкты. Ул инде үзенең кем икәнлеген яшерми. Без аның полк кыр госпиталендә эшләгәнен һәм яралы солдатлар белән бергә әсир булганын белдек. Үзе белән бергә әсир төшкән кайбер солдатларны да ул лагерьда очраткан иде. Василий Петрович белән мин якынрак танышырга булдым.
Бүген мин аның белән озак сөйләшеп утырдым. Мин аңа үземнең Казаннан икәнемне әйттем. Василий Петрович үзенең кайчандыр Казанда практикада булганлыгын сөйләде. Ул Казанның бик күп урыннарын, хәтта шәһәр читендәге күлләрен дә белә икән. Тоткыннар һәр вакытта шулай күрәсең. Үзара сөйләшкәндә тормышта булган берәр уртак хәлне эзлиләр һәм табалар. Василий Петрович белән заманында бер шәһәрдә булуыбыз, шул шәһәрнең бер үк урамнарында йөрүебез безне бик күптәнге таныштар кебек якын итә иде. Бу бер-береңә ачыграк булырга, серләрне шикләнмичә уртаклашырга юл ача. Василий Петрович коммунист идеме? Мин ансын белмим. Мин сорамадым, ә ул әйтмәде. Ләкин ул чын рус кешесе иде. Аның ачык йөзе, аз гына зәңгәррәк күзләре беренче очрашканда ук күңелдә ышаныч тудыралар. Аның белән сөйләшкәндә ничектер кайгылар таралгандай була. Шуңа күрәдер ул бер вакытта да ялгыз калмый. Ул кем белән булса да һаман сөйләшә торган иде. Лагерда аны бик тиз белеп алдылар. Аурулар, яралылар аңа киңәшкә килеп йөри башладылар. Ул үзе дә хәлсез яткан аурулар янына бара. Аларның башын тотып карый, хәлләрен сораша. Ауруга ярдәм итәр өчен докторның кул астында бер төрле дару юк. Василий Петрович үзе өчен генә түгел, меңләгән ауру әсирләр өчен дә кайгыра. Доктор кешегә үз дусларының шулай ачлыктан, аурудан халак булуларын күреп торуы әлбәттә җиңел түгел иде. Нишләргә соң? Фашистан дару сораргамы? Ә ул бирерме? Бирсә, нинди дару бирер? Яшәтә торганнымы? Әллә тагын да тизрәк үтерә торганнымы? Мин Василий Петровичка үземнең күптән уйлап йөргән серемне ачарга булдым. Мин әле тормышымда беренче мәртәбә шундый авыр хәлдә калдым. Миңа кем беләндер киңәш итәргә кирәк иде. Минем өчен бу тимер чыбыклар аша иркен дөньяга чыгу уен түгел. Василий Петрович минем уйларымны тиз сизеп алды. Ул минем янга якын ук елышып утырды һәм бик әкрен тавыш белән генә: "Ничек соң аякларың? Авыртмыймы?" диде. "Хәзергә авыртмый әле." "Шулай. Ә күзләрең ничек? Яхшы күрәме? Колагың ничек? Яхшы ишетәме?" Ул минем җилкәмнән тотып, гәүдәмне селкетеп карады. "Әле көчең бар, җегет", диде доктор. "Ә сезнең аяклар ничегрәк соң?" дип сорадым мин. "Һәр хәлдә синнән калышмас идем." Минем эчемә шатлык йөгерде. Димәк, Василий Петрович юлга җыена. Ә юлда андый кеше белән бергә булуың ни тора? Василий Петрович тагын бер мәртәбә җилкәмә сугып алды. Әйтерсең, ул минем авыр уйларымны кагып төшерергә тели иде. "Аякларың исән булгач, җаеңны кара. Югыйсә соң булыр." "Ә сез?" дидем мин аны бүлдереп. "Ә мин?" диде ул, ашыкмыйча гына. "Качарга җыенмыйм." Мин кинәт бер туңып, бер эсселәнеп киттем. Аның сүзләрен аңлап җитмәдем бугай. Ләкин шул ук вакытта бу сүзләр минем йөрәгемне телгәндәй булды. Василий Петрович йөземә карап, минем кичерешләремне аңлады. "Мин качмыйм", диде ул тагын бер мәртәбә. "Кача алмыйм, чөнки качарга хакым юк. Мин доктор, аңлыйсыңмы? Мин биредәге авырулар, яралыларның гомере өчен үземне җаваплы саныйм. Качып котылган хәлдә дә мин гомерем буе тынычлык таба алмас идем. Әгәр син хәзер авырып ятсаң, мин сине ташлап китсәм, син үзең үк миңа ләгънәт яудырыр идең." Доктор бераз тынып торды. Мин аның йөзеннән күзләремне алмыйм. Аның сүзләренә исем китә. "Шулай, иптәш. Хәерле юл телим сезгә", дип, ул үз сүзен бетерде һәм урыннан торды. "Ә хәзер сез миңа булышыгыз", дип мине ияртеп китте. Без төрмә бүлмәләренең берсенә кердек.
Беріде аяқ басарлық орын юк. Әсирләр идәнгә тезелешеп утырганнар. Докторны күрү белән бүлмә җанланып китте. Иптәшләр, диде доктор, барыгыз да ишек алдына чыгыгыз. Яралылар калсын. Без бериде госпиталь оештырачакбыз. Югыйсә безне эпидемия фашистлардан булайрак кырып бетерер. Мин Василий Петровичның теләген аңладым. Ул көченнән килгән кадәр үз вазифасын үтәргә омтыла иде. Бу эш бик үк җиңел булып чыкмады. Әсирләр арасыннан берәү карлыккан тавыш белән: "Мин чыкмыйм, нишләп чыгыйм? Мин монда беренче булып урын алдым. Шунда калам", дип әрепләшергә кереште. Әлбәттә, аны гаепләрлек тә түгел иде. Чөнки ишек алдында ачык һавада газаплануга караганда бүлмәдә ни әйтсәң дә ышык һәм җайлырак иде. Докторның тырышып аңлатуы да мондый чакта барбер яхшы нәтиҗә бирмәс иде. Аш кешедә аң белән идарә итү тоткарлана. Мондый вакытта кискен һәм каты кул белән хәрәкәт итәргә кирәк. Василий Петрович каушап калмады. Ул гимнастеркасын артка сыпырып, билендәге бавын рәтләде һәм үзе смирно басып: "Встать!" дип кычкырды. Кинәт бүлмәдәгеләр барысы да аякка бастылар. Авырулар башларын күтәреп карап тора башладылар. Бу нәрсә? Бу инде күптән ишетелмәгән русча хәрби команда иде. Ул сүз шундый булып яңгырады, хәтта әсирләр бер минутка үзләрен армия строенда кебек хис иттеләр. Алар үзләре дә сизмәстән шул командага буйсындылар. Василий Петрович дәвам итте: "Мин, батальонный врач, сезгә буйрык бирәм. Авырулардан башкалар бүлмәне бушатыгыз", диде. "Вон как", диде бая бәхәс башлаган әсир. Ул тагын нәрсәдер әйтмәкче иде. Ләкин аның янында басып торган шактый таза буйлы солдат: "Иптәш батальонный врач, рөхсәт итегез", диде һәм үзе рөхсәтне көтмичә үк теге әсирне якасыннан тотып алып ишек янына китерде. Җайлап кына артына тизе белән төртеп чыгарып җибәрде. "Бар кабәхәт. Үз командирының сүзен тыңламасаң, фрисның итеген яла", диде. Бер минут эчендә булып алган бу хәл кешеләрне айнатып җибәрде. Чыннан да, яралылар, авырулар тышта яталар. Дөньяда дуслык дигән нәрсәнең барлыгы кешеләрнең әле генә исләренә төшкән шикелле булды. Докторга тагын сөйләп торырга туры килмәде. Әсирләр берәм-берәм бүлмәдән чыга башладылар. Доктор бу кызу канлы солдатны үз янына чакырды. Солдат аның каршына килеп смирно басты. "Вольно", диде доктор. "Таныш булыйк. Мин Василий Петрович. Хәзергә шулай гына булсын. Сез кем?" "Мин кече командир Фаттахов Зиннур, разведчик", диде солдат. Ул ни өчендер дулкынлана һәм аның сөйләвендә татарчалык нык сизелә иде. "Яхшы, иптәш кече командир. Сез бу бүлмәдә старший булырсыз. Биргә беркемне дә кертмәгез. Ә сез", диде доктор миңа карап, "идәнне сәбәреп чыгарыгыз." Доктор ишек алдына чыгып китте. Фаттахов Зиннур ишек төбенә басты. Мин идән сәбәргә тотындым. Бу эш ничектер күңелне күтәреп җибәрде. Әйтерсең, без әсирлектән котылганбыз да, менә хәзер безнең тормыш яңача башлана иде кебек. "Яхшы кешегә ошый", диде Фаттахов Зиннур. "Докторны әйтәм әле. Монда үзебезне карамасак, фрисның бик исе китмәс." Сүз шунда өзелеп калды. Инде бүлмәгә берәм-берәм яралылар, авырулар керә башлады. Фаттахов ишек яңагына тырнагы белән сыза барды. Ул бит лазарет башлыгы. Бүлмәдә ничә кеше ятканын иң элек аңа белергә кирәк булачак. Озак та үтмәде, Василий Петрович та килеп керде. Яралылар аңа өметле күз белән карыйлар. Чөнки алар өчен Василий Петрович бердән-бер ярдәмче иде. Василий Петрович җиңнәрен сызганды һәм бик авыр ыңгырашып яткан яралы солдат янына килде. Бүлмә тын калды. "Идәнне бик пөхтә сөбергәнсез. Рәхмәт", диде Василий Петрович, миңа бик ягымлы карап. "Чынлап әйтәм, рәхмәт дигән сүзне шундый җанга ятышлы сүз икәнен әлегә кадәр белмәйдем. Үзенең тормышы да кыл өстендә торган кеше сиңа рәхмәт әйтсә, ул гомергә онытылмаслык истәлек булып кала икән." "Тагын нишлим", дидем мин. Василий Петровичка булышасым килә иде. "Сезнең
үз ишигиз бар иш, dedi ул. Василий Петрович миңа хәерле юл теләйде. Кинәт ишек алдында немец командасы ишетелә башлады. Бу гадәттәге кичке тикшерү вакыты иде. Авырулар да, яралылар да ишек алдына чыгып, стройга басырга тиешләр. Василий Петрович тәрәзәдән ишек алдына карады. Берегез дә урныгыздан тормагыз, диде. Тагын кыйнарлар, диде кемдер, авырыңгырашып. Василий Петрович эндәшмәде. Ул бары тик агарынып, тешләрен генә кысты. Аның яңак сөякләре төртеп чыкты. Күзләре кысылды. Маңгай өстенә сызык-сызык юллар ятты. Барыгыз да ятыгыз, кузгалмагыз, диде ул. Һәм үзе ишек янына килеп басты. Син дә ят. Ыңгыраш, диде ул миңа. Мин авырулар арасына кирип сузылдым һәм ишемне тотып ыңгырашырга әзерләнеп куйдым. Тышта «Айн», «Свай», «Драй» дигән сүзләр ишетелә. Немец солдатлары бүлмәгә кирип йөриләр. Тимер дагалы итекләрнең тавышы якынлаша бара. Менә ишек ачылып китте. Ике солдат бүлмәгә килеп кирде. Аларны күрү белән Василий Петрович немецчә «Алле Кранкен», диде. «Вас», диде бер солдат. Һәм Василий Петровичны читкә этәреп, авырулар янына бара башлады. Немец солдатының күзләрен кан баскан. Йөзе тиле кешенеке шикелле мәгънәсез. Бите таш кебек шума. Василий Петрович аның юлына аркылы төште. «Их бин доктор», диде. Немец аптырап калды. Бу бары бер генә минут дәвам итте. Немец кулындагы резин көпшә белән кизәнеп, Василий Петровичка сугып җибәрде. Василий Петрович аппак стена кебек булып агарды. Ләкин аягына баскан килеш кала алды. Немец икенче кабат сугарга кулын күтәрә баштаган иде. Шул вакыт бер яралы әсир урыныннан торып аксый-аксый немецлар янына килде. Василий Петрович аны тотып алды. «Не эшлисең, җүләр? Рөхсәт итмим», диде. Солдат тыңламады. Ул йөзен шытып, авырсызланды да, аягына ураган бинтны сүтеп җибәрде. Аның балтыр ите бөтенләй шәреп беткән иде. Инде шыр сөякләре күренеп тора иде. Ул немецларны биредә, чыннан да авырулар ята дип ышандырмакчы булды. Ул шуның белән рус докторында кыйналудан коткарып калмакчы иде. Бер минут узмагандыр, яралы солдат чырайсыз калып, Василий Петровичның кулларына ауды. Ул аңын җуйды. Ике немец бер-берсенә караштылар. Бу жан үзгеч күренеш аларны артка чигендерде. Василий Петрович солдатны әкрен генә идәнгә яткырды. Әсир солдат бик яшь иде. Әле аның битенә пәке йөзе дә тимәгән. Василий Петровичның җилкәләре калтыранып китә. Ул шулай хушсыз яткан солдатка иелеп елый иде. Немецлар чыгып киттеләр. Бер көн иректә. Әгәр мин лагерь тормышын менә шулай көндәлек дәфтәремә язып барган булсам, бүген аңа соңгы нукта куелган булыр иде. Чөнки бу көнне мин лагердан качып киттем. Бәлки сез бу ничек булды дип сорарсыз. Мин үзем дә мондый мөмкинлекне әле тиз көтмәгән идем. Шулай да әйткәнемчә, качу турындагы уй миңа бер генә минутка да тынгылык бирмәде. Дөресен әйтергә кирәк. Мин Белоруссияны бөтенләй белми идем. Сугышта разведкада йөргәндә миңа штаб кушуы буенча Орша тирәләрендә берничә мәртәбә булырга туры килгәне бар иде. Мин инде барачак юлымны бер кадәр күз алдыма китерә ала идем. Тик мин бер мөһим хәлне истән чыгарып җибәргәнмен. Ансы хакында соңрак язармын әле. Бүген бер төркем әсирләрне лагердан эшкә алып чыктылар.
Алар арасына мин дә эләктем. Безне җимерек урамнар аша шәһәр читенә үк алып килделәр. Без биредә тәрәзәләре төтен белән каралып беткән, бер як стенасы җимерелеп төшкән бер таш бина күрдек. Немецлар әсирләрнең бер өлешен шушында күчерергә уйлыйлар булса кирәк. Без килеп җиткәндә, монда чәнечкеле тимерчыбык төялгән 2 машина туктап тора иде инде. Безне бина эченә алып керделәр. Бүлмәләрдән көйгән ит исе чыга. Шундый авыр ис иде бу. Безнең бер иптәшебез шунда ук укшый башлады. Немец бер кулы белән борнын кысып, икенче кулы белән идәнгә төртеп күрсәтте. Идәндә янып күмергә әйләнгән кеше сөякләре ята иде. Аларны кеше сөяге дип әйтерлек тә түгел. Дөресрәге, бу сөякләр инде көлгә әйләнгәннәр. Бары тик баш сөякләре генә үзләренең йомры формаларын җуймаганнар. Алар да кул тию белән сибелеп, күз алдында юкка чыгалар. Шул сөякләр янында түтәләре янып беткән мылтык көпшәләре һәм кул пулеметлары ауный. Идәнгә бик күп гильзалар сибелгән. Алар янып кып-кызыл булып калганнар. Әйтерсең, әле хәзер дә кызып торалар иде. Һәр тәрәзә турысында идәнгә җәелеп калган тапка карап, бу урында сугышчы ятканлыгын аңлап була иде. Моннан 10 көнлек менә шушы бинада безнең кызыл армеецлар батырларча сугыш алып барганнар. Бу таш бина героик бастионга әйләнгән. Һәм аның бусагасыннан атлап узардан элек меңләгән фашист башсыз калган. Батыр совет солдатлары үзләренең соңгы сулышларына кадәр көрәшкәннәр. Алар душман снарядлары бина стеналарын җимергәндә дә, бүлмәләрне ялкын урап алганда да чигенмәгәннәр. Бәлки, кайчанда булса бер вакыт бу бинаның стенасына аларның исемнәре алтын хәрефләр белән язылыр. Алар билгесез калмаслар. Ә хәзер безнең алда аларның көлгә әйләнгән сөякләре генә ята. Моны кем генә күрсә дә, совет солдатларының батырлыкларына сокланыр иде. Без шул көлгә әйләнгән сөякләрне җыярга тиеш идек. Кемдер бер калай тартма алып килде. Без сөякләрне шул тартмага тутырдык. Әлбәттә, кешелекне аз гына ихтирам иткән бәндә, хәтта фашист булса да, бу кеше сөякләрен кабергә җирләргә тиеш иде. Фашистлар бу турыда уйлый да белмиләр дисәң, һич хата булмас. Алар сугышта үлгән солдатларның сөякләрен чүпчәр һәм таш өеменә ташлаттылар. Мин моны бер кайчанда онытмам. Бу әле моңа кадәр һичбер вакытта да ишетелмәгән вахшилек иде. Моны әйтеп аңлатыр өчен сүз табылырмы? Безгә снаряд җимереп төшергән ташларны бүлмәдән ишек алдына чыгарга куштылар. Немецлар «Шнайль рус» дип ашыктыралар. Алар үзләре дә биредә озак калырга теләмиләр иде. Мин берничә таш күтәреп ишек алдына чыктым. Узып барышлый түбәнге катта ачып куелган бер ишеккә күзем төште. Эчтә караңгы иде. Бу нәрсә икән? Шул минутта ук башыма качу уе килде. Акыл яшен тизлеге белән эшли башлады. Кулымдагы ташларны өемгә илтеп ыргыттым да яңадан бинага кердем. Тәрәзәдән кырга таба карадым. Анда 2 километр ары кечкенә генә урман һәм тагын бераз узгач елга күренә. Ә тагын да аррак сыек кына төтен сыман туманда күкселләнеп зуррак урман җәелеп ята. Эх, тизрәк шунда китәсе иде. Мин яңадан таш кисәкләрен җыеп, ишек алдына чыктым. Бу юлы инде теге ишеккә шактый ук якын килеп уздым. Мин анда пар казаны һәм уралып киткән тимер трубалар күреп калдым. Димәк, бу бинаны җылыту урыны, котельня икән. Ни өчендер үземдә сизмәстән мин кызу йөри башладым. Яңадан бина эченә кердем, тагын тәрәзәдән карадым. Бу юлы инде мин шушы бина янында тегендә-монда өем ташланып яткан цемент трубалар күрдем. Алар бик юан, хәтта кеше сыярлык иде. Яңадан ташлар күтәреп ишек алдына чыктым. Ташларны бу юлы өемгә илтмәдем. Туп-туры ачык ишектән котельняга кердем. Бәхеткә, сакчылар ниндидер бер ялтырауыклы тартма ачып маташалар иде. Мин караңгы подвалдан аларга карап тордым.
Әлбәттә, алар мине күргән булсалар, 1 минут та узмыйча минем арттан керерләр иде. Мин дә аларның килүләрен күрсәм, таш күтәргән килеш кире чыгар идем. Ләкин сакчылар үз эшләрендә булдылар. Алар теге тартмада берәр кыйммәтле нәрсә юкмы дип, капкачын ачарга телиләр иде бугай. Башка әсирләр дә бинага бер кереп, бер чыгып йөриләр. Мин ташларымны идәнгә ташлап, тирә-ягыма карандым. Күз караңгыга яләшеп җитте. Йөрәгем үземә ишетелерлек булып сикерә. Ниндидер шашкын хис тәнемне калтырата. Кинәт мин бер стенада тагын бер ишек күрдем. Илгечне күтәрдем. Ишекне әкрен генә ачтым. Анда шактый зур бүлмә бар. Уртада зур су чаны тора. Аңа берничә торба тоташкан. Мин шул чанны әйләнеп икенче якка килеп чыктым. Стенада мазутланып беткән комбинезон эленеп тора. Идәндә бер иске кепка ята иде. Бу кочегарның кабинеты булган күрәмсең. Ашыгырга кирәк иде. Һәр минут исәптә. Вакыт-вакыт тирә-якка колак салам. Арлы-бирле йөргән аяк тавышлары гына ишетелеп куя. Әле тыныч. Мондый кискен минутта кеше үзен шашкан кебек хис итә икән. Уйлар баштан шундый тиз кичәләр, аларны яшен тизлеге белән үлчәп булмас иде. Мин бүлмәдә арлы-бирле йөрим. Тирә-ягыма тиз-тиз каранам. Нишләргә? Ничек качарга? Кинәт минем аяк астымда идәнгә җәйгән калай сыгылып китте. Мине ул калай астында ниндидер бушлык барлыгын сизеп алдым. Көчкә генә шул калайны күтәрдем. Йөземә кинәт көн яктысы килеп бәрелде. Бу нигә булай? Идән астында яктылык. Мин башта аңышмыйчарак тордым. Боя тәрәзәдән күргән цемент трубалар менә шушында куелырга тиеш булганнар ахрысы. Сугыш башлангач, бу эш туктатылып калган. Бары тик стена астына канау гына казып өлгергәннәр. Идән астына яктылык әнә шуннан төшә иде. Мин түбәнгә сикердем һәм калайны яңадан үз урынына шуыштырып куйдым. Хәзер инде иреккә чыгарга бер генә адым калды. Ләкин бусы иң авыры, иң куркынычлысы иде. Стена астыннан шуышып канауга чыктым һәм бинадан ераклаша башладым. Шулай да шатланырга иртә иде әле. Бина тәрәзәсеннән берәр немецны күрүем мөмкин. Бәхеткә, канау эченә төшерелеп куелган трубалар ерак түгел иде. Мин шул урынга китеп, труба эченә кердем һәм бераз тынычланып сулыш алдым. Инде мин качуыма нык ышанган идем. Трубалар эченнән шулай шуышып бара торгач, тирли башладым. Димәк, монда һава азрак иде. Туктадым һәм төн җиткәнче шушында посып торырга булдым. Менә төндә килеп җитте. Алда, бик еракта, кечкенә генә тишек булып күренгән яктылык әкрен генә сүнде. Мин трубалар эченнән чыктым. Кая барырга хәзер? Әлбәттә, шәһәргә кергә ярамый. Ә якын авыл кайсы якта? Мин караңгыда иелеп карый-карый ерактан кара стена булып күренгән урман ягына таба киттем. Бу якын урманнарда немец частьлары урнашканын белә идем инде мин. Әкрда бар тик таң атканчы гына барырга мөмкин. Димәк, миңа урман читләтә кыр буйлатып юл алырга кирәк. Киттем. Тик бу әле юлны белеп бару түгел иде. Минем исәп качкан урнымнан ераклашу иземне җую иде. Бераз барганнан соң шәһәр еракта калды. Август айында әле төн кыска була. Ә качкынга төн тагын да кыскарак булып тоела. Таң атканчы берәр авылга кереп, өстемдәге хәрби киемемне алыштырып, миңа цивильный кешегә әйләнергә кирәк. Чөнки немецлар беренче көннәрдә гражданский киемдәге кешеләргә кагылмыйлар иде. Янәсе, алар мәрхәмәтле, гражданнарга ирек бирәләр. Янәсе, аларны бары тик хәрбиләр генә кызыксындыра. Хәрби булмаганнар теләсә кайда, теләсә нишләп йөрсеннәр. Алар бит Германия оккупациялап алган җирдә яшиләр. Алар иреклеләр димәкче иде фашистлар. Бу алдау иде. Немецлар теләсә нинди юллар белән булса да
оккупацияда калган халыкны үз якларында тыныч тотарга телиләр. Халык исә моны тиз төшенде. Әсир булмаган күп кенә солдатлар гражданнар киемен киеп үзебезнекеләр ягына яки партизаннар отрядына кушыла алдылар. Минем уемда шундый иде. Төн йолдызлы, ләкин караңгы. Ял итәргә утырдым. Тирә-якта әледән-әле немец машиналарының утлары балкып китә. Аларның яктысында очсыз-кырыйсыз сузылган кара колонналар күренеп кала. Танк чылбырлары тавышы ишетелә. Дошман колонналары алга бара. Мин шул якка таба йөземне борам. Анда, офык өстендә кызыл шәүлә балкып тора. Бер көчәеп китә, бер сүрелә. Гүя ул яктан таң атып килә. Кинәт шул кызыл офык йөзендә яшен аткан шикелле утлы сызыклар чагылып уза. Анда сугыш бара. Анда фронт. Минем дә юлым шул якка таба. Мин күккә карадым. Меңләгән йолдыз нәрсәдәндер курыккан шикелле дер-дер калтырап җемелдәшә. Әнә киек каз юлы да сызылып чыккан. Ул челтәрле тасма кебек үтәли күренә иде. Әле күптәнме шушы көмеш юлдан кыр казлары каңгылдашып узалар иде. Ә хәзер аларның тавышлары тынган. Яз килгәч, алар барбер үзләренең илләренә кайтырлар. Ә мин туган якларыма кайчан кайтырмын? Эх, тизрәк кайтасы иде. Дусларны күрәсе иде. Миңа моңсу булып китте. Үзләремнән ирексез салкын тамчылар атылып чыкты. Ул тамчылар битем буйлап агып төштеләр. Мин шунда гомеремдә беренче тапкыр күз яшенең тозлы икәнен татыдым. Әйе, мин еладым. Үз илемдә мин беренче мәртәбә ятим калган идем. Мин урынымнан тордым. Дөресе, мине кемдер сискәндереп торгызды кебек. Мин тагын алга киттем. Офык тиз яктыра башлады. Ашыгырга кирәк. Кинәт сул ягымда шактый биек ярлы елга күрдем. Хәтерем алдамаса, бу Березный елгасы иде. Мин елга ярына килеп җиттем һәм яр астына төшеп, тирә күздән яшеренеп бара башладым. Елгада батып калган машиналар чыгарылмаган әле. Кай сауган, ватылган, кайберләренең көпчәкләре генә күренеп тора. Биредә кызу сугыш барган. Инде таң атып килгәндә, мин бер кечкенә генә авылга җиттем. Иң элек биредә янып беткән өйләр урынында кара багана кебек басып торган морҗаларга күз чалынды. Алар ерактан ничектер кара кием кигән хәерчеләргә охшайлар иде сыман. Авылда әле беркем дә күренми. Немецлар юк. Мин тынычланып киттем. Авыл артындагы бәрәңге бакчаларына җитүем белән буразны арасына сузылып яттым. Иртәнге салкынчык битемә тиде. Бәрәңге сабакларыннан яңгыр кебек шыбырдап тамчылар коелды. Арганлык бетә төште. Салкынчык мине хәлләндереп җибәрде. Алда түбәсе алынып ташланган сарай, аррак морҗасы кыелып төшкән үй күренә. Морҗаның яртысы яңадан салына башлаган иде. Димәк, кемдер биредә үз хуҗалыгын аякка бастырырга маташа. Биредә кем яши? Мин буразнада яткан килеш хуҗаның өйдән чыкканын көтәргә булдым. Озакта үтмәде, ишек ачылды. Һәм аннан шактый олы яшьләрдәге таза гәүдәле бер кеше килеп чыкты. Өстендә чиккән якалы күлмәк, билен чуклы бау белән буган иде. Бу минем күңелемә ниндидер шик төшерде. Аңа күренмәскә тырыштым. Ул исә инде мине күреп алган иде. Минем монда килгәнне тәрәзәдән карап торган булса кирәк. Ул миңа якын килде. Тор, улым, тор. Курыкма. Үзебезнекеләр ич, диде. Шикләнүем юкка булган икән. Бу җылы сүзләр мине эретеп җибәрде. Әйдә, өйгә кер. Арыгансың, ял ит, дип карт мине култыгымнан алды. Без өйгә кердек. Карчык, тор. Аш әзерлә, кунак бар, диде хуҗа. Арткы бүлмәдән хуҗаның хатыны күренде. Ул ире өчен генә карчык иде. Әле шактый яшь һәм матур гына бер хатын иде ул. Башта ул миңа бик сәерсенеп карады. Аннан соң сузып кына, хәтта теләр-теләмәс диярлек, ала икән дип куйды. Ир белән хатын бераз күзгә күз карашып тордылар. Мин бу күзләр очрашуында ниндидер эчке бәрелеш барлыгын сизеп алдым. Мөгаен яшьләре ягыннан тиң булмагангадыр дип уйладым.
Хатын кухняга чыгып китте. Хуҗа, тизрәк бул дип кычкырып калды. Мин үй ишен карый башладым. Хуҗа кесәсеннән тәмәке чыгарып миңа сузды. Тартып җибәр, егет, диде. Үзе дә газетадан кәҗә аягы ясап, төтөнли башлады. Димәк шулай, диде хуҗа, сузып кына. Сугыш бетте диген. Ничек бетте, дидем мин гаҗәпләнеп. Шулай инде, күрмисезмени, диде хуҗа. Үзе көрәк сакалын сыйпап куйды. Аннары көләргә тырышып карады. Тик бу бик ямьсез чыкты. Аның калын иренле авызы эчендә сары, калын тешләре генә күренеп торды. Дөресрәге бу көлү түгел, ыржаю иде. Шаярасыз, дидем мин. Юк, чынлап әйтәм, улым. Синең өчен, минем өчен сугыш бетте. Әнә, күрәсеңме, ди бул, тәрәзәдән ишек алдына күрсәтте. Анда яңа тарантас, ачык сарай ишегеннән ат күренә иде. Бер читтәрәк тимер сука һәм койма буена куелган тырма да бар. Үземнең хуҗалыкны төзеп җибәргә уйлыйм әле, диде карт, һәм бик канәгать төс белән мыекларын өскә таба бөтереп җибәрде. Теләсәң кал, егеткәй, миндә эшләрсең. Буш итмәм, әлбәттә. Эшләгән хакың алырсың. Бара-бара үзеңә дә йорт салырсың, өйләнерсең. Менә сиңа яңа тормыш. Хуҗа минем җилкәмә сугып алды. Аннары туп-туры күзләремә карап. Әй, егет, сөякләрең генә шалтырап калган. Бу хәлең белән кая барырга уйлыйсың, диде. Эчем пошып китте. Ничә көн ашамаган булсам да, бу өйдә каласым килми башлады. Мин кергән йортның хуҗасы мин уйлаган кеше түгел иде. Ул миңа немец кебек үк куркыныч булып күренде. Бу мине үзенә батраклыкка ялларга тели дип уйладым мин. Һәм чыннан да, бу хак иде. Совет власте елларында эчтән генә тынып торган бу кеше хәзер аякка басырга тели. Аның эчендә мужик корты яңадан уянган. Ул немецларның сугыштагы вакытлы уңышы белән бөтен дөньясын оныткан. Кыскасы, бу мужик реставратор иде. Миңа бер генә стакан су бирсәгез иде, дидем мин хуҗага. Авызым кызган, көл сипкәндәй ут кебек яна иде. Бәлки, сезгә берәр стакан сырада зарар итмәс, дип, карт өстәл өстендәге зур кувшинны ала башлады. Юк, су гына бирегез, дидем мин. Ул арада кухнядан хуҗа хатыны килеп чыкты. Өстәлгә бәрәңге, икмәк һәм шактый зур кисәк дуңгыз ите китереп куйды. Солдат, утыр, ашыйсың килгәндер, арыгансың, диде. Мин өстәл янына утырдым. Тик ашый башлардан элек хуҗага үземнең җавапны әйтергә тиеш дип санадым. Мин әлбәттә сездә калырга уйламыйм, дидем. Минем кем икәнне беләсез. Мин үзебезнекеләр янына барырга дип юлга чыктым. Миңа бер кием табып бирсәгез, рәхмәт әйтер идем. Ансы өчен кайгырма, аша, солдат, дип хуҗа хатыны мине сыйларга кереште. Син кайсы яктан соң, диде хуҗа. Татарстаннан. Балаларың бармы, дип өстәде хатын. Бар, дидем мин. Сүземне хуҗа бүлде. Татарстан моннан кояш баешы кебек ерак. Аннан соң синең әле фронт аша үтәсең бар. Фронт аша үткәч сине туган илеңә кайтарып җибәрделәр дип уйлыйсыңмы? Шулай иткәннәр, ди, көтеп тор. Хуҗа минем каршыма чыгып, арлы-бирле йөри тагын сөйләп китте. Ярар, фронтны чыктың, ди. Аннары нәрсә? Аннары, егеткәй, кулыңа тагын мылтык аласың да, әйдә сугышка, ягъни үләргә. Яшәргә кирәк. Анда синнән башка да солдатлар җитәр әле. Бу сүзләре белән хуҗа мине яңадан үзенә калырга өндәмәкче иде булса кирәк. Шул вакыт урамда мотоцикллар тырылдаган ишетелде. Хуҗа атылып торып ашыга минем алдымнан аш-суны алып хатынына бирде. Тиз, кухняга, диде. Хатын чыгып китте. Хуҗа тәрәзәдән урамга карады. Безнекеләр, дип сузып кына әйтте ул. Аның безнекеләр дигән сүзе миңа кабат кемнәр алар дип сорарга урын калдырмады. Мин мотоцикл тавышыннан ук аларны танып алган идем инде. Миңа тизрәк кием бирегез. Мин тизрәк китим, дидем аңа. Хуҗа җавап кайтарга өлгермәде, кухнядан аның хатыны кием күтәреп килеп керде. Хуҗа аны күрү белән ышынып барды да киемнәрне хатыны кулыннан тартып алды. Ахмак,
Башың бармы юкмы синең дип аңа кизәнде. Немецлар күрсәләр, иң биек баганага асарлар, сине дә, мине дә, дип урамга чыгып китте. Бу өйдә миңа өмет бетте. Мин тиз генә бәрәңге бакчасына чыгып качарга уйладым һәм ишеккә килеп кагылдым. Ишек тышкы яктан бикле иде. Мин тәрәзәгә юнәлдем. Инде урамда ике немец капка төбенә килеп туктаган иде. Бары бер генә көнгә сузылган азатлык ят капка төбендә бетте. Немецлар мине алып чыкканда, мин ачу белән хуҗаның йөзенә карарга теләдем. Ул яны белән тора иде. Шунда мин аның беләгенә бәйләнгән ак тасманы күрдем. Шул тасма уртасында фашист свастикасы төшерелгән иде. Димәк, мин козгын ясына үзем килеп кергәнмен. Бу йортта немецлар куйган староста яши икән. Яңадан тоткынлыкта. Бүген төне буе яңгыр яуды. Иртә белән күк йөзе юып куйган кебек зәп-зәңгәр булып ачылды. Әйтерсең, җир өстендә зәңгәр түбәле бик зур чатыр корып куйганнар. Агач яфраклары инде сап-сары. Алар җил искәндә берәм-берәм өзелеп төшәләр. Кошлар төркем-төркем җыелышып очалар. Каядыр ашыгалар. Сугыш узган кырларда, янган урманнарда аларга тукланыр өчен нәрсә калган соң? Кошларның булай ашыгып очуларын күреп, безнең күңелләр жу итеп кала. Көз турында хәбәр ич бу. Әйе, көз килә. Минем күңел ярсуыннан туктамаган әле. Кичә генә бит мин инде качтым, бу газаптан котылдым дип уйлаган идем. Ә бүген яңадан лагерда. Яңадан минем язмыш яшәү белән үлем арасына килеп кысылды. Яшәү бик еракта, ә үлем бик якында. Барактан ишек алдына чыктым. Ишек алды әсирләр белән шыгырым тулы. Барысы да кояшлы якка чыгып утырганнар. Биредә җылы, рәхәт. Кайберәүләр күлмәкләрен салып, йөзләрен чыта-чыта һөҗүм алып баралар. Кайберәүләр чокырга җыелып калган яңгыр суларын котелокка җыеп йөриләр. Ә кайберәүләр йөзләрен кояшка куеп, һич селкенмичә рәхәтләнеп кенә утыралар. Әйтерсең, аларга дөньяда шуннан башка бер нәрсә дә кирәкми иде. Мин бу лагерда беренче төнемне кундым. Биредә минем танышлар юк. Мин лагерь буйлап йөреп киттем. Бу Борисов шәһәрендәге лагерь иде. Биредә сугышка кадәр хәрби часть урнашкан булган. Ә хәзер җимерелгән казармалар һәм туздырылган гаражлар гына калган. Немецлар бу лагерьне корганда шактый зур осталык күрсәткәннәр. Шәнечкеле тимер чыбыкларны тигез итеп уратылган баганаларга тарттырып чыкканнар. Ул чыбыкларга аркылы үреп, тагын чыбыклар уздырганнар. Аркылы үрелгән чыбыкларның бер очы җиргә кадалган, икенче очы югарыда сәнәк җәпләре кебек тырпаеп тора. Бу тимер чыбыклы койма аша кеше түгел, зуррак мәче дә чыга алмас. Немецны ул гына да канәгатьләндереп җиткермәгән. 1-2 метр чигенеп, тагын бер койма ясаганнар. Шул ике койма арасында сакчылар йөреп тора. Монсы инде сакчыларның үз җаннарын саклау өчен кирәк булган. Лагерь эченнән коймага 5 метр кала агач казыклар утыртылган. Аларга фанер такта кадакланган һәм коймага якын килмәскә дип язып куелган иде. Моннан качарга мөмкинме дигән уй тагын минем башыма килде. Ләкин бу шәнечкеле коймаларга карап, авыр сулап уфтанырга гына мөмкин иде.
Лагерь үзенең алгы ягы белән шәһәр эченә кереп тора. Артта бушлык, уйсу җир һәм аррак тагын шәһәр урамнары башлана иде. Качарга өчен бу як уңайлырак, ләкин бу якта койма 3 рат корылган. Бер-берсеннән ерак түгел вышкалар куелган. Лагерьнең урта бер җирендә иске такталардан аннан-моннан гына кадаклап бер сарай кебек нәрсә ясалган. Тәрәзәләреннән пар чыгып тора. Бу әсирләргә баланда пешерә торган урын. Лагерьнең икенче башында таштан салынган озын сарайлар күренә. Булары заманында склад булган. Хәзер анда рус офицерлары бикләнеп тора. Бу лагерьда офицерларны солдатлардан аерып өлгергәннәр иде инде. Мин тагын алгарак киттем. Менә койманың теге ягында янәшә калган 3 бик зур баз. Булары нигә? Күп уйланырга туры килмәде. Койма буендагы барактан носилкалар күтәреп чыккан әсирләр күренде. Носилкаларда үлгән әсирләр ята иде. Мин баскан җиремдә катып калдым. Койманың теге ягында сакта торган немец капканы ачты. Һәм носилка тотып килүчеләр парлап шул капкадан чыга башладылар. Немец кул дәфтәренә нәрсәдер яза барды. Арттан тагын бер немец күренде. Ул үлек илтүчеләрне саклап килә иде. Носилка күтәргән кешеләр 3 базның берсе янына килеп туктадылар. Һәм носилкадан үлекләр берәм-берәм базга төшеп киттеләр. Немец баш читеннән аларга озак карап торды. Аннары үлекләрнең терелеп качмауларына ышанган кебек кулын селекте. Бер әсир шунда куелган мичкәдән чиләк белән апара сыман бер сыйыкчы алды да үлекләр өстенә сибеп чыкты. Җил белән борынга әче хлор исе килеп бәрелде. Мин йокыдан уянган кебек кинәт аңыма килдем. Булар әсирләрне күмәргә дип инде күптән казылып куелган каберләр икән. Тәнем салкынайып китте. Башымны меңләгән энеләр чәнештеләр кебек. Әллә егет, үзеңә урын карыйсыңмы диде кемдер? Мин сискәнеп киттем. Әйтерсең, каяндыр кешегә күренми торган җирдән үлем үзе миңа эндәшә. Мин тавыш килгән якка борылдым. Артымда гына бер әсир басып тора иде. Әлбәттә, мондый дурфа сүз өчен беркемне дә гафу итмәс идем мин. Ләкин янымда үзем шикелле үк әсир иде. Шуның өстенә аның әйткән сүзе дөреслеккә дә бик якын. Сез үзегезгә ул урынны миннән дә элегрәк алгансыз бугай, дип мин моңа катырак итеп әйтергә тырыштым. Бу сүзләргә аның бер дә кәефе китмәде. Ул миңа тагын да якынрак килде. Белеп булмый, дускай. Монда бөтен шәһәрне йортларын иләре белән күмеп куйсаң да урын калыр әле, диде. Бу дөрес иде. Базларның киңлегенә, тирәнлегенә караганда лагерьда ничә мең кеше булса да сыячак иде. Бу базлар бер караганда мәңге туймас аждаһа үзләре кебек. Үлекләр көтеп торгандай күренә. Күренә генә түгел, чыннан да шулай. Димәк, фашистлар безне беребезне дә калдырмыйча үтереп бетермәкче һәм өстебезгә хлор сибеп, шул базларга күмеп куймакчы булалар. Без койма буенда ике әсир үлекләрне күмеп кайтучыларга сүзсез генә карап торабыз. Носилка күтәреп килүчеләр тагын да мескенрәк булып күренәләр. Башлары түбән иелгән, күз карашлары җиргә текәлгән. Алар үзләре дә менә хәзер җиргә урлар кебек иде. Урамда үтерү. Көннәр артыннан көннәр уза бара. Тышта беренче карлар күренгәли башлады. Инде кояш та бездән үзенең йөзен бурды кебек. Әсирләр бараклардан чыкмыйлар. Алар бер-берсенә сыеныбрак утыралар. Ватык тәрәзәләрдән җил сызгырып керә. Баракларда һава тынчу. Ниндидер сасы ис күкрәкләрне кыса. Анда-монда ыңгырашкан авызлар ишетелә.
Үлүчеләр көн сайын арта бара. Лагерга һаман яңа әсирләр килеп тора. Лагер үлем конвейерына әйләнде. Алгы капкадан тере кешеләр керә бара, артка капкадан мәетләр чыгып тора. Биредә кешенең гомере көн озынлыгы белән генә үлчәнә. Бер көнне безне иртүк ишек алдына куып чыгардылар. Тышта кар катыш яңгыр ява. Аяк асты пычрак. Салкын сөякләргә кадәр үтә. Барак ишек төпләренә немец солдатлары килеп басты. Бер кемне дә эшкә кертмиләр. Барактан чыгарга теләгәннәрне кыйнап тышка куалар. Барактан чыгарга теләмәгәннәрне кыйнап тышка куалар. Янәсе, немецлар чисталыкны сакларга теләү нияте белән барак һавасын алыштырга карар иткәннәр. Юкса эпидемия кузгалуы мөмкин имеш. Әсирләрнең күбесенең өстендә гимнастерка, бик сирәгендә генә шинель. Аякларда да итекләр тузып бара. Башта пилотка. Бу меңләгән кеше бүген я иртәгә үлеп бетергә тиеш кебек иде. Ләкин кеше үлемгә тиз генә бирешми. Йөрәгенең соңгы тибешенә кадәр сугыша. Без дә көчебездән килгән кадәр үлем белән тартыштык. Минем итекләрем тузды. Нишләргә? 2 такта кисәк алдым да асларына шакмаклар кактым. Болай гына бик озакка бармас дип өстән урап-урап аягыма бәйләдем. Басып йөргә җайсыз булса да аякларга су үтмәйде. Мондый универсаль аяк киемнәрен бик күпләр кулландылар. Минем шинелем юк иде. Гриша, яңа иптәшем, үзенең шинеле астына мине дә сыендыра. Кайбер шаяннар безгә тәвә кышы дип исем тактылар. Ләкин алар үзләре дә шундый ук үршәкле кошларга охшыйлар иде. Ашау-ичү турында миңа күп язып маташырга туры килми. Безгә көнгә бер мәртәбә ярдырмаган карабыдай салган су бирәләр. Ул да кеше башына яртышар литр гына була. Мин бит әле безне бараклардан ишек алдына куып чыгардылар дип әйткән идем. Менә көн уртасы җитеп килә. Без әле һаман тышта басып торабыз. Суык эшкә үтә. Без бер урында таптанабыз. Читтән караганда бер юлы меңләгән кеше бии диярсең. Лагерның шәһәр як кыймасы буенда әсирләр күбрәк җыелган. Вахтманның кычкыруына карамастан, әсирләр кыймага һаман якынрак киләләр. Урам яктан шәһәр кешеләре, бигрәк тә хатын-кызлар күбәйгәннән күбәя. Аларның кулларында төргәкләр, кием салым әйберләре дә күренә. Немецлар бу хәлне күреп, кыйма буена тагын солдатлар җибәрделәр. Үзеннән-үзе бер дә көтмәгәндә бөтен лагерь шәһәр ягына йөз белән борылды. Әйтерсең, хәзер митинг башланырга тиеш иде кебек. Кинәт шәһәр кешеләре арасыннан бер хатын: "Улларым, сезнең арагызда Валерий Иванов дигән кеше юкмы?" дип кычкырды. "Әтисенең исеме ничек?" диде бу яктан берәү. "Кузьмич, Кузьмич улым", диде баягы хатын. Ул шактый якын килде. Безгә аның ак чәчләре күренә иде. Валерий безнең арабызда табылмады. Хәтта аны белүче кеше дә чыкмады. Карт ана яшьле күзләрен сөртә-сөртә башын селкеде. "Бәхетсезләр, мескенкәйләрем", диде ул. Кинәт безнең арабыздан "Дуся!" дигән тавыш ишетелде. Теге яктан бер яшь кенә кыз йөгереп кыйма буена килә башлады. Бу яктан әсир дә аңа ташланды. "Хальт! Хальт!" дип кычкыра-кычкыра немец солдаты кызның алдына чыкты. Кыз туктамады, ул "Абый! Абый, Петя!" дип бөтен көченә кычкыра-кычкыра тимер чыбыклы кыймага таба омтыла иде. Солдат аның кулыннан тотып алды һәм бар көченә артка атып җибәрде. Кыз егылды да, шунда ук сикереп торып, кыйма аша бу якка төргә кыргытты. Әсирләр төргәкне һавадан ук тотып алдылар һәм шул ук вакытта газеталарга төрелгән әйберләр, кием салымнар ява башлады. Теге әсир тимер чыбыкларга якын ук килеп җитте. "Сеңлем, Дусинка" дип ул читлектәге кош кебек арлы-бирле атыла иде. Немец солдат аңа мылтыгын төзәде. "Сорюк, сорюк", диде ул. Ачлыктан хәле беткән әсир ябык куллары белән тимер чыбыкка тотына-тотына җиргә иелеп төште. Кыйманың аргы ягында моны күреп торган халык бер юлы кыймага таба ташланды. Вышкадан мылтык тавышы яңгырады. Кемнәрдер кычкырып артка чигенделәр. Тик шуннан соң гына "Таралыгыз, атам" дигән тавыш ишетелде. Ләкин бу соңгы күрсәтү иде инде. Дуся бөтен лагерь алдында уранда бер ялгызы кулларын як-якка җибәреп хәрәкәтсез ята иде.
Титанның үлеме. Безнең лагерьга читтән беркем дә кертелми, беркем дә чыгарылмый. Шуңа да карамастан, лагерьда яңа хәбәрләр һаман тулып тора. Гаҗәп, кайдан килә иде соң бу хәбәрләр? Кайчакта мин шул турыда уйланам. Бәлки, лагерьда чыннан да фронт хәлләрен белеп торучылар бардыр. Бәлки, кайдадыр үзенә күрә яшерен информбюро эшли торгандыр. Юк, бу хәбәрләр таралуына башка сәбәпләр дә бар. Тоткынлыктагы кеше рух азыгы эзли. Ул үзенең һәр сәгатен ниндидер өметләргә баглап яши. Әгәр аны аз гына тынычландыра торган хәбәр әле ишетелми икән, әсир аны үзе уйлап чыгара. Ул хәбәр башта кеше ышанмаслык уйдырма була. Ләкин телдән телгә күчеп йөри торгач, әлеге уйдырма чын барлыкка якынлаштырыла. Кемдер ул хәбәргә үз фикерен өсти, кемдер аны хыялында арындыра һәм тора-бара күңел өчен генә сөйләнгән хәбәр әлеге сүз иясенең үзендә ышандыра башлый. Бүген бер кызык хәбәр ишеттек. Кемдер әйткән, имеш, озакламый Рождество бәйрәме булачак. Немецлар шул изге бәйрәм хөрмәтенә әсирләргә ак икмәк, итле аш, тәмәке бирәчәкләр имеш. Шунсы кызык. Кичкә кадәр бу хәбәр әллә ничә вариантка кереп бетте. Барысын бергә санап әйткәндә, немецлар безгә Рождество көнендә 16 төрле ашамлык бирәчәкләр булып чыга иде. Шулар арасында мармелад, шоколад кебек әйберләр дә бар. Бу хәбәрне ишеткәч, Гриша рәхәтләнеп көлде. Ну, уйлап табалар да соң инде. Ләкин бер әйбер керми калган әле. Камчыны онытканнар. Ансы хак инде, диде ул. Аннары исе китмәгәндәй генә. Карарбыз, күрербез дип куйды. Аның гомумән былай салкын сөйләшүе минем ачуымны китерә. Әйтерсең, аның бер нәрсәгә дә исе китми. Хәтта бер кайчанда ашыйсы да килми иде. Ну, син, Гриша, таш икәнсең, дидем мин аңа. Нәрсә генә әйтсәң дә ышанмыйсың. Эх, малай, таш булып булса яхшы булар иде ул. Салкын да үтмәс иде, ачлык та йөдәтмәс иде. Немец суккан сайын йодрыгын авызына кабар иде. Гриша эшсез торырга яратмый. Ул күлмәгенә төймәләр такты, йыртыгын ямады. Ә хәзер иске чүпрәкләрдән бияләй тегеп утыра. Кеше бер-берсен кайгыда сыный диләр. Бу дөрес. Кеше бер-берсе белән бәхәсләшмичә дуслаша алмый дип тә әйтер идем мин. Бәхәстә хаклык туа диләр. Бәхәстә шулай ук дуслык та туа. Бәхәс вакытында кеше бер-берсе каршында йөрәген ача. Минем дә Гриша белән шундый бәхәскә керәсем килә иде. Гриша исә һаман салкын канлы булып кала бирде. Ул күп сөйләргә яратмый. Сөйләүче кешене дә тыңламый кебек. Шуларда кай җире беләндер ул миңа якын. Мин лагерь ишек алдына чыгып, озаграк йөри калсам, ул "Кайда йөрисең син? Әллә кино карап кайттыңмы?" дип ачулана торган иде. Бу сүзләрдә мин җылылык, туганлык сизә идем. Шуны әйтергә кирәк, лагерьда әсирләр икешәр-өчәр кеше бергә кушылып, дус булып яшиләр иде. Нәрсә тапсалар да бергә бүләләр. Бер-берсенә ярдәм итешәләр. Булай яшәүне язмыш үзе китереп чыгарды. Бу авыр тормышта икенче төрле яшәргә мөмкин дә түгел иде. Гришаның карарбыз, күрербез дигән көне килеп җитте. Бу искечә 25 декабрь көне иде. Мин йокыдан уянганда, Гриша снаряд ватыгыннан ясаган котелогын таш кисәге белән кырып утыра иде. Тик тормаш җанда инде син, Гриша, дидем мин аңа. Кулларыңны бәйләп куярга кирәк синең. Бүген Рождество, иптәшем. Тор, югыйсә мармелад алырга кичегербез, дип әче итеп көлде ул. Көн уртасында безнең лагерьда менә нәрсә булды. Кемдер: "Егетләр, ишек алдына чыгыгыз, кызык бар", дип кычкырды. Чыннан да, нәрсә бар икән, диде Гриша. Без тышка чыктык. Ишек алды уртасында бик зур ат басып тора иде. 3-4 немец солдаты ат янына килгәннәр дә көлешә-көлешә сөйләшәләр. Озак та үтмәде, бирегә әсирләр дә җыела башлады. Ат бик ябык, кабыргалары какшаган мичкә кыршаулары кебек беленеп тора.
Йоннары үрә баскан. Үзе дір-дір калтырый. Алгы аякларының берсе буыннан өзелгән дә тирсенә генә эләгеп калган. Ул өч аягында шак-шак кына басып тора. Башын түбән салган. Күзләрен яртылаш йомган. Аңа карау белән йөрәк әрнеп китә. Ирексездән аңа ниндидер җылы сүз әйтәсе килә. Башыннан сыйпыйсы килә иде. Шунда кемдер: «Артиллерист икәнең күренеп тора», диде. Ат фронтта яраланган. Аны немецлар тотып алганнар һәм лагерьга китергәннәр. Немец солдатларының берсе кулындагы зур пычагын һавада ялтыратып алды. «Кем хайван суя белә, кем оста?» диде. Гриша миңа иелә төшеп: «Рождествога бүләк немецлар безне ат ите белән сыйларга уйлыйлар. Менә сиңа изге бәйрәм», дип пышылдады. Әйе, немецлар Рождествоны әсирләр өчен дә билгеләп үтәргә теләгәннәр булса кирәк. Янәсе, күрсеннәр руслар. Гитлер йомшак күңелле. Ул үз дошманнарын да кызгана. Баягы пычак тоткан немец атны суярга теләүче хәвәскәрне әле һаман көтеп тора. Ләкин андый хәвәскәр күренми. Киресенчә, кайберәүләр ат яныннан читкәрәк китә башладылар. Немец тагын нәрсәдер әйтергә теләп авызын ачты. Нәкъ шул вакытта бараклар ягыннан кемдер: «Туктагыз, туктагыз», дип көч-хәл белән йөгерә-йөгерә бире килә иде. Без дә пычак тоткан немец та аңа карап тынып калдык. Күрәсең, ул атны суярга тели дип уйладык. Немец «Гуд-гуд» дип тә куйды һәм әсир килеп җитүгә аңа ялтыр йөзле пычагын сузды. Әсир пычакны алмады. Ул пычак сузган кулны этеп ат янына килеп туктады һәм атны муйныннан кочаклап башыннан сыйпый башлады. «Титан, титаным минем», диде. «Син дә әсир булдыңмы ни? Менә мин дә биредә бит». Ат таныш тавышны ишетү белән колакларын торгызды. Башын аз гына күтәрә төште. Күзләрен ачты. Артиллерист үзенең дусты белән очрашты. Әсир солдат атны һаман иркәли. Ат аның кесәләрен исни. Җилкәсенә башын куеп ала. «Юк шул, җаным, юк. Биредә икмәк бирмиләр шул», дип әсир солдат иптәше каршында гафу үтенгән кебек ат белән сөйләшә. Кайчандыр бу солдат үзенә бирелгән икмәк паягының яртысын атка ашаткан. Хәзер дә хайван шуны өмет итә иде. Немец солдаты әсирне читкә атып җибәрде. Әсир шак кына егылмыйча калды. Ул яңадан титанга таба омтылды. Башка немецлар аңа каршы төштеләр. «Век-век» дигән тавышлар ишетелде. Ат башын борып, үзенең элеккеге хуҗасына карап тора иде. «Суймагыз! Суймагыз! Ул безнең кебек әсир ич», дип кычкырды әсир солдат. Нәкъ шул чак мылтык тавышы яңгырады. Титан башта сискәнеп куйды. Аннары бөтен көченә талпынып, арт аякларына басты һәм шашкан кеше көлгән кебек борын тишекләрен калтыратып кешнәп җибәрде дә гөрселдәп җиргә ауды. Аның күкрәгеннән кызыл тасма булып кан барып чыкты һәм җир буйлап сузылып китте. Титан тагын бер кабат калтыранып куйды. Аякларын сузып җибәрде. Күзләрен зур итеп ачты. Бу аның соңгы сулышы иде. Мин аның кара күзләрендә күктә әкрен генә йөзгән болытларны күрдем. Кылыч йөзенә язылган сүзләр. Кадерле укучым, бәлки сиңа бу язмаларны уку авыр булыр.
Миңа һаман үлем турында язарга туры килә. Нишлим соң? Фашизм булган урында үлем кутылгысыз. Үзегез уйлап карагыз. Фашистлар коммунистларга үлем карары игълан иттеләр. Җирдә ике идеология бәрелеше бар. Фашизм үзенең ерткычлыгын фәнни нигезенә куйды. Ул расизм дигән теория уйлап чыгарды. Бу теория буенча җирдә бары тик арий канлы немецлар гына кеше булып саналалар. Ә башка милләтләр, башка халыклар, түбән дәрәҗәдәге җан ияләре, алар бары тик шул арий канлы немецларга кол булырга гына яратылганнар имеш. Кыскасы, бу булай булып чыга. Җирдә яшәүче барлык халыклар немецларга баш ияргә тиешләр. Фашистларның кылычында да «Alle für Deutschland» барысы да Германия өчен дигән сүзләр язылган ич. Шундый явыз теләк белән сугыш башлаган фашизм беркемне дә кызганмый. Ул кылыч һәм ут белән үзенә юл салып бара. Ул кешелек дөньясына кара саранча булып ябырылды. Ул бар нәрсәне кырып бетереп килә. Җирдә бар тереклек куркыныч астында калды. Җирдә бар тереклек куркыныч астында калды. Нәрсә булыр? Пуля үтми торган, корычка киенгән фашизм кайда туктар? Кем аның кулыннан канлы кылычын сугып төшерер? Иң соңгысы, кем аны авызлыклап, аяк-кулларын богаулап, дар баганасына алып килер? Бу сорау алдында бөтен кешелек уйга калды. Һәм бу авыр көннәрдә бөтен дөнья Советлар Союзына, аның батыр солдатларына иң соңгы ышаныч белән карый иде. Фашистлар өчен совет солдаты иң куркынычлысы. Совет кешесе үзенең мылтыгы белән генә түгел, җирдә яшәү белән дә фашизмга дошман. Моның сәбәбе дә аңлашыла. Совет кешеләре Ленин акылы белән коралланганнар. Ә бу коралны бер кайчанда кулдан сугып төшерергә мөмкин түгел. Совет солдаты үзенең җирдә барлыгы белән генә дә кызыл пропагандист. Ә кызыл пропаганда киртәләрне белми. Гитлер менә шуннан бигрәк тә курка иде. Курыккан сайын аның ерткычлыгы да арта бара. Шуңа күрә фашист инде кулыннан коралы алынган, яраланган, хәлсез әсирләрдән дә өркә. Әсирләр туган ил турында яратып сөйлиләр. Алар немец солдатларына да бу турда сөйләүләрдән курыкмыйлар. Димәк, алар бу әсирләр пропаганда белән шөгыльләнәләр. Аларның сүзләре немец солдатларының да күзләрен ачар. Һәм ул солдатлар ни өчен соң без Россиягә каршы сугышабыз дип сорый башларлар. Менә куркыныч кайда. Ә нишләргә соң бу пропагандистлар белән? Нишләргә? Үтереп бетерергә? Җирдән юк итәргә? Шунсыз фашизмга юл юк. Шуңа күрә миңа үземнең язмаларымда күңелсез хәлләр турында гына сөйләргә туры килә. Ләкин әйтергә тиешмен, мин биредә бары тик үзем күргән хәлләрне генә язып барам. Әгәр бу язмаларымда мин кешеләргә фашистлар алып килгән газапларның меңнән бер өлешен генә күрсәтә алсам да, синең алдыңда укучым, бурычым үтәлгән дип әйтә алыр идем. Яңа дус. Шулай сүземне дәвам итәм. Инде кыш килеп җитте. 1941 елның кышы үзенең беренче көннәреннән үк әсирләргә куркыныч алып килде. Дөрес, кар күп түгел иде әле. Анда-монда яланга җир тәне күренеп тора. Читтән караганда җир өстенә ертылып беткән ак җәймә ябылган кебек.
Әллә үзем өшегәнгәме, җирдә туңып сыкрана кебек күренә иде миңа. Кыш әсирләрнең хәлен тагын да кыенлаштырды. Ачлык өстенә тагын рәхимсез салкыннар килеп кушылды. Үлем безгә таба тагын бер адым атлады. Баракларда салкын. Таш идәннәргә ялан аяк бассаң, табанны куырып ала. Әсир нинди генә чүпрәк тапса да, аны я аягына урый, я аркасына салып куя. Кайбер иптәшләр каяндыр сүз бау табып, аякларына чабаталар урып киделәр. Ә минем хәлем тагын да начаррак. Минем шинелем юк. Җылы көннәрдә әле түзәрлек иде. Ә хәзер нишләргә? Дөрес, дустым Гриша бер капчык кисәгеннән җылы күкрәкчә тегеп биргән иде. Ләкин аның белән генә кая барасың? Мондый салкын кышта бер кайчанда ягылмаган баракларда ничек түзәргә мөмкин соң? Ә без түздек. Күрәсең, кайгы, хурлык азабы безне ут булып җылытып торды. Йөрәк яна диләр. Дөрестән дә йөрәк яна. Аның ялкынын сөякләргә кадәр үтә торган салкынлык та сүндерә алмый икән. Юк, алай гына да түгел. Безнең әле өметләребез сүнмәгән иде. Безнең каныбызда да ачу кайный, дошманга нәфрәт ярсый. Бу безнең янып торган учагыбыз иде. Менә хәзер мин баракта урын саклап утырам. Ә Гриша базарга чыгып киткән иде. Сез белми, нинди базар ул тагын дип сорарсыз. Әйе, безнең лагерда базарлар булып тора иде. Көн уртасында әсирләр ишек алдына чыгалар һәм бергә җыелып орлы-бирле йөри башлыйлар. Аларның кулларында чүпрәкләр, пилотка, обмотка, гимнастерка, төймәләр һәм башка вак-төяк әйберләр була. Әсирләр шул әйберләрне бер-берсе белән алмаштыралар. Моны русча махнём диләр иде. Ә соңгы вакытларда бу базарларда шинель, чалбар кебек зур әйберләр дә күренгәли башлады. Бу үлгән әсирләрнең киемнәре иде. Гриша әнә шунда чыгып киткән иде. Мин аңа шул кадәр ияләштем, ул озаграк кайтмый торса, миңа моңсу була башлый иде. Аны юксынып, як-ягыма каранам. Күзләрем аны эзли башлый. Салкын үзәккә үтә. Мин тез башларымны авыз янына ук китереп, башымны түбән иеп утырам. Үз сулышым белән үземне җылтырга телим. Бу минутларда мин яшәү турында уйламыйм. Миңа калса, бу минутта үлем яшәүгә караганда җиңелрәк булыр шикелле тоела. Шуннан соң мин тагын ниндидер авыр уйларга биреләм. Әкрен генә шулай онытылып китәм. Кинәт минем өстемә ниндидер бер җылы әйбер килеп төшә. Төшә дә мине йомшак болыт кебек үз эченә ала. Мин җылынып рим. Миңа рәхәт. Рәхәт булып кала. Кинәт. Я, җитәр егет, 10 ел йокламаган шикелле йокыны бүсәсең генә, ди Гриша һәм өстемә япкан шинеленә тарта. Мин күзләремне ачам. Гриша көлә. Аның янында тагын бер иптәш утырып тора. Мин аптырап калам. Таныш бул, минем якташ, Лазарев Никита, ди Гриша. Мин кулымны сузам. Күрешәбез. Гаҗәп. Өстемә ябылган шинельне мин Гришаныкы дип уйлаган идем. Хәзер карыйм, Гришаның шинеле үз өстендә. Әлбәттә, минем шатлыгымны аңлады ул һәм көлә-көлә. Әйдә, исәнлеккә, саулыкка киеп йөр, татарчонок, диде. Лазарев Никита 35-ләрдә генә булуына карамастан шактый карт һәм бик кызганыч булып күренә. Яңаклары эчкә баткан, йөзен кызгылт сакал баскан, муйны озынайып калган. Шинель астыннан иң баш сөякләре төртеп чыгып тора иде. Аның соры күзләре ниндидер көч белән яналар. Мин Никитаның йөзенә карап, кайчандыр бу бик чибәр егет булгандыр дип уйладым. Шул арада Лазарев Никита да мине җитәрлек күзәткән булса кирәк. Күптәме биредә җәфа чигәсең дип сорады ул миннән. Без сөйләшеп киттек. Лазарев Никита Мәскәүдә сәгать заводында эшләгән. Шуннан ул фронтка киткән. Сугышта мина шартлавыннан контузия алып дошман кулына төшкән. Бүген базарда ул якташы Гришаны очраткан. Мин дә үз хәлемне аңа сөйләдем. Шулай итеп без таныштык. Һәм яңа дустыбыз Никита Лазарев безнең яныбызда калды. Кич булып килә иде инде. Вакыт күпме икән дип сорадым мин Гришадан. Әллә ярың янына барасың бармы? Дип көлемсерәде ул. Тик нигәдер сәгатенә карамады.
Гадәттә ул үзенең кул сәгатен шинеленә ямау кебек итеп салган кесәсендә йөртә иде. Шулай итеп, тентү вакытында сәгатен саклап кала килде. «Я, әйт инде сәгать ничә?» «Ябыштың бит сагыз кебек. Сәгать малай әнә, синең өстеңдә», диде Гриша. Хәзер генә аңладым. Гриша сәгатен базарда шинельгә алыштырып кайткан икән. Һәм ул шинель минем өстемдә иде. «Рәхмәт», дидем мин дустыма. «Рәхмәт, Гриша. Онытмам». Тагын нәрсәдер әйтмәкче идем, Никита. Вакытны белергә теләсәң, иптәшкәй, дип, бинт белән бәйләнгән беләген шишә башлады. Бинт канга буялган иде. Без авызларыбызны ачып аңа карап калдык. Бинт сүтелеп бетте. Аннан мамык кисәге килеп чыкты. Никита мамыкны әкрен генә алды. Без шактый зур яра күребез дип уйлаган идек. Безнең исебез китте. Билеккә кул сәгате бәйләп куелган иде. Сәгать тик-тик итеп йөреп тора. «Вакыт 5 толып килә», диде Никита сәгатенә карап. «Мин сәгать остасы. Миңа сәгать йөрәгем шикелле кирәк. Сәгатьсез бер генә минутта яши алмыйм мин». «Мастеровой икәнсең», дидем мин аңа. «А что, конечно», диде Никита. Кызгылт сакалын сыпырып куйды. Гриша да, мин дә көлеп җибәрдек. Яңа дустыбыз бик күңелле кеше булырга охшый иде. Немец чабата кияме? Бер көнне безнең лагерьга 2 йөк салам китерделәр. Бу безгә немецларның ярдәме иде. 2 йөк салам әлбәттә шундый зур лагерьга күп түгел. Шулай да без аны баракларга кертеп астыбызга түшәдек. Ничектер барак яктырып киткәндәй булды. Баракка кырыйсы таралды. Инде ничә айлар буена урын күрмәгән, арып, йончы беткән әсирләр салам өстенә ятып йоклый да башладылар. Ләкин эш булай гына калмады әле. Рус кешесе, тормыш остасы. Кирәк чакта ул бер дә көтелмәгән нәрсәләр ясап ташлый. Бер әсир бер көн эчендә саламнан бик пөхтә тирән эшле чабата үреп, аягына киеп тә өлгергән. Һәм тагын яңаларын үрә башлаган. Шуның өстенә ул, аякларым май кебек эреп йөри дип тә әйтә икән. Бу хәбәр бик тиз таралып өлгерде. Һәм 2-нче, 3-нче көнне идәнгә җәелгән салам һәркемнең хосусый милкенә әйләнде. Һәркем диярлек, шул исәптән мин дә саламны күбрәк алып калырга тырыштык. Тагын берничә көннән соң безнең барыбызның да аякларда чабата иде. Чыннан да аяклар җылынып китте. Тышта инде салкын кыш иде. Лагерь тирәсендә безне саклаучы солдатлар рус кышын сүгә-сүгә арлы-бирле йөреп торалар. Шунда алар безнең аякларыбыздагы чабаталарны күреп алганнар булса кирәк. Һәм бик кызыкканнар, күрәсең. Кызыгырсың, үзәгеңә салкын үтә башласа. 2-нче көнне безнең баракка берничә солдат килеп керде. Аларның кулларында кәгазьгә төргән икмәк кисәкләре дә күренә. Без гаҗәпләндек. Булар нишләмәкче булалар? «Егетләр, безнең товарны сатып алучылар килә», дип хәбәр бирделәр сизгерерәкләр. Чыннан да шулай булды. Немецлар туп-туры баракка килеп керделәр. Алар як-якларына карана-карана чабата үрүчеләр янына уздылар. Һәм итек өстеннән чабаталарны киеп карый баштадылар. Берсе хәтта «Гуд, гуд, гуд» дип мактап җибәрде. Чабата үрүче әсир тагын берничә пар чабата чыгарып немецларга сузды. Немецларның йөзе яктырды. Чөнки товарны сайлап, аякка чаклап алырга да мөмкин иде. Моны күреп торган башка әсирләр дә үзләренең товарларын күрсәтә башладылар. Немецларның һәрберсе берәр пар чабата алды. Тик бу юлы бушлай түгел иде. Алар чабата хуҗаларына берәр кисәк каты беткән икмәк һәм берәр сигарет бирделәр. Дөрес, хуҗалар бу бәяне ассындылар.
Шулай да чабата бушка китмәде. Тик бер әсир генә: әйберне сата белмисез. Барыгызга да күрсәтмәскә иде. Бәлки, алар кыйммәтрәк түләрләр иде, дип үзенең борчылуын белдерде. Икенче көнне тагын да салкын айтты. Әнә, лагерь кыймасы буенда ике немец солдаты арлы-бирле йөреп тора. Башларына юрган ураганнар. Шинель өстеннән тун кигәннәр. Аякларында итек өстеннән без үргән чабаталар. Бер әсир аларга карап: «Карачкы дисәң карачкы түгел, кеше дисәң кеше түгел», дип сөйләнеп куйды. «Кышны эшләтә», диде тагын берәү. «Немецка да чабата кидерә». «Туктале, ул немецның алда бик күп күрәселәре бар әле», диде тагын кемдер. Җил тышта һаман сызгыра. Буран көчәя бара иде. Тагын бер төн. Лагерда тормыш үз агымы белән ага бирә. Күрәсең, кеше үлеме белән янәшә торырга да күнегеп җитә. Алай гына да түгел. Кеше үзенең авыр язмышы белән дуслаша башлый кебек. Ләкин бу өстән караганда гына шулай. Йөрәк бер генә минутка да үзен онытырга ирек бирми. Әсирлек хурлыгы күңелгә һаман тирәнрәк яра ясый бара. Соңгы көннәрдә немецлар белән безнең арада низак булганы юк дияргә мөмкин. Немецлар лагерьга иртә белән генә бер килеп күренәләр дә күздән югалалар. Хәер, аларга безнең янда эш тә юк иде инде. Безнең язмыш өчен тыныч иде алар. Хәзер инде безне кыйнау да кирәк түгел. Фашистлар коммунистларны да эзләмиләр. Тентү дә ясамыйлар. Аларның бөтен теләге безне тимер чыбыклы койма артыннан чыгармау. Фашист безне ач үлемгә бирде. Һәм үлеме безнең гомерләрне кырып килә. Лагерь янында теге 3 базның берсе үлекләр белән тулды. Бер көнне аны күмдерделәр. Бу эш көне буена барды. Кичкә таба кабер өстенә ап-ак кар ятты. Хәзер инде аның урыны да беленми иде. Меңләгән кешеләрнең гомере җиргә күмелде. Кемнәр анда? Аларның исемнәре бер каяда язылмаган. Бәлки кайчанда булса, шул кабердә яткан кешенең анасы бу турыдан узар. Бәлки ул шушында туктап торыр. Бәлки үз баласы шушы кабердә ята дип тә уйламас. Бу меңләгән яшь кешеләр билгесез югалдылар. Лагерда көн бик әкрен уза. Төн тагын да озаккарак сузыла. Нинди генә әкиятләр сөйләнеп бетми, нинди генә хәлләр искә алынмый. Таң әле һаман беленми. Әйтерсең, кояш бүтән бер дә чыкмаска баткан. Лагерда фронт хәлләре турында сөйләшүләр тукталмый. Берәрсез шул хакта сүз башлау белән хәзер үк аның янына әсирләр җыела башлый. Туган ил бер генә минутка да онытылмый. Нәрсә булыр? Кем кемне җиңәр? Көн узган саен бу сорау безне тагын да ныграк борчый. Әлбәттә, немецлар каршында без җиңелгән булып саналабыз. Ләкин сугышта җиңеп чыгучының исеме билгесез әлегә. Руслармы? Немецлармы? Фашистлармы? Коммунистлармы? Кай вакыт безне бу уйланулар бик тирән яралыйлар. Соңгы атналарда безнең лагерьга яңа әсирләр бөтенләй килми башлады. Фронттагы хәлләр турында бер генә сүз дә ишеткәнебез юк. Немецлар үзләре бу турыда бик сакланып кына сөйлиләр. Тагын бер атнадан Москва капут диялар. Андый атналар күп узды инде. Мәскәү һаман исән. Немецларның булай сөйләнүе үзләрен үк фаш итә. Чөнки алар сөйләгәнчә булса, Россия инде немец итеге астында ятырга тиеш иде.
Тора-бара кайбер немец солдатлары Мәскәүне алу ботка ашау түгел дип тә ычкындыра башладылар. Бер көнне булай булды. Безнең лагерга уннан артык яңа әсир китерелде. Алар безнең өчен көтеп алынган кунаклар иде. Ни кызганыч, алар күптәнге әсирләр икән. Әлегә кадәр Борисов станциясында эшләгәннәр. Фронт турында алар безгә яңа хәбәр әйтә алмаслар кебек иде. Ләкин алар безгә бик кызыклы нәрсәләр сөйләделәр. Шуларның берсе белән якыннанрак таныштык. Панченко фамилиялы украин иде ул. Безнең Гриша бераз украинча сөйли белә. «Кажи, шо будем робити?» дип ул яңа иптәш белән сүзгә кереште. Панченко көлемсерәп, «Күпме тырышсагыз да украин була алмассыз» диде. «Әтиең рус булгач, конечно» дип, Гриша тагын сүз башлады. Тик бу юлы аның төсе җитди иде. «Парень, утыр әле», диде ул. «Сөйләле, дөньяда ниләр бар? Эшләр ничегрәк соң?» «Немецлар әллә чыннан да безнең илне җиңәргә уйлыйлармы?» «Ашыкмасыннар әле», диде Панченко, һәм безгә якынрак килеп утырды. Ул сөйләргә ашыкмый иде әле. Аның иң элек безнең белән танышырга теләге бар иде, әлбәттә. Гриша моны бик тиз аңлап алды. «Шикләнмә, биредә чит кешеләр юк», диде ул. «Аңа калса, без дә синең кем икәнлегеңне белмибез бит», дидем мин. «Шул. Хәзер теләсә кемгә ышанып булмый. Адымыңны карап атларга кирәк». Панченко тынып калды. Аның булай диюе безне тагын да кызыксындыра төште. Панченко нәрсәдер белә, ләкин ачык сөйләргә курка, күрәсең. Тик кичен, кешеләр ятып, барак тынып калгач кына ул пышылдап сүзгә кереште. «Немецларның эше капут, егетләр. Бер вакытны безнең бер иптәшебез немец солдатыннан «Хәер вакытмын, Москва капут» дип сораган иде. Немец аңа кизәнеп мылтык көпшәсе белән берне тондырды. Ә безнең иптәш йөзендә чытмады. Әле мактана төшеп, «Алай булгач, Мәскәүне төшегездә дә күрмәссез» диде. Немец әлбәттә бу сүзләрне аңламады. Без фронтта фашистларның хәле начар икәнен сизендек. Сөйләүче биразга тукталып калды. Аннары яткан җиреннән торып утырды да, «Йоклыйсызмы әллә?» дип сорады. «Сөйлә» дидек барыбыз бер юлы. Панченко тагын сөйләп китте. Элек немецлар эшелон икмәк узаталар иде. Безнең икмәкне билгеле. Ә хәзер үлекләр узата башладылар. Үлекләр? Әйе, үлекләр. 1-2 көн элек шундый хәл булды. Бер вагонның тәгәрмәче чатнаган. Аны депога алып керделәр. Шунсы кызык. Вагон ишегенә «Муле» дип язганнар. Бу безнеңчә «он» дигән сүз була. Бер иптәшебез кеше күрмәгән арада шуннан «он» чәлдермәкче булган. Вагон ишеген ачып караса, аркылы-торкылы салынган үле немец солдатларын күргән. Менә нинди хәлләр бар дөньяда, егетләр. Панченко тагын тынып калды. «Йә, сөйлә» дидек без. Чөнки Панченконың сүзләренә караганда, ул тагын да кызыграк хәлләрне беләдер кебек иде. «Шул», диде Панченко. «Безнең кыш немецны яратып җиткерми, туңдырып үтерә. Аннары бер көнне мондый бер хәлне күрдек. Станциягә тагын бер эшелон килеп туктады. Монсында үлекләр түгел иде. Испания солдатлары төялгән. Сугышка баралар. Франко үзенең дусты Гитлерга ярдәм итмәкче булган, күрәмсең. Бер атнадан соң без ул испан солдатларын тагын күрдек. Бу юлы алар фронттан кире кайтып киләләр иде». «Ничек алай кире кайталар?» диде Гриша. «Шулай, кире кайталар. Кораллары алынган, куллары богауланган, сугышырга теләмәгәннәр димәк». Әлбәттә, фашистлар аларны хөрмә итеп үскән Испанияга, туган илләренә түгел, төрмәгә алып баралар иде. Күрәсең, Гитлер армиясе һаман сирәгәя бара. Ул хәзер чит милләтләрдән дә армия туплый. Менә тагын нәрсәләр бар дөньяда, егетләр. Панченко тәмам кызды. Пышылдап сөйләшүне күптән оныткан, инде берәүдән дә шикләнми иде ул. Шул арада безнең янга башка әсирләр дә җыела башладылар. Панченко сүзен дәвам иттерде. «Беләсезме, егетләр, Орша станциясе аша һәр көнне яралы немец солдатларын төягән поездлар узып кына тора. Безнекеләр ай-һай пешерәләр үзләрен». «Шул кирәк аларга», диде кемдер безнең арадан. «Бүлдермә кеше сөйләгәндә» дип тагын кемдер кычкырып куйды. Панченко сүзеннән туктады. Ул
арыган иде булса кирәк. Аның сүзләреннән безгә рәхәт булып китте. Мондый хәбәргә сусаган идек без. Инде буйыгып барган күңелләр җилкенеп куйды. Йөрәк канатланып киткәндәй булды. Көмеш сәгать. Панченко безнең янда калды. Инде без 4 иптәш бергә яши башладык. Гриша безнең төркемне интернациональный бригада ди торган иде. Бер көнне безнең баракка 2 немец килеп керде. Алар бу юлы ни өчендер бик усал күренмиләр иде. Бер немец: "Верхер Урмахер" дип сорады. Немец сүзләрен кемдер тәрҗемә итте. Бу турыдан-туры безнең Никита Лазаревка кагыла иде әлбәттә. Никита үзен белгертергә бик ашыкмады. Немец солдаты кесәсеннән 3 кул сәгате чыгарды. Аңлашылганча, бу сәгатьләр йөрми. Немец аларны төзәттерергә тели иде булса кирәк. Икенче немец: "Русский некс специалист" дип үзенең борчылуын белдерергә маташты. Никита түзмәде. Сәгатьләр тотып торган немец янына килеп, 1 сәгатьне алып карый башлады. Оста кулында сәгать бик тиз ачылып китте. Никита сәгатьне 1-2 мәртәбә колагына куеп тыңлап карады. Аннан соң башка сәгатьләрне дә алып карап чыкты. Немец Никитага карап, аның сүзен көтә иде. "Was gut" диде ул. "Next good" диде Никита. Һәм арабызда немецчә белгән әсирдән 3 сәгатьтән 1 яхшы сәгать җыеп була дип әйттерде. Немец башын селкеп куйды. Ул кесәсеннән тагын берничә сәгать чыгарды. "Җыйган икән шайтан" диде Никита һәм сәгатьләрне карарга кереште. "Бу сәгатьләр кайчандыр минем кулдан үткән" диде ул. Никитаның йөзенә уйчан, сәер бер төс чыкты. Ул шул сәгатьләргә карап үз заводын, Мәскәүне, дус ишләрен искә төшерде ахрысы. Кем уйлаган дип ул тагын нәрсәдер әйтмәкче иде, ләкин тавышы кинәт өзелеп калды. Чөнки ачуы чиктән тыш кайнаган иде аның. Шулай да ул югалып калмады. Буларын да карармын дип немецка куллары белән ишарә итеп аңлатты. Немец: "Fehlbrot сигарет" дип Никитага эш хакы турында әйтеп аңлатырга тырышты. "Good" диде Никита. "Үзебезнең завод сәгатьләре, вот что, югыйсә кулыма да алмас идем" диде. Немецлар чыгып китте. Сәгать остасы эшкә утырды. "Борчылмагыз, бу сәгатьләрдән рәт чыга. 3нең берсе Фриска, 2се үзебезгә" диде ул көлеп. Никита кечкенә генә кесә тартмасын ачып алдына куйды. Аннан шундый ук кечкенә чүкеч алды һәм шул чүкеч белән баш бармагының тырнагына сугып карады. Аннары сәгатьләрне тезеп куйды. Әле берсенә, әле икенчесенә карап алды. Мин аның йөзенә күз төшердем. Никита яшәреп киткән кебек булды. Гармунчы да озак уйнамый торгач, кулына гармун алса, шулай шатланып китә торгандыр. Чөнки һәр эшнең остасы үз эшеннән тәм таба, ул эш белән ләззәтләнә, шул эше белән яши. Никита да шундый хисләрне кичерә иде. Чөнки ул оста, аның куллары эш сагынган иде. Лагерда күп төрле осталар бар. Бу меңләгән әсирләр арасында теләсә нинди һөнәр кешесен табырга мөмкин иде. Бу сәгать осталары, тимерчеләр, игенчеләр, инженерлар, врачлар, балта осталары әле дөньяга күпме байлык, күпме матурлык иҗат итәрләр иде. Сугыш барысының да кулларыннан эшләрен тартып алды. Һәм аларны тимер чыбыклы лагерга китереп япты. Кешелек дөньясы иртәгә туарга тиешле бәхеттән айрылды. Моңа бары тик фашизм гаепле. Никитаның кечкенә генә тимер чүкеше бөтен лагерны кузгатып җибәрде. Әйтерсең, кешеләр шул чүкешнең тавышын гына көтеп торганнар.
Шүкіш тауышы ишетілу белән әсирләр уянып киттеләр кебек. Инде берничә көннән соң баракларда агач кисәкләреннән шахмат фигуралары сырлаучыларны, колайдан савыт-саба ясаучыларны, тимер кисәкләреннән пычак ясаучыларны да күрергә мөмкин иде. Бездән ерак түгел бер почмакта яшь кенә бер әсир рәсем төшерә башлады. Мин кызыксынып аның янына килеп чүгәләдем. Кечкенә генә кәгазь кисәгенә бер хатын рәсеме төшерелгән. Художник аңа бирелеп карап тора. Бу кем дидем мин? Әни диде әсир. Үзенә бик охшап чыкты. Мин аның йөзенә карап та болай ук охшатып төшерә алмаган булыр идем, диде художник. Мин моңа ышандым. Тоткынлыкта бала үзенең анасын һәр минут сайын сагына. Ана күз алдыннан китми. Сагыну ул кешене моңландыра да, рухландыра да. Без икебез дә уйга калдык. Баракның икенче почмагыннан ниндидер тимергә суккан тавыш ишетелеп тора. Кемдер нәрсәдер ясый. Әйтер соң ул шул тимерне чыңгылдатып, тормышны безнең янга чакыра иде. Мин кире үз төркемемә кайтканда, Никита бер сәгатьне төзәтеп тә өлгергән иде инде. Тыңлап кара әле, дускай, диде ул миңа. Мин сәгатьне колагыма куйдым. Сәгать бик көйле итеп йөри иде. Шәп, дидем мин. Тоты, диде Никита. Янәсе, син минем белән шаярма, бу абзаң мастер була дип әйткән кебек елмаеп куйды ул. Никита тагын сәгатьләрне кулына җыеп алды. Аның йөзе кинәт каралып киткән кебек булды. Менә, диде ул бер сәгатькә күрсәтеп. Укып кара, нәрсә язылган? Мин сәгатьне алдым. Сәгатьнең аскы капкачына бик матур хәрефләр белән укытучыбыз һәм дустыбыз Василиса Родионовнага укучыларыннан бүләк дип язылган иде. Күз алдыма ап-ак чәчле карт бер укытучы килеп басты. Әйтерсең, мин аны кайчандыр күргәнмен, һәм ул укытучы минем башымнан сыйпагандыр төсле. Да, дидем мин. Башка сүз таба алмадым. Да шул. Менә күрәсеңме фристарның кемлеген? Кеше талап байырга телиләр. Кеше үтерүчеләр. Никита уйга калып торды. Аннары каядыр еракка карап. Беләсе иде. Кайда икән ул укытучы Василиса Родионовна, диде. Гүя ул аны шушы минутта ук күреп, сәгатьне кайтарып бирергә тели иде. Үтергәннәрдер мескен хатынны, диде Никита, авыр көрсенеп. Юк, бу сәгать яңадан фриска эләкмәс. Мин аның урынына үземнекен бирермен. Хәер, аңа ансы да төс түгел дә. Әйдә, алсын, кадалып беткере. Бу сәгатьне саклыйм әле. Белеп булмый. Бәлки, үз хуҗасы очрар. Бәлки, балаларын күреп, шуларга тапшырырмын. Тик менә үзебезгә исән котылырга иде. Никитаның шундый улы җанлылыгы мине дулкынландырды. Мин аңа шул минутта бөтен йөрәгем белән ышандым. Мондый дус белән харап булмассың дип уйладым. Бары шул бер минутта Никита үзенең бөтен йөрәген ачты. Ул миңа бик күптәнге таныш, хәтта бала чакта бергә уйнап үскән иптәшем кебек якын тоелды. Русь җыры. Соңгы атналарда лагерда ниндидер бер эч пошыргыч тынлык урнашты. Моның сәбәбе юк түгел иде, әлбәттә. Былай да ачлыктан биртелгән әсирләрне салкын кыш бөтенләй аяктан йыкты. Ишек алдында кешеләр күренми диярлек. Әсирләр барысы да баракларда җыелышып утыралар. Күңелләр төшенке. Фронт хакында бер төрле ул-бу ишетелми. Немец солдатлары төялгән машиналар урамнарны шаулатып көне-төне узып торалар. Алар һаман үтеп торалар һәм каядыр Россия җирләренә кереп югалалар. Сугыш аларны йотып кына алып тора, күрәсең. Бер уйласаң, инде Россиядә немец булмаган бер генә каршы җирдә калмагандыр кебек. Безнең ачуыбыз килә иде.
Шунда кайбер иптәшләр: "Әйдә, барсыннар, тик менә әйләнеп кайтулары ничек булыр икән?" диде. Шушы сүзгә җан юана. Әйтерсең, кара төндә адашкан вакытта каядыр алда ут күренеп киткән кебек була. Дошманнарны җиңүгә ышаныч яңадан әсирнең йөрәгенә килеп керә һәм күңелен җилкендереп куя. Дөресен генә әйткәндә, бу бары ярсыган йөрәкне тынычландыру иде. Моның нигезе дә бар. Наполеон да заманында үзенең ирен җыеп Мәскәүгә кергән. Хәтта Кремль стеналары буена басып, Рус каласының януын карап торган. Соңыннан Россиядән көчкә качып котылган. Гитлерны да шундый хурлыклы көннәр көтә. Ләкин кайчан? Менә бу сорауга җавап бирүче юк иде әле. Әнә шушы билгесезлек эчне пошыра, күңелне талый. Рус кешесе мондай чакта барбер башын түбән төшерми. Ул эч пошканда рәхәтләнеп җырлап җибәрә. Белмим, җирдә яшәүче кайсы халык шул кадәр җыр ярата икән. Теләсә нинди хәлдә, теләсә генә нинди вакытта да җырлый ул. Ач булса да, ялангач булса да җырлый, һәм аның нинди матур җырлары бар. Рус кешесе җырлаганда Себер кырларының чиксез киңлеге, Урал урманнарының шаулавы, елгаларның гөрләп агуы, кар түбәле тауларның горурлыгы күз алдына килеп баса. Син ул җырларда туган йортыңны күрәсең, сөйгән ярыңны очраткан кебек буласың һәм кайгыңны онытып, шул җырларга үзең дә ирексездән кушылып җырлыйсың. Нинди генә җырлар ишетмәдем мин ул чакларда. Җырлар, җырлар. Ярый әле сез бар дөньяда. Җырсыз яшәүнең матурлыгы нидә булыр иде икән? Бәлки, безнең матурлык дигән сүзебез дә шул җырлардадыр. Менә хәзер дә баракта кемнәрдер "Сижу за решеткой в темнице сырой" дип сузып җырлыйлар. Алар туктау белән икенче почмакта яңа җыр башлана һәм көне буена өзлексез җыр моң агып тора. Ул моң бер ташкын кебек шаулап күтәрелеп китә. Иртә белән әкрен генә аккан чишмә тавышы кебек чылтырый. Җыр тыңлаган сайын иреккә чыгасы килә. Тимер чыбыклы кыймаларны кош булып очып үтәсе килә. Без 4 иптәш җыр тыңлап утырабыз. Хәтта тик тормас Гриша да уйга бирелгән. Никита авыз эченнән генә үзе җырлый. Панченко тәмам авызын ачып таң калган. Мин үземне онытып, шул җыр моңына ияреп, Идел буйларында йөрим кебек. Мин үземне онытып, шул җыр моңына ияреп, Идел буйларында йөрим кебек. Җыр тынып калды. Панченко йокыдан кинәт уянып киткән кебек селкенеп куйды. "Гарна песня як украинска" диде ул. "Шулай инде" диде Гриша. "Һәрбер член үз күлен мактый." Панченко һич көтмәгәндә бөтен тавышы белән "Рейва стогне Днепр широкий" дигән җырны җырлап җибәрде. Барактагылар барысы да безнең якка карап тыңлап тора башладылар. Панченконың тавышы көчле һәм моңлы иде. Озак та үтмәде, җырчыга башка украиннар да кушылды. Моны күргән Панченконың күзләре шатлык белән янып китте. Гүя ул "Тыңлагыз, начармыни украин җыры" диде. Ләкин җыр кинәт өзелде. Кемдер баракка кереп, кулы белән кискен ишарә ясады. Нәрсә булды дип әсирләр бер юлы тынып калдылар. Чыннан да, нәрсә булды соң? Азат итүченең портреты. Азат итүченең портреты. Без ашыгып ишек алдына чыктык. Анда безнең барак стенасына бик зур плакат эленгән иде. Плакатка Гитлер портреты төшерелгән һәм астына "Гитлер азат итүче" дип русча язылган.
Плакатны карарга инде бер төркем әсир җыелып өлгергән. Мин дә килеп туктадым. Фашистлар үзләренең фюрерларын русларга танытырга телиләр. Бу аңлашыла. Ләкин ни өчен Гитлер азат итүче? Нәрсәдән азат итте соң ул? Монсы һич аңлашылмый иде. Безнең алда бу плакат кызыклы карикатурага әйләнде. Үзеннән үзе бер сорау туа. Без үз илебездә азат идек. Безне нәрсәдән азат итәргә мөмкин соң? Күрәсең, бу сорауны кемдер бездән дә элегрәк исенә төшергән һәм башкалар җавап эзләп газапланмасыннар дип, плакат астына зур хәрефләр белән икмәктән, иректән, туган илдән дип тәстәп куйган. Менә монсы безнең чәй ичмәсәм, ди бер әсир. Яхшылап кадаклап куярга кирәк, җил кубарып алмасын. Мин шунда теге яшь художникны күрдем. Ул алгарак чыгып, шәп төшергәннәр үзен. Гитлерның нәкъ үзенә охшаган бит, диде. Син каян беләсең, әллә күргәнең бармы? Крокодил журналында Борис Ефимовның рәсемнәре шуннан бер дә ким булмый торган иде, диде художник, һәм сөйләп китте. Карагыз, мыегы да шундый ук, чәче дә мыегына төшеп тора, күзләре дә нәкъ үзенеке. Тик биредә буяулары гына матуррак. Ләкин немец художнигы үзенең фюрерын яратып бетерми булса кирәк. Художникның бу сүзләре безне гаҗәпләндерде. Монсын инде арттырып җибәрдең, егет, диде Гриша сүзгә кушылып. Менә хәзер аңларсың, дип художник тагын сүзгә кереште. Һәрбер рәсемдә идея булырга тиеш. Ә биредә нинди идея чагыла соң? Күрәсеңме, Гитлер камыш урындыкка тотынып тора. Ә камыш ул чыдамлы материал түгел, тиз сына. Бусы бер дәлил. Икенче дәлил менә мондый. Ни өчен Гитлер урындыкка утырмаган? Басып тора, урындыгы буш. Чөнки бу рәсемне ясаган вакытта художник уйлаган. Барыбер бу урындыкка син утырмассың дигән. Идеяң нәрсә икәнен белмим, ләкин сүзең дөрескә охшый, диде бер карт әсир. Тик шулай да митингны ябырга вакыт дип, капка ягына таба башы белән ымлап күрсәтте. Капкадан немец солдатлары кирип киләләр иде. Без таралыштык. Плакат әле тагын берничә көн эленеп торды. Немец солдатлары аның белән кызыксынмадылар. Плакат астына язылган рус сүзләрен алар танымыйлар да, аңламыйлар да иде. Тик немец тәрҗемәчесе килгәч кенә плакат юкка чыкты. Шунсы кызык. Лагерда моның өчен тавыш чыгармадылар. Билгеле, бу безне кызганудан түгел, немецлар иң элек үзләрен кызгандылар. Әгәр плакат шул язылган сүзләр белән фюрерның үз кулына барып эләксә, Гитлер лагер комендантын тотып иң бик агачка астырган булыр иде. Солдатларын сугышка озатырга кушар иде. Шулай да немецлар моны онытмадылар. Бер көнне алар бик күбәүләп лагерга кирип, барыбызны да бараклардан куып чыгардылар. Чыкканда әсирләргә камчы белән яки бил кайышының тимерле башы белән сугып тордылар. Яңадан баракка куып керткәндә дә шуны ук кабатладылар. Ул көнне башлары тишелгән, битләренә яра эзе төшкән әсирләрнең саны байтак булды. Бу безнең өчен яңалык түгел иде. Алты аяклы фашист. Безнең инде ничә ай буена мунча кергәнебез юк. Бу турда культуралы Германия командованиесе уйлап та карамый. Тәннәребез кирләнде. Лагерда кул юырга да су табып булмый. Шуны күрә торып, лагер коменданты оятсыз рәвештә безне культурасызлар диде. Кемнең культурасыз булганлыгы безгә әлбәттә ачыграк күренә иде. Без шушы авыр шартларда да бит кулларыбызны кар белән булса да юа идек. Без
чиста йөрергә тырышып карадык. Ләкин бәхетсезлек үзенекен итте. Лагерны бет басты. Мин лагерн дип әйттем. Һәм бу артыру түгел. Барак идәннәрендә дә, стеналарында да бет үрмәле иде. Бер вакыт бер әсир гимнастеркасын салып, идән уртасына ташлады да: "Карагыз, фокус күрсәтәм. Хәзер күлмәк үзе йөри башлый" диде. Һәм чыннан да күлмәк җанлы нәрсә кебек селкенә башлады. Күлмәкне шулай 6 аяклы фашист йөртә иде. Берәү исә тагын да кызыграк әйтте. Үз бетең әле җайлап кына, авырттырмый гына тышлый. Күрше бете әллә каян сизелеп тора. Тән буйлап алаша кебек йөгерә малай. Фашист бете ничек тышлый икән дип көлеп җибәрде ул. Язарга уңайсыз булса да, мин бу турда әйтмичә кала алмыйм. Фашизм безне беттән дә талатып үтерергә кереште. Әлбәттә, немецлар бет белән авыру таралысын бик яхшы беләләр, һәм алар шуны телиләр иде. Бу хәлне башкача аңлатырга мөмкин түгел. Кешелек дөньясы бары шуның өчен генә дә фашизмның йөзенә төкергә хаклы. 6 аяклы фашистка утырып, лагерга тиф эпидемиясе килеп керде. Әсирләр арасында авыру күзгә күренеп җәелә башлады. Үлүчеләр саны тагын артты. Бу куркыныч безнең өчен җирдә иң соңгысы иде. Безнең баш турыбызда үлем үзенең соңгы карарын укыды. Без һич шиксез үлемгә хөкем ителгән идек. Һәркем бүген булмаса иртәгә, иртәгә булмаса берсе көнгә үзенең соңгы сәгатен көтеп йөри башлады. Кайбер иптәшләрне сагыш бөтенләй хәлдән тайдырды. Алар тагын да буйга төштеләр, кайгыра башладылар. Фронтта да бәлки үләр идек. Монда да исән калып булмас дип, балан алудан да баш тарта торган булдылар. Һәм әле тиф килеп җиткәнче үк шешенеп үлә башладылар. Бу фитнәдән кешеләрне коткарырга ашыгыч ярдәм кирәк иде. Бу ярдәмне безгә кем күрсәтсен? Борисов шәһәрендә яшәүче гражданнар, безнең авыр хәлне ишеткәннәр һәм лагерь комендантына килеп, әсирләргә ярдәм күрсәтергә үтенеп сораганнар. Комендант рөхсәт итмәгән. Хәтта гражданнар үзләренең соңгы азыкларын китереп, авыру әсирләргә тапшыруны үтенгәннәр. Барыбер рөхсәт итмәгән. Шуннан соң да фашист үзен гаепсез дип әйтә алырмы? Мин бераз читкә тайпылып, бер нәрсәне искә төшереп узмакчы булам. Моннан күп еллар элек Нюрнбергта фашист башлыкларына суд булды. Аларның күбесе тиешле җәзаны алдылар. Ләкин әле фашизм өстендә кара тап ята. Кешеләргә күрсәткән газаплары өчен фашизм тагын 100 ел узгач та гаепле булып саналырга тиеш. Бу җинаять мәңге юылмас. Карантин. Инде кыш уртасы җитеп килә иде. Көннәр озыная башлады. Кояш югарырак күтәрелә бара. Төш вакытында тәрәзә төпләре җылынып китә. Әсирләр шул тәрәзәләр алдына җыелышып утыралар. Кояш яктысында аларның йөзләре сап-сары, кибеп беткән яфракка охшый. Нечкәреп калган кан тамырлары ачык беленә. Сакал-мыеклары керпе нәләре кебек тырпаеп тора. Чигә сөякләре бит тиресен менә-менә тишеп чыгар кебек. Бу кешеләр каны суырылып беткән мумияны хәтерләтәләр иде. Чыннан да, әгәр әсирне үлгәч шул көенчә саклап булса, аны 1000 елдан соң күргән кеше дә нинди газаплар аша узганын күз алдына китерә алыр иде. Кеше ачлыктан гына да, кайгыдан гына да болай ябыкмый.
кешене бары хурлыклы тоткынлык кына шулай кипкән мумия хәленә китерә. Фашизм үзенең җинаятен үлек әсир белән бергә җир астына яшерә барды. Ул кабер өстен беленмәслек итеп җир белән тигезләде. Ләкин тарих күзе барысын да күрде. Ул үзенең китабына җинаятчының исемен акка кара белән теркәп калдырды. Тарих сүзе онытылмас. Бүген безнең барактан тагын унлап кешене алып чыктылар. Бу аларның соңгы юлы иде. Тиф авыруы һаман көчәя бара. Хәзер инде бер генә баракта да бу йогышлы авыру белән җәфаланмаган кеше юк. Лагерь ишек алдында ачык һавада кинәт егылып үлүчеләрне мин аз күрмәдем. Алар кайвакыт шунда икешәр көн яталар иде. Бу үлем дөньясыннан инде беркем дә исән чыгарга уйламый. Булай җәфалануның авырлыгын мин сүз белән генә әйтеп бирә алмыйм. Моны үзеңә кичерергә кирәк. Ләкин бу кичерешне үз гомерендә беркем дә күрмәсен. Мин шуны телим сезгә кешеләр. Лагерь коменданты тиф авыруының меңләгән әсирләрне кабергә алып китүен бик яхшы белә иде. Һәм ул ашыгыч чаралар күрә башлады. Бер көнне лагерь капкалары тирәсендә балта, чүкеч тоткан немецлар күренде. Алар капкаларны яңадан ныгыттылар. Кыймаларга яңадан тимер чыбык тартып чыктылар. Аннары тимер чыбык кыйма аша агачтан ясаган озын тагараклар сузып куйдылар. Тагараклар янына кирип чыгып йөрер өчен ишек калдырдылар. Читтән караганда бу зур бер тимер читлеккә охшый иде. Бу нәрсә икән дип уйлаштык без. Ишкә таба барысы да аңлашылды. Лагерь капкасы өстенә һәр почмак сайын карантин дип язылган такталар куелды. Алар каберлектәге зур тәреләргә охшап торалар. Шул көннән соң безнең лагерьга су да, баланды өчен китерелгән шалкан, чөгендер дә бары шул тагаракларга гына салына башлады. Лагерьга һичкем керми, һичкем чыкмый. Биредән бары кабергә генә юл калды. Бу кайсы гасыр? Безнең хәл тагын да начарланды. Беренче очрашкан чакларда күңелле генә күренгән Панченко ничектер бик уйчан булып китте. Никита үзенең сәгать мастерскойын япты. Хәзер инде фристар бире кермәсләр дип, сәгатьләрен барысын да бергә төреп, кесәсенә салды. Аннан соң нәрсәдер исенә төшкән кебек, туктагыз әле диде дә, сәгатьләрне кире кесәсеннән алып, төйенен сүтеп җибәрде. Сезгә бүләгем булсын дип Панченкога да, Гришага да, миңа да берәр кул сәгате бирде. Үлеп калсам, искә алырсыз. Фриз сораса, ул үлде. Сәгатьләрне Алланың үзенә күрсәтергә алып китте дип әйтерсең диде. Хәзер немецлар безгә кыйма аша гына карап торалар. Без аларга карыйбыз. Без бу яктан фашистка ләгънәтләр яудырабыз. Ләкин башына мөгезле каска кигән Газраилгә ләгънәт сүзе үтәме соң? Ул тел белмәгән ниндидер бер кыргый хайван кебек кыйма буенда йөри. Аның күз карашында бары тик явызлык кына чагыла. Ләкин ул үзе дә курка. Әйтерсең шул тимер чыбыклы кыйма астыннан ниндидер бер кул сузылыр да, аны тотып алып буып ташлар кебек тоела аңа. Чөнки фашист үзенең җинаятен үзе күреп тора. Ә җинаятчыны җир үз өстендә озак йөртми. Фашист безнең каршыбызда әле тере булса да, гаделлек алдында ул инде үлек. Тарих аңа шушы соңгы хөкемен чыгарган иде. Тагын көннәр узды. Кояш тагын да җылда төште. Инде барак түбәләренә
Төркем шипшеклар кунып, үзара нәрсәдер сөйләшкән кебек чыркылдаша башладылар. Язга да күп калмады. Мин барак тәрәзәләреннән еракка карыйм. Офык читенә сыек кына туман җәйлә. Шул туман эчендә башлары киселгән наратлар тып-тын басып торалар. Тагында арырак аксыл болытлар кар тауларына охшыйлар. Шулай карый торгач, болытлар аша бик матур юл күренә кебек. Һәм шул юлдан каядыр китәсе килә. Бу җирдән мәңге югаласы килә. Ләкин баракта авыруларның ыңгырашкан тавышлары уйларны кинәт туздырып җибәрә. Канатланган хыял талпынудан туктап кала. Тагын моңсу. Тагын авыр булып китә. Соңгы көннәрдә Гриш үзен бик начар сизә башлады. Ул инде берничә көннән бирле башым авырта дип зарлана. Бүген иртә белән аның йөзе әллә ничек булып агарынган. Бит уртасы кызарган. Иреннәре бер-берсенә ябышып кигән иде. Син авырыйсың бугай дидем мин аңа. Да, парень. Кызышып торам. Чигә төпләрем авырта. Былай гынадыр ди, Никита. Салкын тигән. Синең кебек арыслан да авырып турса, безгә инде прямо капут дияргә генә кала. Гриша чыннан да зур гәүдәле, эре сөякле, киң җилкәле кеше. Ул барыбыздан да ябыграк булуга карамастан көчлерәк күренә иде. Никитаны мин аңлыйм. Ул шулай юатырга тели иде. Әлбәттә суык тигән дидем мин дә. Әмма ничек кенә тынычландырмыйк, бу юлы инде безнең дустыбызга да тиф авыруы эләккән иде. Төш чагында баланды алып кердек. Гришага бирмәделәр. Чөнки баланды чиратта торган кешегә генә бирелә иде. Без өчебез дә Гришага үз өлешебездән карабыдай суы салып бирдек. Ашап кара әле, Гришук, диде Панченко, аңа кашык белән баланды сузып. Бүген парень баландыга май салганнар, бульон кебек бик тәмле. Юк, бармый. Әче, диде Гриша. Һәм яңадан башын Панченконың беләгенә салды. Без бер-беребезнең күзләренә караштык. Сөйләшүнең артык мәгънәсе юк иде. Үлем безнең дустыбызга да килеп җитте. Гриша яшь, көчле һәм үлемгә бирешмәс кебек иде әле. Аның сулышы да тыныч, һәм ул башкалар кебек саташмый да. Әмма без хаталанганбыз. Бу Гришаның соңгы көне булган. Без авыру янында бик озак утырдык. Мин чүпрәккә кар җыеп, Гришаның маңгаена куеп торам. Кар берничә минутта эреп бетә. Панченко тагын кар китерә. Шулай алмаш-тилмәш без авыруны карыйбыз. Кич кырын Гриша саташа башлады. Ул кемнәрнеңдер исемнәрен әйтә, алар белән сөйләшә. Аннары көлеп җибәрә яки кычкырып елый башлый. Никитаны тынычландырырга тырыша. Җитәр, Гришук. Ярамый алай. Төн җиткәч йокларга вакыт ди. Гриша аңламый ул. Янабыз дип кычкыра һәм урыныннан сикереп тормакчы була. Без аны өчәүләп кулларыннан, аякларыннан тотып торабыз. Таң алдыннан Гриша тынычланды. Башына куйган юеш чүпрәкне алырга кушты. Аннары вакытны сорады. Бүген нинди көн? Диде тагын Гриша. Җомга, дип кабатлады безнең дус. Кайсы гасыр, беләсеңме? Ул бик гаҗәпләнеп безгә карады. Әйтерсең лә ул инде дөньяда барлык белгән нәрсәләрен оныткан иде. 1942 ел. 20 гасыр, диде Панченко. Шулаймы, диде Гриша. Нәрсәдер уйлаган кебек. Күзләрен йомды һәм йоклап китте. Без тынычландык. Иптәшебезне уртага алып, аның янына яттык. Кинәт мин ниндидер тавышка уянып киттем. Инде таң аткан иде. Мин Гришаның йөзенә карадым. Ул хәрәкәтсез, ничектер бик сәер булып ята. Тиз генә иптәшләремне уяттым. Никита Гришаның маңгаена кулын куйды да кинәт куркынып кире алды. Салкын, диде. Гришук дип ул Гришаны төрткәләп йокыдан уянтмакчы булды. Гриша уянмады.
Аның бүтін гәүдәсе тақта кебек қатып қалған еді. Үлгән, диде Никита. Гриша, үлгән. Ә Гриша нәрсәгәдер исе киткән кебек, күзләрен зур ачып, еракка карап ята. Гүя ул кемнедер көтә иде. Кошарга. Гришаның үлеме безнең күңелләрне тирән яралады. Без инде 4 иптәш, бер ана балалары кебек, бер-беребезгә ияләшеп җиткән идек. Бу авыр язмышта дусны югалту безнең өчен ни кадәр авыр икәнен син, укучым, яхшы аңлыйсыңдыр. Тоткынлыкта үлем икеләтә авыр була. Биредә кешенең исеме дә юкка чыга. Кабере дә беленми кала. Әйтерсең ул кеше җирдә яшәмәгәндә. Ә Гришаның анасы фронтка озатканда улының булай шырпы янып сүнгән кебек кинәт дөньядан югалуын күз алдына китермәү түгел, хәтта уйларга да теләмәгәндер. Сугыштан анага улының үле хәбәре килә. Ул хәбәрдә баланың кайда күмелгәнлеге ачык язылган була. Әлбәттә, ана өчен бу гомерлек кайгы. Ана елый, ул баласының үлгәнлеген белеп елый. Ә баласын хәбәрсез югалткан ана нишләргә тиеш? Ул ана баласын һаман көтеп яши. Менә кайтып керер дип өметләнә. Ананы йөрәк сызлавы картайта. Ул саргая, чәчләре агарып кала. Бер вакыт шул кайгыдан авырый башлый. Урынга егыла. Ә бала кайтмый да кайтмый. Сугыш бетәр. Күп аналар үзләренең улларын яңадан күрерләр. Ә Гришаның анасы инде улын күрә алмас. Ләкин ул аны үлгән дип уйламас. Ул һаман баласын өзелеп көтәр һәм соңгы мәртәбә күзләрен йомар алдыннан да ишеккә таба карар. Кайтмадымы дип сорар. Юк, кайтмады диярләр аңа. Ана күзләрендә өмет нурлары әкрен генә сүнәр. Соңгы тамчысы, иң соңгы яшь тамчысы күз кирпекләрендә дерелдәп ялтырар да югалыр. Улымны, бәхер кисәгемне күрми үләмиш дип, ана үлгәндә дә баласын сагыныр. Бәхетсез ана. Бәхетсез ана. Менә мин хәзер шул турыда уйлап утырам. Минем дә елыйсым килә. Күзләрдән яшь чыкмый. Бәлки, шуңадыр минем йөрәгемдә бер авыр таш утыра. Ул минем сулыш юлымда тора һәм тынымны кыса кебек. Безнең ничә көннәр инде бер-беребез белән рәтләп сөйләшкәнебез юк. Панченко һаман авыз эченнән генә җырлый. Аннан соң туктый да, ул җырны үзе тыңлаган кебек башын бер якка салып тора. Инде күңел ярсуы алайда басылмаса, үзенең каталогына кадак белән төрле сырлар төшерә башлый. Аның каталогына карап, хуҗасының кем икәнлеген, кайсы елда, кайда туганлыгын белергә мөмкин. Чөнки Панченко буларны инде каталог йөзенә язып сырлап бетергән иде. Хәтта каталогның бер ягында сөйгән кызының исеме дә язылган. Моның белән генә канәгать түгел ахры. Ул эче пошкан саен шул каталогны бизәргә керешә.
Я берәр чәчәк ясый, я нинди дә булса берәр кошчык рәсеме төшереп куя. Ул котелок музейдагы борынгы заман кешеләренең рәсеме белән язылган хатларына охшый. Бу котелокка карап әсирнең тормыш юлын укырга мөмкин иде. Бүген исә Панченко котелок йөзенең бер почмагына Гришаның исемен язып куйды һәм матур гына итеп тәре рәсеме төшерде. Бу Гришаның үлүе турында билге булды. Аннары ул кесәсеннән кечкенә генә көзге ватыгы чыгарып, үзен карый башлады. Сакал-мыекларын сыпырып куйды. Менә шулай өйгә кайтып керәсе иде. Валлаһи танымаслар. Ят кеше дип куып чыгарырлар иде, дидем мин. Пожалуй так, дип Панченко елмаеп куйды. Ул уйга калды. Әйтерсең, ул онытылып калган ниндидер бер эшен исенә төшерергә тели иде. Нишләргә соң, диде ул. Неужели безгә дә үләргә туры килер? Бу сүзләр минем ишемне пешереп, булай да ярсып торган күңелне кузгаттылар. Чыннан да нишләргә? Тимер чыбык белән кат-кат уралган лагерьда нишләргә мөмкин соң? Гришаның үлеме безнең көчебезне, рухыбызны да алып китте кебек. Бу дөрес түгел, әлбәттә. Безне ачлык, кайгы һәм тиф куркынычы шулай җафалап, һаман үлемгә якынлаштыра бара. Без үлемне күреп торабыз. Аңардан кача алмыйбыз. Үлем йылан кебек һаман якынрак шуыша. Никита иртән үк бараклардан бераз йөреп кайтам дип чыгып киткән иде. Ул кич кырынгына кайтып керде. Безнең янга килеп чүгәләде дә кинәт кенә. Мин, егетләр, сезнең яннан китәм, диде. Китәсең? Кая? Африкага. Син шаярма, малай, дип Панченко сүзгә керешмәкче иде, Никитаны бүлдерде. Китәм. Үлекләр күмәргә китәм. Без ышанмадык. Ләкин бу дөрес иде. Никита лагерь ишек алдында йөргәндә бер танышын очраткан. Ул лагерьга килгән көннән бирле үлекләр җыештырып йөри икән. Алар үзләре 20ләп кеше икән һәм аерым баракта бер бүлмәдә торалар икән. Лагерь коменданты аларга 2 өлеш баланды бирергә кушкан. Шуның өстенә алар үлекләрнең киемнәрен алып, сәгатькә һәм башка әйберләргә алыштыралар икән. Ә ул сәгатьләрне лагерьдан каберлеккә чыга торган капка янында торган поляк солдатына бирәләр икән дә, ул аларга икмәк, тәмәке китерә икән. Ул солдат русча да бик яхшы сөйли икән. Каберлек капкасы янында поляк солдаты торганын без белә идек. Ләкин әсирләр белән аның алыш-биреш ясавын без беренче кабат ишеттек. Бу кызыклы хәбәр иде. Панченко нигәдер борчыла калды. Иреннәрен тешләп куйды. Минем сизүемчә ачуланырга җыена иде ул. Никита моны сизеп алды. Тукта, ашыкма, тыңлап тор, диде ул Панченкога. Тыңласаң, тыңламасаң да аңлашыла. Бездән сәгатьләреңне кире алырга телисең, дип Панченко кулыннан сәгатен чишә башлады. Вот дикарь, диде Никита. Аңлашыла дип маташкан була тагын. Аңлашылса, авызыңны йомып тик кенә утырыр идең. Я, тагын нәрсә әйтмәкче буласың, дип Панченко ачулы күзләре белән Никитага карады. Никита тавышын әкренәйтә төште һәм як-ягына каранып: "Былай ятарга ярамый. Качарга кирәк", диде. Менә монсы сүз, дип Панченко бер селкенеп куйды. Мин дә йокымнан уянган кебек булып киттем. Соңгы айларда бу турыда безнең бөтенләй уйлаганыбыз юк иде. Күрәсең, тимер чыбыклы коймалар, карантин дип язылган такталар безнең күңелләребездәге качу турындагы уйларны бөтенләй сүндергәннәр иде. Менә ул уй тагын уянды. Һәм үзе белән йөрәкләргә көч алып килде кебек. Ә ничек качабыз соң, дип сорадым мин. Ансы турында соңыннан, диде Никита, һәм вак-төяк әйберләрен җыештыра башлады. Димәк, бездән аерыласың, диде Панченко. Аның баягы ачуы беткән иде инде. Ул дустының булай ташлап китүен сүзсез генә, йөрәгеннән генә кичерергә теләп булса кирәк, башын түбән иде. Миңа да авыр булды. Миндә көнләшү хисе туды.
Никита хәзер үк качып, тоткынлыктан котылыр кебек тоелды. Мин ирексез. Без ни эшлибез соң инде дидем. Күзләремә яшь тулды. Минем Никитадан да, Панченкодан да аерыласым килми иде. Никита бераз уйланып торды. Ул безне кызгана. Бу аның күз карашыннан сизелеп тора иде. Вакыт җиткәч килермен. Көтегез дип ул ишеккә таба атлады. Аннан соң кире борылып, безнең янга килде дә шыпырт кына: "Әзерләнә торыгыз. Сездән башка мин бер кая да атламыйм" дип безнең кулларыбызны кысты. Без ышандык та, ышанмадык та. Чөнки әле без Никитаның сүзеннән берни дә аңламадык. Дүртәү идек, хәзер икәү генә калдык дип Панченко миңа якынрак елышып утырды. Мин Панченконы тынычландырырга теләдем. Алдамас. Яхшы кеше ул безнең Никита дидем. Күрербез, диде Панченко. Һәм яңадан сырлы котелогын кулына алды. Үлергә дә терелергә. Берничә көннән соң без Никитаны очраттык. Ул безне күрү белән ачулана башлады. Сез нәрсә, әллә миннән качып йөрисезме? Эзлим, таба алмыйм гына бит. Әллә безне күмәргә җыенасыңмы, дидем мин аңа. Әйе шул, каян белдең? Күмәргә җыенам дип Никита минем җилкәмә сугып алды. Тере килешме, диде Панченко. Туктагыз әле, сез каян алдан беләсез? Мин үзем дә сезгә нәкъ шулай дип әйтмәкче идем. Үлек җыештыручыдан нәрсә көтәсең инде дип Панченко гадәттәгечә тагын кыза башлаган иде, Никита сүзгә кереште. Теләсәгез дә, теләмәсәгез дә сезгә үләргә кирәк булыр, дусларым. Ул каберлек капкасына ымлап күрсәтте. Никитаның бу сүзләрендә ниндидер бер мәгънә бар иде. Ләкин без төшенә алмый идек әле. Никита һаман кинаяләп сөйли, ә үзе безне үртәгән кебек көлә. Син чынлап сөйлә, дидем мин аңа. Балдалар, сезнең белән качарга да куркыныч. Сезгә чынлап сөйләп торам лабаса, диде Никита. Вот что, диде кинәт шатланып Панченко. Аңлашыла. Үләргә дә, терелергә. Конечно. Кайчан? Вакыт җиткәч әйтермен. Никита китәргә ашыкты. Аны носилка тоткан бер әсир көтеп тора иде. Хәзер миңа да аңлашылды. Безне Никита үлекләр белән бергә каберлеккә алып чыгарга җыена. Без төн җиткәч кабердән чыгып качарга тиеш идек. Чөнки каберлекне урап алган тимер чыбык койманы узарга авыр түгел. Анда төнлә белән сакчылар да тормый. Лагердан качар өчен бу әлбәттә бердән-бер юл иде. Ләкин куркынычлы иде. Берничә сәгать үлекләр белән янәшә кабердә ятырга кирәк булачак. Мин тоткыннар турында күп китаплар укыганым бар. Менә булай качу турында язылган юлларны укырга туры килсә дә, мин ышанмаган булыр идем. Бу үлемнең үзенең кешене үлемнән коткарырга чакыруы иде. Коточкыч бит, дидем мин Панченкога. Кабердән юкка куркасың, юкка. Без менә хәзер дә кабердә ятабыз ич. Аерма бары шунда гына. Без терәле. Ни булса, шул булыр. Ә мин риза дип, Панченко туп-туры минем күземә карады. Гүя үзенең шул карашы белән мине сынарга телиде. Син ничек уйлыйсың, диде ул соңыннан. Мин риза, дидем мин. Һәм без сүзсез генә үз барагыбызга таба атладык. Безнең уйлар инде тизрәк бу газаплардан ничек булса да котылу турында иде.
Упқын алдында. Бүгін мен түшімде Гришаны көрдім. Ол менің қолларымнан тұтып алғанда, нендейдір қора созға үстірейміш. Әйді, соз түбінде зұр шәһәр бар, бізді анда күтелер дейміш. Мен, керек ме деп, бар тауышым білән қышқырып жібердім. Һәм шундук уянып кеттім. Қолларым қалтырый, йөрәгім дүп-дүп тибейді. Панченко менің тауышыма сескеніп уянған болса керек. Миңа есі кетіп, туп-туры қарап тұра. Нәрсе, әллә бастымы өзіңні, дей. Мен түшімні яңадан хәтерләргә тырыштым. Ләкин сөйләргә курыктым. Ярыйла Панченко яхшыга юраса. Әгәр начарга юрап қойса, миңа бик ауыр булыр иде. Күн уртасында минем аяк табаннарым һәм бармак очларым кызыша башлады. Мындай хәлнең бер вакытта да булганы юк иде. Мин шинелем якасын күтәреп идәнгә яттым. Кичкә таба башым чатнап авырта башлады. Аяк һәм кулларымның эсселеге бергә кушылып, тәнем ут кебек яна башлады. Авызыма ниндидер әче тәм чыкты. Иреннәрем бер-берсенә ябышып калды. Баракта кеше түзмәслек иссе кебек. Шинелем кызган калай кебек тәнемне пешерә. Икенче көнне иртә белән Панченко Никитаны эзләп китте. Озак та үтмәде, ашыгып Никита да килеп җитте. Ул йөземә карап та минем хәлне аңлады. Шулай да шанасы килмәде ахырсы. Карыйгалы туганкай дип, гимнастеркамны күтәреп карады һәм башын селкеп куйды. Панченкога пышылдап кына нәрсәдер әйтте. Мин аның сүзен ишетмәсәм дә аңладым. Миңа тиф авыру йоккан иде. Кызганыч, диде Никита. Ул ни өчендер гимнастерка якасын тарткалап куйды. Иртәгә юлга чыгасы иде, дускай, диде ул миңа иелеп. Мин аңладым. Димәк, иртәгә качарга. Бу хәбәр миңа көч кертеп җибәргәндәй булды. Эш нәрсәдә соң, дидем мин. Иртәгә икән, иртәгә. Мин әзер дип, башымны күтәреп, терсәкләремә таяндым. Бик шәп, диде Никита. Молодец, дускай. Бирешмә. Исән сау котылсак, без сине берәр авылга урнаштырып, авыруың узганчы көтеп торырбыз. Аннан соң, үзебезнекеләргә дип, Никита бармакларын шартлатып җибәрде. Миңа да күңелле булып китте. Безнең лагерда 2 барак тиф белән авыручылар өчен билгеләнгән иде. Авыруларны да, үлекләрне дә иң элек шунда кертәләр иде. Ул бараклардан зират капкасына юл якын. Мине дә Панченко белән Никита көч хәлгә җитәкләп шунда алып киттеләр. Баракка җиткәч, ярты юлны үткән булабыз, диде Никита, мине рухландырырга тырышып. Мин каберлеккә таба карадым. Анда бары бер генә бас калган иде. Аякларның ярыйсы бара, диде Панченко. Былай булгач, иртәгә без... Панченко тынып калды. Мөгаен, алдашырга теләмәгәндер. Чөнки минем аякларым шуеннан кыйган шикелле авыр. Мин көчкә генә атлый идем. Килеп җиттек. Баракта таш идән өстендә авырулар ыңгыраша. Берәүләре инде хәрәкәтсез. Алар безнең дустыбыз Гришага охшыйлар иде. Үлгәннәр икән дип уйладым мин. Куркыныч булып китте. Әйтерсең, менә мин дә хәзер ятармын да үлеп китәрмен кебек. Шул вакыт бөтен тормышым күз алдымнан уза башлады. Каршымда нәни кызым күренеп китте. Гүя ул бишегенә аягүрә басып, миңа карап тора иде. Мин шул кадәр аз яшәдем әле. Ә хәзер инде үләргә кирәк. Үлеме дә нинди үлем бит. Хурлыклы үлем. Әсирлектә, дошман каршында үлем. Сугышып түгел, ачлыктан, авырудан үлем. Мондый үлемне кеше төшендә дә күрмәсен иде. Мин үлсәм, дөньяда иң кадерле кешем, минем нәни кызым,
Соңғы минутымда мине күрми кала инде дип борчылдым мин. Шунда ук икенче бер уй килде. Булай җәфаланып үлгән атаны күргән баланың йөрәгендә гомер буена яра калыр. Юк, ул минем бу үлемемне күрмәсен. Ул мине мәңге тере итеп хәтерендә сакласын. Бу минем иң соңгы тынычлануым иде. Минем тормышым упкын алдына килеп тукталды. Аерылышу. Тагын көн узды. Барак тәрәзәләрен кара төн пәрдәсе каплады. Һавада бер генә йолдыз да күренми. Хәлем минут сайын авырлаша бара. Тәнемдә эсселек арта. Башыма зур чүкеч белән өзлексез сугып торалар кебек. Колак төбендә тимер чыңы кебек ниндидер тавыш яңгырый. Панченко минем яныма килеп китеп йөри. Ул су белән минем башымны чылата. Түз туганкай. Тагын бик аз гына көтәсе калды. Без инде бар нәрсәне әзерләп куйдык. Озакламыйча сине үлекләр бүлмәсенә күчеребез. Кара, тыныңны чыгара күрмә. Үл, ди. Бу үл дигән сүз мине калтыратып җибәрде. Әгәр чыннан да үлеп китсәм, шулай да бу куркыныч уйны дусларыма белдерергә теләмәдем. Бу иптәшләремнең күңеленә шик салу булыр иде. Киресенчә, аңлыйм, шикләнмә дип, мин дусны тынычландырырга тырыштым. Үзем мөмкин кадәр көчемне җыеп, авыруымны җиңелрәк итеп күрсәтергә маташтым. Хәтта елмайган булдым. Ләкин Панченконың йөзеннән борчылу китмәде. Әлбәттә, минем хәлнең кискенлеген бик яхшы күрә иде ул. Панченко китеп барды. Төн тагын караңгылана төште. Барак ише төпсез кара бас кебек булып калды. Панченко китеп барды. Төн тагын караңгылана төште. Барак ише төпсез кара бас кебек булып калды. Мин торып утырдым. Кулларымны як-якка сузып карадым. Көч бар иде әле. Озак та үтмәде, Никита белән Панченко килеп җиттеләр. Алар пышылдап кына сөйләшәләр. «Я, вакыт җитте», диде Никита. Бу сүзләр яшен кебек, минем аңым аша тәнемә, сөякләремә үтеп керделәр. Вакыт җитте. Качарга вакыт җитте. Мин шатланып куйдым. Бәлки берәр сәгатьтән без иректә булырбыз дип рухландым. «Тор», диде Панченко, һәм үзе минем кулларымнан тотып алды. Ул мине күтәреп торгызмакчы булды. «Юк, үзем торам», дидем мин, һәм бөтен көчемне җыеп аягыма бастым. Басуым булды, шунда ук аякларым киселгән кебек булды. Мин егылдым. Аяк табаннарымны меңләгән әнәләр чәнчеп җәрәхәтлиләр иде. Башым муйнымда зырылдап әйләнә башлады кебек. Бу хәлдә бер адым атларга да мөмкин түгел иде. Әгәр мин шушы авыр хәлемдә иптәшләрем белән ерак юлга чыксам, үземне дә, дусларымны да һәлакәткә дучар итәр идем. Минем белән бергә тагын 2 кеше әрәм булыр иде. Дусларның ышанычы белән мин шаярырга тиеш түгел. Үз хәлемне белә торып, дуслар җилкәсенә язмышыңны ташлау ул инде дусларыңны яратмау була ич. Озак уйлап торырга вакыт юк. Минутлар исәпле. Мин иң соңгы сүзне әйтергә тиеш идем. Миннән булмый иптәшләр, дидем мин. Ничек булмасын, юләр? Без сине җитәкләп алып барабыз, диде Панченко һәм яңадан мине урынымнан кузгатмакчы булып, баш астыма кулын тыкты. Мин аны төртеп җибәрдем. Кит, дидем. Мин аларга үз хәлемне аңлатып торуны инде кирәк санамадым. Алар үзләре дә күрәләр. Никита минем маңгаема кулын куеп карый.
Бөтенләй температурасы юк ди. Просто кәнфитләнә ди Панченко. Мин аңлап торам, алар мине ничек кенә булса да урынымнан кузгатырга телиләр иде. Сизәм, дуслар мине ташларга теләмиләр. Ләкин икеләнеп торга соң иде инде. Үләчәгемә шигем юк иде. Иптәшләрем исән-сау котылсалар, минем турда кемгәдер әйтерләр. Кемдер ул хәбәрне тагын кемгәдер сөйләр. Һәм шулай телдән телгә, колактан колакка йөри торгач, минем хәлем турындагы хәбәр туган якларыма барып җитәр. Мин дөньядан билгесез югалмам. Мин үземнең исемемне дусларыма биреп, яшәүгә кайтырмын кебек. Мин бары шуны телим. Бу аерылышу авыр булса да, котылгысыз иде. Нәрсә көтеп торасыз? Китегез. Мин качмыйм. Шулай ук аерылышабызмыни, диде Никита. Миңа иелә төшеп. Шул чак мин аның битеннән маңгаема бер салкын тамчы яшь тамганын сиздем. Ачуым килде. Ләкин бу дусның миңа карата соңгы мәхәббәте иде. Бала кебек кычкырып елыйсы килде минем. Иреннәрем калтырый башлады. Ләкин үз-үземне кулга алырга тиеш идем. Зинһар өчен дип әйтәм. Китегез. Мине тынычлыкта калдырыгыз. Аңлыйсызмы? Мин кайшарга теләмим дип, мин ахыргы көчемне җыеп талпындым. Соңгы сүзем шул. Исән-сау гына үзебезнекеләргә кайтып җитегез. Миннән сәлам әйтегез, дидем мин. Шуннан соң инде бер нәрсә хәтерләмим. Мин йокыга талган кебек уйыдым. Кемнеңдер кулы минем кулларымны озак тотып торды. Кемдер минем шинелемне рәтләп өстемә япты. Миңа рәхәтрәк булып китте. Әйтерсең ниндидер бер көч үзенең йомшак канатларына салып, мине еракка очырып бара иде. Үзләремне ачтым. Тирә-якта ниндидер бик озын буйлы кешеләр ята. Аларның куллары нәп-нечкә, муеннары җепкенә кебек, башлары зур. Борыннары пычак сырты кебек юка. Яңаклары эчкә батып кергән. Мин аларның берсен дә танымыйм. Кемнәрдер ниндидер телдә сөйлиләр. Мин аңламыйм. Бу нинди җир? Дип гаҗәпләнеп карыйм. Хәтеремә бер нәрсә дә килми. Әле мин бит яңа гына өйдә идем. Кызым белән урамда уйнап кирдем. Ә хәзер мин әллә нинди ят җирдә ятам. Бер нәрсә дә аңламыйм. Аңламыйм. Тагын уйлыйм. Тукта. Әле мин авырый идем бит дим. Әйе, авырый идем. Димәк, мин саташып ятам. Бу минем күземә генә күренә. Мин тагын күзләремне йомам. Тагын онытырга телим. Кинәт кемдер. Ну, егет, каты яттың. Үләрсең дип уйлаган идем, диде. Мин торып утырдым. Аңа борылып карадым. Сез кем? Мин сезне танымыйм, дидем. Авырудан соң гел шулай була ул, дускай, диде теге кеше. Аннан соң ул нәрсәдер уйлап алды. Без синең белән теге баракта очрашкан идек. Исеңдәме? Мин рәсем ясап утырганда, син минем яныма килеп карап торган идең. Туктале. Без кайда соң, дип сорадым мин. Без лагерда, пленда. Шул сүзләрне аның әйтүе булды. Мин болытлардан җиргә егылып төшкән кебек сискәнеп киттем. Мин аңыма кайттым. Мин бары тик өнемне төш дип, төшемне өн дип белгәнмен икән. Шул вакытта үзем дә сизмәстән, бу чынмы дип сорадым. Егет эндәшмәде. Әйтергә кирәкми дә иде. Шул минутта дусларым Панченко белән Никита исемә төште. Әйтеп аңлата алмаслык авыр, бик авыр булып китте. Башым түбән иелде. Никиталар инде иректәдер дип уйладым мин. Ә мин калдым. Ичмасам, үлә дә алмадым дип көрсендем. Үлем мине кызганмаган. Ул мине тагын хурлыклы газап тырнакларына ташлап киткән. Эх, син, мәрхәмәтсез үлем.
Дусларымны мин инде очрата алмадым. Алар киткәннәр иде. Менә хәзер бу юлларны язып утырганда мин аларны исемә төшерәм. Бәлки, әле кайчан булса да мин дусларым белән очрашырмын кебек. Эх, шулай булсын иде. Язгы тамчылар. Мин инде терелеп киләм. Аякка басканыма берничә көн булды. Җирдә күп еллар йөргән кеше булсам да, тиф авыруыннан соң миңа яңадан йөргә өйрәнергә туры килде. Бу шактый кыен эш булып чыкты. Авыру һәм ачлык көчемне тәмам суырган. Берничә адым атлагач, я утырырга, я кая да булса таянып торырга туры килә. Мондый вакытта миңа теге яшь художник булыша. Яңа танышым Владимир Жарков иде. Ул сугыш башланган елда Киевта художество институтының соңгы курсында укыган һәм инде диплом эшен бетереп килә булган. Институтны тәмам иткәч, академияга кергә уйлаган. Мин бу урында бераз читкә чыгып, тагын шуны әйтеп китәргә тиешмен. Билгеле булганча, сугыш 1941 елда башланды. Нәкъ шушы елда Россиядә инде Совет чорында туып үскән егетләр институтларны бетереп чыгарга тиешләр иде. Бу Совет заманында туган иң беренче буынның тормышка килүе иде. Ләкин тормыш ишеген ачар алдыннан гына сугыш аларны окопларга чакырды. Мин әсирләр арасында бик күп яшь инженерларны, врачларны, агрономнарны очраттым. Алар Совет җирендә үскән иң беренче чәчәкләр иде. Ул беренче чәчәкләргә әле ачылып җитмичә үк сугыш утында көяргә туры килде. Минемчә, бу сугышта кешелек дөньясының мәңге кире кайтарып ала алмаслык югалткан нәрсәсе әнә шул яшь кешеләр. Бу материалның, әгәр шулай әйтергә яраса, бәясен акча белән дә, алтын белән дә билгеләргә мөмкин түгел. Бу кешелекнең иң гүзәл җәүһәре. Бу югалтуны бары йөрәкнең тирән сызлануы белән генә үлчәргә мөмкин. Яңа танышымның биографиясе бик кыска иде. Аңа бары 24 яшь. Ул әле дөньяны бик аз күргән. Шуңа күрә бу газапларны безгә караганда да авыррак, кыенрак кичерә. Аңа мыек яңа гына чыгып килә. Владимир төскә бик матур иде. Кызларныкы кебек озын кара керфекле, куе бөдрә чәчле. Маңгае түгәрәк, яктырып тора. Ул бик чибәр украин кызына охшый иде. Анасы ягына тарткан ахыры дип уйлыйдым мин. Чыннан да, шулай булса кирәк. Чөнки Владимирның кечкенә генә альбомындагы хатын рәсеме беренче карау белән үк Владимирның үзен хәтерләтә. Шул рәсемне күргән кеше бу синең анаң дип әйтә иде. Бу сүзләргә Владимир шатлана. Күңеле итеп елмая, рәсемгә үзе дә гаҗәпләнгән кебек озак-озак карап тора. Күрәсең, бала анасын өзелеп сагына иде. Бүген без Владимир белән ишек алдына чыктык. Көн алтынга буялган кебек ялтырап тора. Күк зәңгәр. Аның гөмбәзе тагын да югарырак күтәрелгән. Дөнья тагын да зурайган. Җир өсте тагын да киңрәк булып киткән кебек күренә. Без кояшка күзләребезне кыскалап карыйбыз. Битләрдә җылы нур уйный. Бөтен тән рәхәтләнә. Күкрәкләргә яз һавасы гөрләп тула. Минут саен көч арта кебек. Тирә-якта кар челтәрләнеп калган. Урны белән сырты чыккан. Җир кышкы йокысыннан уянып килә иде. Без үзебезне онытып, язның матурлыгына сокланып торабыз.
Барак түбәләренә тезелешеп асылган көмеш кебек сөңгеләрдән тып-тып итеп тамчылар тама. Алар ашыгып тамалар. Кай вакытта шул көмеш сөңгеләр кинәт өзелеп җиргә төшәләр. Төшәләр дә энҗе бөртекләре кебек чылтырап сибелеп китәләр. Шул энҗе бөртекләрендә меңләгән аллы-гөлле нурлар ялтырап китә. Владимир һаман күккә карый. Авыз эченнән нәрсәдер сөйләнә. Маңгаена кулын куеп, офык ягына күз төшерә. Аннары бармаклары белән дүрт почмак ясап, шуның аркылы зәңгәр киңлекне күзәтә. Эх, ди ул, буяулар булсын иде. Менә шул зәңгәр күкне, офык буенда уйнаган кояш нурларын, әнә шул наратларны барысын да бергә җыеп, киндергә төшереп куясы иде. Әлбәттә, художникның күзе күбрәк һәм яхшырак күрә. Мин күкне һәр вакыт зәңгәр дип кенә йөри идем. Ә Владимир әйтә, күктә кояш спектры ничә төрле булса, шул кадәр төс бар ди. Әнә, кояш чыгышы ягына кара. Анда күкнең төсе нинди? Инде кояш баешына күз сал. Анда ничек? Чыннан да. Мин җентекләп карый торгач, күк йөзендә кызгылт, саргылт, яшькелт төсләрне күрә башладым. Кара, мин әлегә кадәр нинди матурлыкны күрми йөргәнмен. Җирдәге бар нәрсә дә әле безгә үзенең бөтен серле матурлыгын ачып бетерми. Аны белер өчен җирне, тормышны гомер буе өйрәнергә кирәк. Ә гомерең 100 елдан артса да, табигатьнең барлык матурлыгын белеп булыр иде микән? Әнә, тамчылар тама. Әгәр моны композитор күреп торса, ул һичшиксез шул тамчылар тавышында яз җырын ишетер иде. Әгәр биюче язгы җил искәндә каеннарның иелеп китүләрен карап торса, ул моны бер гүзәл биюгә охшатыр иде. Яз үзенең тамчылары белән җырлап килә. Үзенең гүзәл буяулары белән җирне бизәп килә. Үзенең йомшак җиле белән терекләрне йокыдан уятып килә. Владимир белән без шул турыда озак сөйләштек. Бәлки бу хисләрне безгә яз алып килгәндер. Чөнки без кыш буе тынчу баракларда туңып, язны гомергә күрмәгәнчә сагынган идек. Тик бу яз безнең гомеребездә беренче мәртәбә авыр һәм моңсу яз иде. Ул безгә тимер койма аша гына карый. Яз безнең яннан безне читләтеп кенә узып бара. Кайдадыр ташкын гөрли, кайдадыр тургайлар сайрый, кайдадыр кешеләр язны туган якларында каршылыйлар. Ә без читтә. Без шул шаулап торган яз диңгезендә, кара атауда яшибез кебек. Бар тирә-як гөрли, дулкыннар кага, ә безнең атау тып-тын. Тик әнә шул тамып торган тамчылар гына безгә яз җырын җырлыйлар иде. Барак буйларында әсирләр кояшта җылынып утыралар. Әле көз көне бу лагерда күпме кеше бар иде. Хәзер алар бик аз калганнар. Мин әйтер идем, әгәр безнең лагерда 10 мең кеше булса, хәзер аларның саны 2 меңгә дә җитми торгандыр. Моннан 3 ай гына элек шыгрым тулып торган барак бүлмәләре бөтенләй бушап калган. Ә лагер артындагы каберлектәге 3 базның инде 3-нчесе дә җир белән тигезләнгән. Узакламас, ул каберләр өстенә ям-яшел булып үлән шытып чыгар. Һәр иртәдә шул үләннәрнең кыякларыннан кабер өстенә салкын чык тамчылары төшәр. Владимир белән без барлык баракларны йөреп чыктык. Иске танышларның күбесен очратмадык. Теге саламнан бик оста чабата уручы егет тә юк. Кайчандыр агачтан матур шахмат фигураларын ясаган кеше дә күренми. Калай кисәкләреннән безгә аш савытлар ясап биргән карт калайчының да инде калын тавышы ишетелми иде. Баракларда инде тиф белән авыручылар юк диярлек. Урында ятучылар авырудан соң тора алмыйлар иде әле. Эпидемия вакыты узды. Без тагын ишек алдына чыктык. Капканың теге ягында немец солдатлары ашыга-ашыга капкага аркылы-торкылы кагып куйган агачларны кайрып маташалар. Карантин дип язылган такталарны алып ташлаганнар. Кемдер шунда «Карантин бетте!» дип кычкырып куйды. Әлбәттә,
моңардан безгә шатлык аз иде. Ләкин 3 ай буена бикләнеп торган капканың ачылуы безгә ниндидер бер өмет бирә. Әйтерсең, шул капкадан безнең янга тормыш килеп керер кебек тоела иде. Бу хәбәр лагерьне җанландырып җибәрде. Төнлә белән әсирләр үзара кызу-кызу сөйләшергә керештеләр. Барысыннан да элек безне фронттагы хәлләр кызыксындыра. Кемдер немецларның Мәскәү янында тармар ителүе турында каяндыр ишетеп өлгергән. Монсы безнең өчен ул көннәрдә иң шатлыклы хәбәр булды. Күңелгә җылы керде. Әйтерсең, безне иртәгә таң атканда менә бу үлем атавыннан дусларыбыз килеп коткарыр кебек иде. Владимир миңа якын ук сыенып ятты. Без бер шинельне аска, берсен өстебезгә яптык. Безнең как сөяккә калган гәүдәләребез бер шинель астына да сыя иде. Мин яңа дустымны кочаклап алдым. Ул сабый бала кебек кенә иде. Бер вакыт язмыш менә шулай еракларда туып үскән ике җан иясен бер шинель астына кертеп йоклатыр дип кем уйлаган? Владимир бик тиз йокыга китте. Ә мин әле һаман уйланып ятам. Минем күз алдымда әле һаман язгы тамчылар тамып тора. Белсәң иде, бу язгы тамчылар нәрсә турында җырлыйлар икән? Юк, алар җырламыйлар. Елыйлар түгелме соң? Икенче көнне иртә белән Aufstehen дигән сүз безне йокыдан уятты. Без 3 ай буена ул сүзне ишеткәнебез юк иде. Ә бүген ул сүз колакларга һәм җанга ят сүз яңадан кабатланды. Карантин бетте. Газап калды. Икенче кисәк. Хуш, туган ил. Утырдым вагон читенә, киттем Герман иленә. Герман иле яшел үлән, әллә кайтам, әллә үләм. Бу җырны мин балачакта ук ишеткән идем. Ул җырны кем дә булса җырлаганда, минем күз алдыма бер солдат килеп баса иде. Әнә, вагон читенә аякларын салындырып утырган да ерак илгә китеп бара. Белмим, нигәдер ул солдат миңа карт булып күренә иде. Аның битен сакал-мыек баскан, йөзе җыерчыкланган, күзләре моңлы. Ә бүген мин үзем дә шул мескен солдат кебек вагоннарга утырып Германияга китеп барам. Дөресе, китеп бармыйм, мине алып китәләр. Герман җире яшел үлән, әллә кайтам, әллә үләм. Әйе, әллә кайтам, әллә үләм. Безне алда нинди көннәр көтә? Моны күз алдына китерү мөмкин түгел. Дошман безне үз иленә коллыкка алып бара. Хәзер мин дустым Гришаны хәтерлим. Ул мескен үлгән чагында бу кайсы гасыр дип сораган иде. Бу сорауның мәгънәсен хәзер генә аңладым. Гриша мөгаен әле 20нче гасырда да кеше коллыкта газаплана дип уйлагандыр. Әйтерең бармы? 20нче гасырда коллык. Гриша моның белән үзенең соңгы сулышында изүчеләргә, фашистларга җан ачуын белдерергә теләгәндер. Әйе, дустымның соравы миңа хәзер аңлашыла. Поезд бара. Вагоннар шайкалып китә. Без вагон ярыкларыннан соңгы мәртәбә туган илебезгә карыйбыз.
Yol çitlərində zifa şırşılar bizə başlarını yiyib qalalar. Go'yolar, "Xuşig'iz g'aziz balaqaylar" degan kibik bizni uzatalar. Har vagonda 50 kishi. Vagon ichi qorong'i. Derazalar to'xta bilan qodoqlangan. Eshiklar bekli. Aytirsang bizni 4 qirli zo'r tortmaga tutirganlar. Mana tabut deyarga da bo'la. Chunki bizning bilan birga bizning har birimizning bosh to'risida o'lim da bora. Ul bizdan bir qoidada qolishmay. Poyezd to'xtagan orada vagonlardan ikishar, uchar o'lgan asirni olib turalar. Bizning vagondan da 3 kishini ustirab chiqardilar. Bir iptashal o'lib yetmagan, lekin harakatsiz tinib qolgan edi. Tik siyrakkina ingrashqalab qo'yaydi. Nemis soldati anga to'xtalib qarab turdi da qo'lin silkib, "Kaput" dedi. Ham vagonning eshigini sholtiratib yopib qo'ydi. Poyezd tag'in qo'zg'alib ketdi. Vagonda tinliq. Narsa suylardi. Til so'z topmay. Kishi aqlini siya olmaslik bu vahshiylik qarshisida kim bo'lsa da tilsiz qolar edi. Biz Vladimir bilan yana yotamiz. Biz lagerda do'stlarimizni yo'qotgan ikki yetim bir-birimizga bigrakda yaqin aydik. Poyezd borgan sayin tug'an el yiroqlasha. Har kimning yuragi siqray. Mumkin bo'lsa, yurak ko'krakdan chiqib, yerga sikirib tushib qolar edi. Tug'an yer. Anda bizning aziz onamiz, suygan yorimiz. Anda bizning bola chog'imiz, o'zg'animiz ham kelajagimiz. Orasida qolay ish. Nishib yonmasin yurak. 2 kun borgandan so'ng Vilnius shaharına kelib yetdik. Bizni vagonlardan tushirib safqa tizdilar. Sonab chiqdilar. Anlari mashinalarga tuyab shaharga olib ketdilar. Mashinalar tosh qiymali zo'r yurtga kirdilar. Binoga qarov bilan biz buning nindi yurt ekanini bilib oldik. Bu 3-4 qatlı vaq tarazali tosh turma edi. Ni uchundir bu turma Vilnius yilg'asi yarına solingan. Suv turmaning bir yoq stenasına qo'g'ilib olgan. Ertakish bo'lmalar tuman bilan to'la. So'ngidan stenalardan tomchi toma boshlaydi. Ul tomchilar akringina og'ib tushalarda idan loshma suv bo'la. Endi kunlar shoqi jilinib tursa da biz turmada bu jepshik bo'lmalarda qoltiraydik. Tik kun o'rtasindagina turma ishi biroz jilinib ketdi. Akish qirim bo'lmalarni tog'in qo'yi tuman basa. Hatto bir-birimizni ko'rib da bo'lmay turgan edi. Bizning bo'lmalarga nemislar bori tik irta bilangina kirib chiqalar. Soniylarda kun bo'yina ko'rinmaylar. Bizni nishlatirga o'ylaylar fashistlar. Shu so'rov burchi ko'ngilni. Lekin bir kimda durusini ayta olmaydi. Bu bilgisizlik ishni pishira. Ko'ngil javob izli. Ul vaqtda bizning dunyo bilan baylanish bo'lmaganlikdan bizga bek ko'p xallar ishitilmay qolaydi. Hozir men ul kunlarni esimga tushiram. Ham o'zimga belgili bo'lgan faktlarni o'ylab qarasam, ul vaqtdagi xallar oshiqlana. Ish mana narsada. Nemislar Rossiyani yashin tezligi bilangina bosib olirga o'ylaganlar edi. Soldatlarning aytuvine qaraganda Hitler 2 oy ichida Moskvaga shay isharga kelirga tegish bo'lgan emish. Anday xiyoliyotlar ko'pdan o'zdi endi. Hitler armiyasini ul vaqtda Moskva yonidan kiri qoqib jibergan bo'lganlar. Nemislar chigina shunga ko'ra ular asirlarni front sizig'idan yirag'roq olib ketirga oshiqqanlar ekan. Bu bir. Ikkinchidan, so'g'ish Germaniyadan hamon millionlab soldat so'ray. Germaniyaning o'z tilida ishchi qullar soat sayin kimiy bora. Demak, asirlarni ishga foydalanirga kerak bo'lgan. Uchinchi fakt shulay ahamiyatli. Hitler o'zining xo'jalarına, kapital magnatlarına bu so'g'ishdan Rossiya hisobina millionlagan tobish shandırgan. Shuning birinchi avans etib, ul rus asirlarin boylarga qulluqqa beriga oshiqqan. Buning bilan Hitler Germaniya xalqina biz jingamiz, mana qarag'iz, bizda ko'p asir bor deb maqtanirga tilagan. Biz o'zimizning yozmishga qarab front xallarini sezina boshladik.
Немис безне үз тылына таба күчерә икән, димәк, бу юкка түгел. Немис армиясының үкчәсенә басып куып киләләр дигән сүз. Без әле Борисов шәһәрендәге лагерда торганда рус самолетларын бик сирәк ишетә идек. Ә хәзер фронт яныннан шактый ерак китүебезгә карамастан, Вильнюс өстендә һәр төнне рус бомбалары шартлый башлады. Димәк, фронт бирегә таба килә. Немис армиясе артка тәгәри. Без шулай төрмәдән торып, һәрбер тавышны, һәрбер хәрәкәтне аңларга өйрәндек. Колай кисәге. Вильнюс төрмәсендә без нәкъ бер ай тордык. Биредә безне яңадан исәпкә алдылар. Яңа карточкалар тутырдылар. Һәм һәрбер әсиргә колайга баскан номер тактылар. Владимир бу соры колай кисәген әйләндереп карады. Аннары бармаклары белән кысып бөгәргә маташты. Колай көчсез бармакларга гына бирешмәде. Ул шактый нык һәм сизелерлек авыр иде. Бездә мондый биркаларны хайваннарга тагалар иде, диде бер әсир. Һәм колай кисәген әле бер кулына, әле икенче кулына күчереп, һавада уйнатты. Әйтерсең, колай кисәге аның кулларын пешерә. Һәм әсир аны шулай суытырга теләйде. Владимир кашларын җыерды. Хәзер инде анабыз яратып кушкан исемнәребез бетте. Безне менә шул колай номеры белән генә йөртерләр, диде. Миңа да авыр иде. Мин бәлки бу колай кисәге турында тагын да кискенрәк итеп әйтә алган булыр идем. Ләкин яшь кешенең булай да бик иртә яраланган йөрәген тагын борчырга теләмәдем. Нишлисең инде, Володя, дидем. Язмыш шундый. Без туган илләргә кайта алмасак, бәлки, менә шул колай кисәге безнең хакта сөйләр. Туганнарыбыз шул колай кисәген карап, безнең язмышыбызны акларлар. Алар безне бер вакытта да хыянатчы димәсләр. Бу колай кисәге безнең паклыгыбызга шаһит булып торыр. Володяга бу сүзләр ошады. Ул күзләрен зур ачып, минем йөземә карады. Күрәсең, мин аның каршында ниндидер бер сер ачкан кебек күренгәнмендер. Мин моны сиздем. Тормышта менә нинди буяулар да бар, эрнекәш, дидем мин аңа. Бу төсләрне күрә белергә кирәк. Мин яшь кешене үземчә бераз дөнья хәлләре белән таныштырырга уйладым. Син зәңгәр күктә әллә ничә төрле төс таныйсың. Ә тормышта хәрәкәт дигән бер нәрсә бар. Аның төсе юк. Хәрәкәтнең сәбәбе бар. Хәрәкәт ансыз тумый. Сиңа да, миңа да шул сәбәпне аңлый белергә кирәк. Сүзләрем бик галим кешенекенә охшап китә бугай. Мин шунда туктап калдым һәм минем бабай шулай әйтә торган иде, дидем. Володя елмаеп куйды. Әйдәгез, без дуслар булабыз, диде ул миңа. Без булай да дуслар ич, дидем мин. Юк, алай гына түгел. Куллар алышып. Мин ирексездән көлеп җибәрдем. Минем алдымда әйтерсең, әле таякка атланып, чабып йөрүче бер малай басып тора иде. Володя, син бит инде дәү кеше, аңлыйсыңдыр ич. Язмыш безнең кулларны күптән бер-берсенә кушты. Володя нәкъ балаларча йылган сыман керфекләрен түбән төшерде. Мин аны кызгандым. Ярый, дидем. Мә, Володяга кулымны суздым. Володя миңа кулын бирде дә, күкрәгемә үк килеп сыенды. Мин аны шунда туган энем кебек хис иттем. Шундый нечкә күңелле, шундый сизгер җанлы кешене язмыш нигә бире алып килдең, дип уйладым мин.
Bir neçə gündən соң bizni яңадан эшелонга утырттылар. Юлга икешәр кипкән балык һәм 200 грамм икмәк бирделәр. Бу безнең туган илдә соңгы станциябыз иде. Поезд безне Германиягә алып китте. Ят ил. Биш көннән соң поезд каядыр килеп туктады. Юк, ул туктамады. Поезд дөньяның бер шитенә килеп терелде кебек. Әйтерсең без шушы 5 көн, 5 төн эчендә әллә кая, бик еракка киткән идек. Монда кояш та башка төследер. Җир дә башка, хәтта агачлар да безнең яктагы кебек түгелдер дип уйлаган идек без. Менә вагон ишекләре ачылып китте. Кинәт саф һава күңелләрне кытыклап җибәрде. Кояш нурлары күзләрне чагылдырды. Инде апрель чәчәк аткан. Тирә-якта каштан агачлары аппак ефәк кием кигән кызлар кебек күперенеп күренәләр. Җир өсте ям-яшел, еракта таулар, таулар гына. Германия нинди матур икән. Биредә кеше йомшак күңелле, җыр яратучан һәм хөр йөрәкле булып гомер итәдер дип әйтәсе килә иде. Биредә шул чәчәк аткан гүзәл табигать эчендә фашистлар да яши дип ышанасы килми иде. Ләкин безне вагоннардан төшкәндә каршылаучылар нәкъ шулар булдылар. Алар төркем җыелышып вагон каршына басканнар иде. Кулларында автоматлар. Яннарында бузау кадәрле овчар китләре канлы күзләре белән безгә карап торалар. Тагында читтәрәк гражданский киемдә ирләр һәм шибәр хатын-кызлар күренә. Алар чын рус кешесен күрергә килгәннәр күрәсең. Һәм менә хәзер шатлыкларын эшләренә җыя алмыйча көлешәләр. Безнең кайберләребезгә бармаклары белән төртеп күрсәтәләр. Мин тагын шуны белдем. Безне вагоннардан санап чыгаручылар әлегә кадәр күреп килгән немецларга охшамыйлар иде. Булары аппак йөзлеләр. Барысының да үс башы пөхтә, аякларында ялтыравыклы итекләр, өсләреннән хушбуй исе аңкып тора. Алар немец капиталистларының балалары. Аларны үз әтиләре янында калдырганнар. Сугышта үлүе мөмкин иш. Ә биредә шык, рәхәт, дары исе дә юк, пуляларда сызгырмый. Коралсыз әсир белән сугышу авырмыни? Миңа ни өчендер сугышта йөргән гади немец солдаты буларга караганда яхшырак дигән уй килде. Без әле лагерда немец солдатларының кайбер сүзләрен ишарә белән булса да аңлый идек. Ә булар әллә ничек сөйләшәләр. Колак төбендә чебен көтүе чыжылдап оча диярсең. Безне өчәр итеп сафка тезделәр. Колоннаның алдына машина чыкты. Як-якка немец солдатлары басты. Колоннаның артыннан озын чылбырларга бәйләнгән этләр җитәкләп, тагын бер төркем сакчылар иярде. Колонна кузгалды. Без алмагачлар тезелгән юл буйлап киттек. Менә ям-яшел бакча эчендә утырган бик матур авыл аша узабыз. Немецлар уясыннан башын сузган попугайлар кебек тәрәзәләрдән тыгылып, безгә тыннарын да алмыйча карап торалар. Авыл уртасына җитәрәк, каяндыр бер төркем немец малайлары йөгереп чыкты. Алар нәрсәдер кычкырып безгә таш атарга керештеләр. «Ох, немчура!» диде Владимир, һәм ачуыннан төкереп куйды. Бер заман безнең өстебезгә яңгыр ява башлаган кебек булды. Без югарыга күтәрелеп карадык. Биек йортның тәрәзәләреннән безнең башларыбызга юынтык сулар түгәләр иде. Үзләре биектә яшәсәләр дә, җаннары түбән икән диде кемдер. Әйе, аларның җаннары түбән иде. Алар безне мыскыл итеп, үзләренең шул түбән җаннарын тынычландырырга телиләр.
Ләкин без шушы хәлебездә дә үзебезне өстенрәк хис итә идек. Дошман котырына икән, димәк аның хәле мөшкел. Дөресен генә әйткәндә, без Германия җиренә үзебез белән немец армиясының җиңелү хәбәрен алып килдек. Моны аңлаучылар булды микән ул чакта? Бәлки булмагандыр. Әмма әсирләрне үз илләреннән шулай ерак калып килеп яшәргә телиләр икән, нидер тынычлык бирми дошманга. Авылны чыгу белән безнең алдан тагын озын юл ачылды. Бу юл йылан кебек. Тау битеннән борла-сырла югарыга таба үрмәли. Бираздан безнең колонна шул юл буйлап таулар арасына кереп китте. Безгә бу илдә бар нәрсә ят. Хәтта кошларның сайравы да ничектер күңелгә ят булып ишетелә. Бәлки ул вакытта миңа кайгыдан шулай тоелгандыр. Инде төш авышып бара. Немецлар безне ашыктыралар. Күрәсең, барасы юл ерак әле. Артта этләр өргән тавышлар ишетелеп китә. Арып артта калучыларга сакчылар овчаркаларын үстерәләр. Владимир арды. Адымнары акырыная башлады. Мин аны култыгыннан алмакчы идем дә ул, кирәкми, үзем барам дип кулымны этеп җибәрде. Син нәрсә? Әллә мин әлсерәде дип беләсеңме? Синнән калышмам, курыкма диде. Без һаман барабыз. Тирә-якта ташлы таулар. Аларның сыртларында биек наратлар үсеп утыра. Юл югары күтәрелгән саен һава салкыная бара. Агачлар сирәгәя. Менә алда баручылар ни өчендер баш киемнәрен сала баштадылар. Нәрсә булды дип уйладым мин. Һәм шул турыга җиткәч, үзем дә пилоткамны салдым. Без барган юлның уң ягында бик зур шуен тәре, кара кием кигән титан кебек. Ташлар һәм наратлар арасында бер ялгызы басып тора иде. Тәренең уртасына биредә 1914-1918 елларда үлгән рус әсирләре күмелгән дип язылган. Тәнем калтырап китте. Колонна тып-тын булып калды. Адымнар әкренәйде. Башлар ирексездән түбән иелде. Менә хәзер генә үзебезнең кая барганлыгыбызны белдек. Безне немецлар каберлеккә куып баралар. Бу чуен тәре шул каберлекнең капкасы алдында безне каршылап тора иде. Дуслар, сәламе. Юл сулга борылды. Колонна тау сырты буйлап әйләнеп үтте. Бираздан соң без тау башына менеп җиттек. Алдыбызда киң кыр ачылды. Без анда рәт-рәт итеп салынган карсак кына озын баракларны күрдек. Алар тизеп куйган тимер тартмаларга охшыйлар. Бу лагерь иде. Бу урын тау башында булса да чокыр кебек убылып тора. Ул әнә шул тимер тартмалар белән тулган базны хәтерләтә. Базның тирәсендә кәкере-бөкере наратлар үсә. Тагын даррак ялангач тау сыртлары гына күренә. Күктә кургаш төсле авыр болытлар йөзә. Алар безнең башларыбызга тия язып, бик түбәннән генә агылалар. Безнең күңелләр буйык, йөрәкләр авырсынып тибә. Кая гына карасаң да бар нәрсәдә ят. Без килеп җиткәндә лагерь капкасы ачык иде. Капканың өстендә авыр канатларын җәеп, шуеннан куйган кара башлы козгын тора. Ул тырнакларын тырпайткан, авызын ачкан, күзләрен акайтып безгә карый. Козгын түгәрәк шар өстенә кунган. Шул түгәрәк шар уртасына фашист свастикасы ясалган. Свастика 4 башлы йыланга охшый иде. Бала чагымда минем бик куркынычлы әкиятләр ишеткәнем булды. Хәзер менә лагерьга аяк атлаганда шул әкиятләрне тыңлаган чактагы кебек шомлы булып китте. Бу козгынлы капкадан узганда мин үземне аждаһалар йортына кергәндәй хис иттем. Күңелгә бер генә уй килде. Биредән кире кайту юк. Без шунда, шушы убырлар йортында бетербез инде дип кенә әйтергә мөмкин иде.
Лагер 3 рәт тимер чыбыклы койма белән уралган. Койма араларында түгәрәк итеп шәнечкеле тимер чыбык чорналган. Баганалар таш. 100 метр сайын кеше башы сөяге белән 2 кул сөяге рәсем ясалган токталар эленгән. Бу койма чыбыкларына электр тогы үткәрелгән дигән белдерү иде. Немец солдатларын без беркадәр белә идек инде. Алар арасында бик усаллары да һәм әле кешелеген югалтмаганнары да очраганы бар. Ләкин бу лагердагы сакчыларны күргәч, без ирексездән башларыбызны селкеп куйдык. Мондагы немецлар сойлап алынган кебек. Барысы да буйга зур, таза, муеннары катлы юан иде. Аларның чалбарлары тәннәренә сырышып тора. Дөресен генә әйткәндә, алар йөк атларына охшыйлар иде. Алар бар да кара мундир кигәннәр. Фуражкалары киң түбәле, казорёклары очланып алга чыккан. Маңгайларында үлек башы төшерелгән значок. Җиңнәренә көмеш ука белән СС дигән хәрефләр чигелгән. Алар пистолетларын итек балтырына тыгып йөриләр. Кулларында я таяк, я камчы. Шул немецларга карап кына да биредә әсирләренә нинди язмыш көткәнен ачык аңларга була. Володя миннән бер генә адымда калышмый. Аның күзләре зур булып ачылган. Хәзер инде мин аның йөзендә ирләргә генә хас сызыклар күрә башладым. Бу авыр кичерешләр яшь кешенең матур йөзенә мәңге җуелмас эзләрен язалар. Хәтта аның куе кара бөдрә чәчләре арасыннан көмеш бөртекләр дә ялтырап китә. Әле тормышның ямен күргә дә өлгермәгән яшь кеше күзгә күренеп картая иде. Володя бер сүздән дәшми. Ә мин нәрсә әйтим? Киләчәк төн кебек кара. Ичмасам, шул кара төндә бер генә ут чаткысы да ялтырамый. Арабыздан берәү: «Германия!» дип әйтеп куйды. Бу сүзгә кайгы да, сагыш та, нәфрәт тә, барысы да бергә җыелган иде. Бу сүзне әйтүче кеше инде артык түзә алмыйча йөрәктә янган утын тышка чыгарды. Безне баракларга кертеп тутырдылар. Бараклар бик озын, берничә блокка бүленгәннәр. Һәр блокка 100 кеше урнашты. Блокларга 3 катлы тимер койкалар куелган. Койкалар шәрә, хәтта кайберләрендә такталар да юк. Тимер стеналардан салкын бәреп тора. Идән таш, тәрәзәләр кечкенә. Алар да төрмәдәге шикелле рәшәткәле иде. Кемдер бу хәлне күреп, читлек эчендә читлек дип куйды. Әйе, без нәкъ читлеккә ябылган кебек бөтен дөньядан, тормыштан аерылган идек. Баракта бер генә минутта торасы килми. Салкын сөякләргә үтә. Без Володя белән чыктык. Әсирләр барак буйларына чүгәләп утырганнар. Биредә җылырак иде. Таулар өстеннән язгы җил есеп куя. Җил каштан чәчәкләре исен алып килә. Хәзер бар җирдә дә язгы табигать чәчәк ата. Җирне чәчәкләргә бизи. Ә җирдә канлы сугыш бара. Меңләгән кешеләр сугыш тәгәрмәче астында изелеп сытылалар. Меңләгән әсирләр менә биредә. Чәчәкләр атканда үзләренең соңгы сәгатьләрен көтәләр. Ни эшлисең син, кешелек? Ни эшлисең дип бөтен дөньяга иң ачы аваз белән кычкырасы килә. Тукта, тукта, син сугыш диясе килә. Ләкин бу таулар арасында безнең тавышны кем ишетер? Юк, ишетелмәс. Тик ташлар гына яңгырар да аваз кире кайтыр. Без лагерь буйлап киттек. Лагерь зур иде. Әле монда ул бараклар яңадан-яңа тоткыннар көтеп торалар. Руслардан без беренче килүчеләр булдык. Лагерь тимер чыбыклы койма белән берничә бүлеккә бүленгән. Бер бүлектә поляк әсирләре, икенчесендә французлар ябылган. Безнең янәшә бүлектә француз әсирләре. Без койма янына килеп туктадык. Без бу якта, французлар теге якта. Бер-беребезнең күзләренә карашып торабыз. Французлар нәрсәдер әйтәләр. Без аңламыйбыз. Алар да русча төшенмиләр. Ләкин бер-беребезнең йөрәкләрен аңлыйбыз. Алар Москва диләр. Без Париж дибез. Шул ике сүз, ике башкала исеме безгә күп нәрсәне аңлата. Бер яшь кенә кара тутлы француз әсир алгарак чыкты. Ул койма янына ук килде дә, уң кулын йодрыклап өскә күтәрде. Рот фронт дигән сүз иде бу. Без
Германия коммунистларының бу исәнләшү салютын әле туган илдә үк белә идек. Кинәт бу яктан бер юлы йөзләгән кеше шул салютны кабатлады һәм «Ротфронт» дигән сүз яңгырап китте. Французлар ягында да бу сүз берничә мәртәбә ишетелде. Француз уллары белән беренче мәртәбә танышуыбыз иде бу. Кара болыт артыннан кинәт күренгән кояш кебек шатлык булды бу безгә. Без ят илдә үзебезнең дусларыбызны таптык. Алардан туганнарча иң беренче сәламны алдык. Чит илдә беренче көн шул солдат сәламе белән башланды. Бу озак күрешмәгән дусларның кавышуы кебек булды. Стенага язылган тарих. Әле караңгы иде. Безне уяттылар. Хәер, без инде үзебездә күптән уяу ята идек. Баракка немецлар килеп керде. Кулларында кесәфонарлар яна. Алар ашыга-ашыга койкаларны карап чыктылар. Әле турга өлгермәгән кешеләрне таяк белән төрткәләп торгыздылар. Барыбызны да сафка тезделәр. Санап чыктылар. Аннары һәр блоктан икешәр кешене ятып, үзләре белән алып киттеләр. Бираздан соң ул кешеләр калай баклар һәм кайнар су алып кайттылар. Савытларыгызны китерегез, чәй бирәбез дип су китерүчеләрне берсе кычкырып хәбәр итте. Бөтен барак гөр килә башлады. Кружкалар, котелоклар шалтырады. Һәркем тизрәк чәй алырга ашыкты. Ничә атналар буена инде кайнар аш түгел, бер генә тамчы кайнар суда эчкәнебез юк иде. Володя белән чиратка бастык. Яртышар литр су алдык. Аңардан ниндидер үлән исе килә. Сизелер-сизелмәс кенә сахарин тәме дә бар кебек. Володя чәйне эчеп карады да, әллә баллы, әллә тузлы һич аңлап булмый диде. Эх, бездәге чәйне бер генә йотым эчәсе иде. Син шул яшеңнән чәй тәмен беләсеңмени? Белмәскә, шикәр салып җибәрсәң, ай тәмле була ул. Әлбәттә, Володяны чәйдән бигрәк шикәр кызыктыра иде. Шикәре булса, чәй тәмле була дип уйлый күрәсең ул. Мин эчтән генә балакай дип көлеп куйдым. Чәй тәмсез булса да, без аны бер юлы эчеп бетердек. Шулай, дуслар, эчәкләрне юдык дип карт кына солдат сүзгә кереште. Безнең доктор әйтә торган иде. Аш алдыннан чәй эчәргә кирәк ди торган иде. Аппетит ачыла диде. Бәлки фрислар безне кунак итәргә уйлыйлардыр. Как-никак, ерак илдән килдек ич. Кунак итәрләр, ләкин нәрсә белән? Сүз әлбәттә озакка сузыласы иде. Шул вакыт баракта тагы немецлар күренде. Алар арасында бу юлы барысыннан да озынрак, кулга кебек нечкә бер офицер да бар иде. Аның башы шитән казыгына элеп куйган шүлмәк кебек. Йөзе сипкелле, кашлары сары, күзләре кечкенә һәм ни өчендер аның күзләре миңа яшькелт булып күренделәр. Алар ак керфекләр арасыннан пыяла төймәләр кебек ялтырыйлар. Бу кеше лагерның коменданты икән. Ул солдатларга нәрсә турындадыр кычкырып сөйләде. Солдатлар шәм кебек басып, үзләренең башлыкларын тыңлап тордылар. Һәм бар да үкчәләрен үкчәгә сугып аңа честь бирделәр. Яволь, яволь диштеләр. Барыбызны да ишек алдына чыгарып тезделәр. Комендант строй буйлап узды. Ул үзенең яшькелт күзләре белән һәркемнең йөзенә карап үтә. Кайберәүләр алдында озак тукталып тора. Аңа текәлеп карый һәм һичбер сәбәпсез әсирнең битенә перчатка белән суга да «Дисциплина, дисциплина» дип кычкыра. Соңыннан үзе ыржаеп көлә. Аннары ул үзе янына тәрҗемәчене чакырып алды. Аңа нәрсәдер әйтте. Тәрҗемәче шактый карт немец иде. Бәлки ул кайчандыр рус телен яхшы белгәндер. Ә хәзер сүз сайын туктала һәм бик озак сүзсез иреннәрен селкетеп тора.
Біз күш хал белән генә шуны аңладык. Лагерда иртәнге 5-тә йокыдан торырга, кич сәгать 8-дән соң тышка чыгып йөрмәскә. Немец солдатына каршы әйтү тыела. Солдат нәрсә кушса, үтәргә. Тыңламаучыларга беренче мәртәбә 10 камчы бирелә. Икенче юлы 10 ел төрмәгә хөкем ителә. Төнлә ут күренгән баракларга сакчылар пулеметтан искәртмичә атачаклар. Аңлашылганча, бу лагерның көн режимы иде. Тәрҗемәче бары иртәнге һәм кичке сәгатьләр турында гына сөйләде. Ә көне буе ни эшләргә тиеш идек соң без? Монсын соңыннан гына белдек. Бу турыда мин сөйләрмен әле. Тәрҗемәче сүзен бетерде. Ул кесәсеннән кызгылт яулыгын чыгарып борнын сөртте. Күрәсең, русча сөйләшүе авыр иде аңа. Комендант тагын ниндидер команда бирде. Солдатлар әсирләрне берәм-берәм тинти башладылар. Кесәләребездә булган барлык вак-төяк әйберләрне, карандаш, кәгазь кисәкләрен, хәтта төймәләрен дә җыеп алдылар. Кайбер әсирләрнең пилоткаларында йолдызлар калган иде әле. Немецлар иң элек шул йолдызларны бик пөхтәләп кесәләренә сала башладылар. Бәлки алар соңыннан: "Менә без ничек сугыштык. Менә карагыз. Без русларның башларыннан йолдызларын йолкып алдык" дип мактанырга уйлыйлардыр. Тик алар бер нәрсәне оныталар иде. Шебейләрне көзен саныйлар иш. Тентү бетте. Безне яңадан баракларга куып керттеләр. Бу юлы инде тәрҗемәче кирәк булмады. Безнең баш өстебездә камчылар һәм таяклар чыжлады. Ә комендант бик ире кыяфәт белән безгә карап тора. Күрәсең, ул шуңардан ләззәт таба иде. Бу һичбер сәбәпсез кыйнаулар немецларга нигә кирәк булды соң? Без белә идек. Фашистларның Мәскәү янында тешләре кыелды. Алар шуның өчен бездән алалар. Безнең тәннәребез камчы изеннән авыртса да, ватаныбызның батырлыгы өчен җаннарыбыз шатлана. Шул уй безгә газапларга түзәргә көч бирә иде. Тышта шыбырдап яңгыр ява башлады. Эре-эре тамчылар баракның калай түбәсенә килеп бәреләләр. Тәрәзәдән карасаң, соры таулар күңелгә авыр моң салалар. Дөресен әйткәндә, без Германиянең кайсы җирендә икәнлегебезне дә белми идек. Безнең өчен җир кайдадыр түбәндә, ә без бер билгесез планетада яшибез кебек иде. Володя белән югары катка урнаштык. Шулай бер вакыт Володя стенага карап ятканда, анда нәрсәдер күреп сикереп торды. Ул стенага якын ук килеп, бик җентекләп карый башлады. "Карал, Николай", диде ул, стенага бармагы белән төртеп. Акшар буявы астыннан беленер-беленмәс кенә булып хәрефләр күренә. Володя саклап кына стена буявын сөртеп алды. Безнең күз алдыбызда русча язылган сүзләр килеп чыкты. Хәрефләрнең кайберләре инде җуелып бара. Володяларны тырнагы белән төзәтте. Һәм без биредә яшәде һәм газап чикте Кириллов Иван, Тамбовтан. 1914-1918 ел дип язылган сүзләрне укыдык. Гаҗәеп нәрсә иде бу. Володя түзмәде. "Кем Тамбовтан? Бире кил", дип кычкырып җибәрде. Тамбов кешесе тиз табылды. Ул безнең янга килеп тә җитте. Володяны югары катка чакырды. "Әнә укып кара, туганкай. Бу синең бабаң түгелме?" диде. Тамбов кешесе язуны укып чыкты. "Бабам түгел-түгелендә. Якташ", диде теге әсир. Һәм башыннан пилоткасын сыпырып төшерде. Әйтерсең, ул якташының үле гәүдәсе янына килеп баскан иде. Белмим. Кириллов Иван туган иленә кайта алганмы? Әллә ул кичә без күргән чуен тәре астында ятамы? Ләкин аның исеме менә шушы тау башындагы баракның стенасында ничә еллар инде сакланган. Стенадагы язу бу лагерның авыр тарихы иде. Димәк, безнең бабайлар яшәгән йорт икән бу, дип, Володя шинель якаларын күтәреп, койкага сузылып ятты. Ул шинель эчендә кечкенә генә бала кебек иде. Бу балага әле ананың йомшак куллары кирәк. Әле аны иркәләргә, назларга кирәк. Әле ул менә биредә, коры такта өстендә ята. Килсен иде ана, күрсен иде баласын. Дошманнарга йөрәк нәфрәтен әйтер өчен. Әле кеше телендә булмаган утлы сүзне бәлки ул гына, бары тик ул гына таба алыр иде.